Красивый и опрятный внешний вид является визитной карточкой любого мужчины. Деловые встречи и командировки требуют еще больших усилий для поддержания своего собственного стиля. Но ежедневный уход за своей внешностью нередко бывает мучительным и небезопасным, ведь можно порезаться бритвой или уколоться ножницами. Нам, женщинам, безусловно, нравится, когда рядом с нами аккуратный и ухоженный мужчина. Для своих мужчин мы нашли универсальное решение на каждый день – триммер Micro-Touch. Прибор удобен для удаления волос на тех участках тела, где нельзя использовать бритву и ножницы. С помощью триммера Micro-Touch вы аккуратно удалите волосы, сбривая их максимально близко к коже. А благодаря встроенной подсветке вы не пропустите ни единого волоска. Триммер имеет обтекаемую форму и не выскальзывает из рук. Им можно сбривать волосы, растущие на тыльной стороне шеи. Он дарит такое чистое бритье, что и бритва. С помощью насадок вы контролируете, сколько волос удалять. Удалите совсем немного или же удалите все волоски. Меняйте внешность по своему желанию, легко корректируя форму бороды, усов или бакенбардов. Обратите внимание, новый Micro-Touch Switchblade в ярком оранжевом цвете. Еще больше насадок. Меняйте их одним движением руки. Подстричь, подровнять, удалить нежелательные волосы. Без проблем, без раздражения даже на чувствительной коже. Компактный и мобильный триммер работает от батареек. Вы всегда можете взять его с собой. Безупречный внешний вид в любое время вместе с Micro-Touch Switchblade. Выберите свой Micro-Touch. Micro-Touch Max. Компактный, простой и удобный в использовании. Удаляет волоски в труднодоступных местах. Подходит для обрезки и подравнивания усов, бровей и бороды. В комплекте микронасадка 4 и 2 мм, микронасадка 6 мм, щетка для очистки, дорожный набор Grooming Kit. Micro-Touch Switchblade удаляет растительность на теле, подходит для подравнивания усов, бороды, бакенбардов, безболезненно удаляет волосы в носу и ушах, подравнивает прическу, подходит для взрослой и детской стрижки. В комплекте 3 микронасадки 6, 4 и 2 мм, насадка-расческа для стрижки и подравнивания волос, насадка-триммер среднего размера, щетка для очистки. Не упустите свой шанс сделать выгодную покупку уже сегодня. Звоните и заказывайте, и мы доставим ваш заказ в любую точку России. Все звонки по России бесплатные даже с мобильного телефона. Совершайте выгодные покупки Стоп-Шоп. Достар турында. Айрат Сафин, диджей Радик, диджей Нияз, тәкъдим итәләр. Әйтә дустым!
меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит-парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Китүләр бик авыр, җаннарны өшетә, сулкылдый күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ник кабат кайтасың, жанга ут саласың, йөрәгем ачкычы бүтәндә. Ир булып кала бел, мәхәббәт була бел, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Хисләремә бүтән ябышма. Жаным, шундай матур жерлер кара әле. Без кай тирәдәсең ул? Матур шул сөйклем, без тайгада. Монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Тукта әле. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне тиңнем кайнар кояшка. Жалатырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгъ мине.
Татарча солянка караоке концерт тәкъдим итә. Жырла, жырла дип әйтәсе сезгә инде җыр кирәк. Жырлаокига барырга кирәк. Руслан Кираметдинов, Эльмира Нагыймова, Рөстәм Закиров, Алсу Абылханова, Илназ Минвалиев, Зөфәр Хайретдинов, Мөнир Рахмаев һәм Дүнә Тимиргалиева, Дина Рафаил Латыповлар һәм башкалар. 22 апрель филармония. Жырлаоки концертына рәхим итегез. 297 43 77. 6+. Зур шәһәрнең зур залында елның иң зур концерты. Татар эстрадасының тонылган җырчылары кызыл келәмнән узачак. Ринат Рахматуллин, Иркә, Илназ Бах, Артур Марат һәм Дүнә Тимиргалиева, Халида Бигичева, Гүзәл Уразова, Фирдус Тимаев һәм башкалар. 28 апрель. Уникс. Зур концерт. 297 43 77. Сез әзерме? Без җылы язны таратабыз. Старт, игътибар, март. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Келтәле тормыш юлында, сиңа булган барлык хисләрендә, рәхмәтендә шушы җырымда. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар.
farklılığı var. Almalarının yirte ülgürgeni, son ülgüre turgan türü var. Her bir alma ağaçının öz alması, her yüreknin yaşırın sırrı var. Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzülersiz. Yaşlı suygen yarını taşlamağız, ondan ömür boyu üzülersiz. Şişmelerge düşüp su içsegiz, dişni kavuşturup salkının, kulağızını yatka suzmağız siz, bakır bulayatның altını. Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzülersiz. Yaşlı suygen yarını taşlamağız, ondan ömür boyu üzülersiz. Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzülersiz. Yaşlı suygen yarını taşlamağız, ondan ömür boyu üzülersiz. Yazlar bilen küzler arasında alma pişe turgan jeyler var. Ustanmağız küzler jiter yiyet, kışlardan sın tağın maylar var. Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzlersiz. Yaşlı suygen yarını taşlamağız, ondan ömür boyu üzülersiz. Yaşlı suygen yarını taşlamağız, ondan ömür boyu üzülersiz. Ondan ömür boyu üzülersiz. Сөйләгез, гаилә тормышыгыз ничек? Мөнәсәбәтләрегез нинди? Гаилә дә яхшы, мөнәсәбәтләр дә яхшы. Әйе, әлбәттә. Гаиләдә кайсыгыз лидер? Минемчә, икебез дә. Нәрсә көләсең? Тинтәк. Мин? Тинтәк? Син, тинтәк. Туктагыз әле, тукта, тынычланыгыз. Хәзер сезгә сорау. Сез аны яратасызмы? Әйе, яратам инде. Сез аны хөрмәт итәсезме соң? Син нәрсә, мине хөрмәт итмисеңме? Кит, утырма монда. Туктагыз әле. Әйдә, барысын да яңадан башлыйк әле.
Öpkelep yürügelle yüreğimni yandırıp Öpkelemin öpkele Deşmişe de yürügelle Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele Öpkelemin öpkele Deşmişe de yürügelle Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele Yaratmayım ki temdigen bu Yalğızımni qaldırıp Bitlerimden bir übüp al Bitlerimden bir übüp al Soňgysy diýeni bulup Öpkelemin öpkele Deşmişe de yürügele Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele Öpkelemin öpkele Deşmişe de yürügele Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele Kuresimde kilimi dip eýt Yılasam da yalandır Telefonun yürü alma Telefonun yürü alma Sağındır sen sağındır Öpkelemin öpkele Deşmişe de yürügele Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele Öpkelemin öpkele Deşmişe de yürügele Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele Sağındırıp yalandırıp Üzegimni özgele Üzegimni özgele TMTV kanalında muzikal бүләк. Якын кешең бәйрәмендә үзен күреп шаккатсын. Аны нинди җыр белән тәүлекнең кайсы вакытында котларга икәнен син үзең хәл итәсең. Уникаль бүләк, музыкаль бүләк. Сезнең бәйрәмне тагын да ямьләндерер. Белешмәләр өчен телефон 527 90 26. Yasıdan kara küzüge Avuldaş hiç bitemil Şəhərgə qızığa yeşiller Şəhər bir kimni kötümil Biz qayda yok şunda rəxət Yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultan bulusin Şiddət altan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət Yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultan bulusin Şiddət altan bulğanışır Şəhərdə yaşab yatqanlar Avulları sağınar Yaşar üçün şəhər kirək Avul kirək canına
ысымыңа Жерде her кімнің өз юлы Her кімнің өз урыны Біз қайда yok Шунда рәхәт Язмыш илләре ашық У ширіңі де Сұлтаны болу сен Шейтталтан болған үшін Біз қайда yok Шунда рәхәт Язмыш илләре ашық У ширіңі де Сұлтаны болу сен Шейтталтан болған үшін Biz qayda yok şunda rahat yazmış illere aşık Bu şiirini de sultanı bulsun Şehit alttan bulgan ışık Biz qayda yok şunda rahat yazmış illere aşık Bu şiirini de sultanı bulsun Şehit alttan bulgan ışık Bu şiirini de sultanı bulsun Şehit alttan bulgan ışık Şehit alttan bulgan ışık Яңа эмоциялар ташкыны, грандиоз тамаша. ТМТV премияларын тапшыруу тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык жырчы. Эстраданың танылган жырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияларын тапшыруу тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстехсервис. Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Сәламнәр һәм кутлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 2дә һәм кичке 7дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10да. Hotline. Татарча солянка Яшел үзәндә. Артур Марат дуэты, Ризат Зинирә Рамазановлар, Иркә, Ландыш, Илмира Нагыймова, Руслан Керметдинов, Ришат Фазли Әхмәтов, Илнас Сафиуллин, Индива, Илгәрәй, Закир Шахбан, Әбри Хабриев һәм Фарид Галиев. 15 апрель. Яшел үзән. Татарча солянка. 6+. Yaşaması. 17 aprelde Kazandılar Meclisi'nde Rojda konser koyarı şunda. Min baram, sen barasın mı? Min baram. Яңа тият буламыгы деген программа ясаганнар бик көңелле. Тизрәк билет алырга кирәк. Мин кешедән ким что ли? Мин дә барам. 17 апрель Казан филармониясе. Әбри Хабриев һәм Рәвешләр концерты. Әкият буламыгын күрергә ашыгыгыз. Мин дә барам. Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Кесен Worlds төркеме һәм Иркә берләшәләр. Тере тавыш, җанлы музыка, уен кораллары. 6 апрель. Пирамида. 5-700-700. Сискәнепләр гидә, кирәкмисең дигән сүзеңнән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвен беләм үземдән. Теге йөрәкне ничек иредимсең, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең,
Mezgilge de tanığı bilmedi Barı seni göneziydi Anlar miken sime digenne Gerek misin desin Gerek misin Gerekmevim bilem özümde Tek yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi bilirge Gerek misin desin Gerek misin Gerekmevim bilem özümde Tek yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi bilirge Tek yürekine Nişe giredi misin Ümidimni şoyup bulamazsın Düzülmegen tügül düzülgen Yürek mina gerek midir de ol Duysa ger seni süyüden Gerek misin desin Gerek misin Gerekmevim bilem özümde Tek yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi bilirge Gerek misin desin Gerek misin Gerekmevim bilem özümde Tek yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi bilirge Tek yürekine Nişe giredi misin Kıştan soң yaz kelgan zaman, qayğıdan soң şatlıq kile. Işanıp yaşagiz. Dünya şulay yaratılgan, bizden gine kalmagan. Baylarda, xanlarda, məngi yaşayalmagan. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışmasa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışmasa. Bulğanına şükür etip yaşaysan şağınıda. Bulğan bəxtini yuğaltma, suyup kal yaşağında. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışmasa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, bir yaşayışmasa.
iş meşakkatı Jırlap biyip yaşaygalı Kurip kalık rahatı Bu dünya kulasa Eylene de bir bassa Dünya zarı menge bitmez Jırlap yaşayışım asa Bu dünya kulasa Eylene de bir bassa Dünya zarı menge bitmez Jırlap yaşayışım asa Dünya zarı menge bitmez Biyip jırlık işim asa
қыны үйге де қотып жеттік. Біз тағын шашырмыз. Үйіп тұрмыз. Yürek yorsum yana ezilse de ora yaratamın komanda. Yürek yorsum yana ezilse de ora yaratamın komanda. Yaratamın komanda. Yaratamın komanda. Ömürler yımgağı sütüler, günler artı günler ötüler. Yaşavım mağnası sırları, yüzümden nur bulup türküler. Şillerde ismi şu kirgen, koytmıyorlar yaşlıkның yılları. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. Şillerde ismi şu kirgen, koytmıyorlar yaşlıkның yılları. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. Duyarga jirana sulışın, Birirler ömürler tigazga. Mizgil kebekine vakitni, Tuktatasıydı birazga. Jillerde ismi şu kirgen, Koytmıyorlar yaşlıkның yılları. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. İşitü zor bəxit şavşuın, Deryaday bu yaktı dünyanın. Məhrum etme anı körüden, ayırma sağlıktan Xudayım. Jillerde ismi şu kirgen, koytmıyorlar yaşlıkның yılları. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. Jillerde ismi şu kirgen, koytmıyorlar yaşlıkның yılları. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. Jillerde ismi şu kirgen, koytmıyorlar yaşlıkның yılları. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. Big jitez yegire, Tegeri ömrüm yımgağı. Tegeri ömrüm yımgağı.
TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Театральная солянка! Ленар Сайфиев, оуыл председателя! Лесен Гимаева кімнен бала көті! Елназа Бақыландыш Неванжанованы сыйыр сауырға үйреті! Хамдуна Темирғалиева 7-ші топқыр кәләш! Бүтін оуыл бірләшіп Илдар Ахматовны үйлендірі! Келіннәр деп исемленген театраль солянка! 19 апрель Әлмәт, 21 Түвән Кама. 6+. Татарча солянка концертына рәхим итегез. Ландыш, Илдар Ахматов, Лейсан Гимаева, Индила, Ленар Сайфиев, Эльвира Хамматова, Гүлназ Сираева, Ришат Фазлиахметов һәм башкалар. 6 апрель, Казан, Юность мәдәният йорты. 6+. Мин Салават Миниханов. Һәм мин Гүзәлем. Сезне телепортациягә чакырабыз. Бу безнең өр-яңа шоу тамаша. Мондый концертны сезнең әле күргән юктыр. Килми калмагыз. Озакламый сезнең шәһәрдә. 0+. Ай һәм йылдыз
yıldızının sağışın sızlana yürek yaram Gökке kara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram sızlana yürek yaram sızlana yürek yaram Мен яз белән яңаша яши башлыйм. Анда барысы да яңа. Тим ТВ'да яңа сулыш. Nişek keyifler Ruslar.
Kütmegende kıyıv jigit Vakti küngel kapkasın Indi beruk ul kapkanı Başka birev yapmasın Üzüle bağırtayım Üzüle üzekkayım Üzülgen kıllar yolgamay Düze bir yürekkayım Üzüle bağırtayım Üzüle üzekkayım Üzülgen kıllar yolgamay Düze bir yürekkayım Düngel kapkan her şaşıp Nazlanmay kergine Yanğan yürekte yol bulsun Yükelerinin bergine Üzüle bağırtayım Üzüle uzaktayım Üzülgen kullar yolgamay Düze bir yürekkayım Üzüle bağırtayım Üzüle uzaktayım Üzülgen kullar yolgamay Düze bir yürekkayım Максим Морозов. Ай-яй. Марсель Хамзаденов Кузе. Yaşırma süygenini Bilem bütküygenini Birgene gün görmesen de Ut yotup yürgenini Üzüle bağırtayım Üzüle uzaktayım Üzülgen kıllar yolgamay Düze bir yürekkayım Üzüle bağırtayım Üzüle uzaktayım Üzülgen kıllar yolgamay Düze bir yürekkayım Üzülgen kıllar yolgamay Düze bir yürekkayım Düze bir yürekkayım Düze bir yürekkayım Haydasin tavuş bir yaşligim yoldaşı Birgelep ütilgen iň tawgi yolbaşı Haydasin tavuş bir fayda canımni üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım, yalğıştım ahırı Paydasin tavuş bir payda canımni Üzme ey yarım yoksunam Ezilim tabalmayım, ezilim tabalmayım Takdirler yürüteler Yırakka ilteler Ayıra ut sular Ayıra yalpınar Paydasin tavuş bir payda canımni Üzme ey yarım yoğalttım
ахыры. Dilgelab ütilgen yaşlıkının izleri, tuzanlar kaplagan, vakıtlar tattağan. Kaydasin dalış bir kayda canımı, üzme yarım yoğalttım, seni yoğalttım, yalığıştım ahırı. Kaydasin dalış bir kayda canımı, üzme yarım yoksunam, ezilim tavalmim, ezilim tavalmim, yoksunam, ezilim tavalmim, ezilim tavalmim. Kaydasin dalış bir kayda. Почему любимые джинсы стали неудобными? Какие недостатки мешают вам носить леггинсы? Как скрыть под одеждой дряблые ягодицы и некрасивые складки на талии? И где найти такую одежду? Представляем новый товар Slim Jeggings. Это и леггинсы, и джинсы одновременно. Неважно, какой размер вы носите или какая у вас фигура. Они моделируют форму вашего тела, и вы выглядите стройнее, привлекательнее, а лишние килограммы скрыты. Очень сложно иногда найти подходящую одежду. Без джинсов, я вообще не могу представить жизнь. Если я иду в магазин за джинсами, 60% того, что нам предлагается, просто совершенно выпадает у меня из внимания, потому что это джинсы с низкой посадкой. То ли дело джеггинсы. Мне всегда в них удобно, я себя чувствую в них уверенно. У них очень комфортная средняя посадка. Я знаю, что если я даже присела, нагнулась зачем-то, у меня никогда нигде ничего не будет видно, потому что джеггинсы не только принимают форму его тела, но они ее корректируют, подтягивают где нужно, в общем, делают ее идеальной. Представляем вам Slim Jeggings. Моделирующий эффект, удобно как в леггинсах, выглядят как джинсы. Выглядите более стройные и подтянутые. Моделируйте свое тело, приподнимайте и визуально укрепляйте ягодицы. Секрет заключается в идеальном регулируемом широком поясе, который охватывает талию и визуально скрывает жировые складки, благодаря революционно новому материалу, который скрывает неровности, визуально разглаживает кожу, скрывает жировые отложения на животе, талии, боках, бедрах и ногах. Тело выглядит более стройным и подтянутым. А самое главное заключается в том, что Slim Jeggings придают форму ягодицам и приподнимают их. Теперь у вас идеальное тело. Стоит только захотеть. Slim Jeggings делают вас привлекательными. Кроме того, они модные и удобные. Джеггинсы не ограничивают движение. На них нет молний, пуговиц или швов, причиняющих дискомфорт. А благодаря усовершенствованной ткани под джеггинсами не видны контуры нижнего белья. Звоните и заказывайте леггинсы Slim Jeggings. Только в рамках этого специального предложения вы получите комплект из 3 Slim Jeggings по невероятной цене. Звоните и заказывайте стильные и удобные леггинсы Slim Jeggings по невероятной цене. Наслаждайтесь удобством, как будто на вас надеты леггинсы. Будьте стильными в этих джинсах с моделирующим эффектом. Закажите комплект леггинсов Slim Jeggings 3 классических цветов, которые будут отлично сочетаться с вашей любимой одеждой. Не пропустите это удивительное предложение. Звоните и сделайте заказ прямо сейчас. Көзгө кичләрдә үткәннәрне искә төшерсәк, кышын киләчәк турында уйласак,
Язын бүгінгі күн белән яшәргә кирәк. Барысы да сезнең кулда. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap para. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap para. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Mene digen keyif oramda saf hava. Uterip машинаға Тұтабыз yol алға. Құяш шәкерінлі бата Қаршы алабыз кешіне. Кешінші алар кеші ғырға Қызлар көз әтікші. Көзлерді қара күзлік Машина үлдірі. Тауышны ашып көкке Көңіл көтәрілі. Урам қызлар білән толық Барысы шидар болған. Өзімді сезмей қалдым Ауызым ашылған. Оппа Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap para. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap para. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Көкнің жетінші қатында башлар тымаланған. Көзлерін алып болмай тынсулышы болған. Қыз бала дикті болған, бар яқтан да оңған. Жеңілші киінген мұғайын енді бір астынған. Жылы түрейдім құшақлап, әмі тек яқын кетірмей. Әлі қорқа, әлі кері, әмі төзімлігі кемей. Шолай танышып кетіп, өзімді қалдым сезмей. Енді бірге болғанға көкме қазір керіләне. Hoppa indi kız bala, hoppa indi kız bala, hoppa indi kız bala. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap para. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap para. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Gömür üte, niye üte? Yıllar arttı, yıl yamgağın süte süte. Ut yaşlıkke, mut yaşlıkke. Kız boy. Sizdirmişe, halsiz kartlı, kilip jite. Yaşap kalı, yanıp kalı. Bu turmuşta iyilikle izler salık. Yaşap kalı, yanıp kalı. Bu turmuşta iyilikle izler salık. Aylar tüger, yıllar tüger. Ömür yolun barmaktır. İşler bizi varmaz salmaz yüreklerge. Jimmiş olur kelip gelir merkeze. Yaşap kalı, yanıp kalı. Bu durmuşta iyilikle izler salık. Enes kularını güderimiz. Yaşap kalı, yanıp kalı. Bu durmuşta iyilikle izler salık. Mişerler bir yönde var.
игеруде Köşelikini uyga salıp Sağat suğa Yaşav yeme Durmuş gemi Saklar için Sinde minde Zirre tuğum Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Gömerüde Gömer kiler Enerjirige Yana sabay Ova salar Ederiz bilen Hayallarını Oşarırga Bu dünyada Sinde minde Jirde tuğan Küteremiz kullarını Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Kırık bir yer Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Nurlatlarda İyigelikli Özler salayım Rehmet Gaza Sağınan çağımda xatlarını alam Qabat qabat tuqıb yuvanam Ayrılı sağışın biraz basıp dursam Janjılısı bir iki xatından Yürekten yürekке küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Yürekten yürekке küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Xat yazıp jiberim Aklı şişkan jirye Jiberimde kütem cevaplar Sinde yüreğimle mehebet haberim Kütesinle sanap minutlar Yürekten yürekke küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Avuşı sağatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Yaktı ümitiminin berruk mehrim etme Yazıp jiber cevap sağlama Xatlar tapşırılsın cevap gerek koydun Üzlüp kütken yaralarga Yürekten yürekke küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Avuşı sağatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Yürekten yürekke küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Avuşı sağatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Yürekten yürekke küpürletti
Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр, сәхнә арты тормышы, гримсыз артистлар. TMTV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-біз тапшыруы. Сихрлы әкияттән килгән яшьлегем язып, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикелтәле, сынаулары күп аның, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Саф сөюең белән минем атадыр бәхет тагым. Син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагым. Яшигәле сөю белән үзеңнең кадрын белеп, һәр адымда безне диям, көтсен бәхетсез көн. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр әле син мине, чыгам синең юлларга, сиңа булган хисләремне салырмын мин җырларга. Хыянәт ялганнан башка яшәп тә була иркәм, күңелемне шатлык били, бердән-берем син дисәм. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Ялан аяк, зәңгәр күзле сабый, бу тормышта бик күпне аңламый. Ул дөньяда барысын белүче,
Әнисеннән кабат-кабат сорый. Нигә әни бу күкләр гөлзәнгән? Нигә сары икән бу бәбкәләр? Ни кайнар кояш, нигә салкын ай? Ни кычыткан авырттыра шулай? Әй әле әни кая китәләр? Бик картайгач бабайлар, әбиләр. Әйт әле әни кая китәләр? Бик картайгач бабайлар, әбиләр. Нигә әни пешерә ул ялкын? Нигә җәйдә җылы, кышын салкын? Ник бу абый безнеңчә сөйләми? Нигә этләр урманда яшәми? Бу кибеттә нәрсәләр саталар? Ник төннәрен йокларга яталар? Каян кайта бу кошлар яз көне? Кем зәңгәргә буяган бу күлне? Син кушмасаң мин чыкмам уйнарга. Тик әнием бер кайчан картайма. Син кушмасаң мин чыкмам уйнарга. Тик әнием бер кайчан картайма. Нигә әни кошларга аталар? Нигә әни бу өйне ваталар? Нигә җирдә йоклаган бу абый? Хаман сырый сабый. Нәрсә яхшы була, нәрсә начар? Кай тарафка илтә, кайсы юллар? Һәр сорауга җаваплар бирергә. Тик әниләр барысын да белә. Әйт әле әни нигә кешеләр Кай чакларда бер ялгыз яшиләр? Әйт әле әни нигә кешеләр Кай чакларда бер ялгыз яшиләр? Ялан аяк зәңгәр күзле бала әзерләнә тормышка атларга. Тел очына сораулар иелгән. Иң беренче җаваплар әнидән. Нигә төнләр биклиләр ишекне? Нигә әни еладың бер көнне? Кай җирләрдән алдыгыз сез мине? Безнең әти яратамы сине? Кай чакта мин караңгыдан куркам? Мин әнием сине бик яратам. Кай чакта мин караңгыдан куркам? Мин әнием сине бик яратам. Достар, бу атнада күлә-күлә тәмле ашыйсыгыз килсә, безнең тапшыруны карагыз. Тәмле крәшнең чираттагы чыгарылышында аш-су бүлмәсенә пешерергә 10 ел инде кирмәгән Рифат Зарипов һәм аш-су бүлмәсендә менә 5 ел дәвамында хәтта суган да турамаган Рамил Шарапов. Димәк, шимбә көнне көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле крәш карагыз. Тәмле булачак. Һәр бер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Яңа эмоцияләр ташкыны. Грандиоз тамаша. MTV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгеле.
Күтәсез. ТМТV премияларын тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех Сервис, Mitsubishi автомобилінің Казандагы бердән-бер рәсми дилерләре. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә, Майский теплицалар комбинаты, ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Күпме яшьлеп миннән сырайлар, күпме булса барда минеке. Яшәгәндә яшәү тәмен тоя, сизелмәй ул яшьнең күплеге. Яшь бара уланы туктатырга, бернинди чара юк дөньяда. Якын дуслар белән бу тормышта авырлыклар уза җайлана. Яшь бара уланы туктатырга, бернинди чара юк дөньяда. Якын дуслар белән бу тормышта авырлыклар уза җайлана. Картлык җитәриеп киеп ятса, яшь булсаң да күңелең картаяр. Ник туганыңа үкенеп утырсаң, тормышта яшәү бик авыр. Яшь бара уланы туктатырга, бернинди чара юк дөньяда. Якын дуслар белән бу тормышта авырлыклар уза җайлана. Яшь бара ул бер Худайга шөкер, гомер уза усан үкенмим. Мирас булып җирдә җырым калсын, даным калса иде димим. Яшь бара уланы туктатырга, бернинди чара юк дөньяда. Якын дуслар белән бу тормышта авырлыклар уза җайлана. Яшь бара уланы туктатырга, бернинди чара юк дөньяда.
Yakın dostlar bilen bu durmuşta Kavırlıklar uza jaylana Yakın dostlar bilen bu durmuşta Kavırlıklar uza jaylana Kavırlıklar uza jaylana Үзәкләренә зәп сайрый bir кыш, әллә йокларга да оныткан. Ишеп моң яңгыры ява, күңел дигән иркә болыттан. Кунар талың дөрес сайладыңмы? Бик бәхетле кебек тавышың. Әллә синдә ихласмаган белән, яшермәкче йөрәк сагышың. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Зирәк кышым тыныч тирәк кенә, тырышасың диләр сайларга. Бәхеткә күмәле бар дөньяны, һәр күңелдә ясың сайрарга. Кунар талың дөрес сайладыңмы? Бик бәхетле кебек тавышың. Әллә синдә ихласмаган белән, яшермәкче йөрәк сагышың. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма.
tmtv-online.ru Татар музыкаль телеканалы. TMTV-ның рәсми сайты. Өр-яңа клипларны беренчеләрдән булып күр. Хит-парадларда тавыш бир. Кайнар яңалыклар белән таныш. Яраткан телеканалыңда үз ролеңне тап. tmtv-online.ru Без сине инде көтәбез. Бүтінде мәңдеріңе қабат еларым Бүлмәдә юк бір кімді шәм һәм ялғыз от Ул онытқан мәхәббәтнең дөньяда барын Хәтер булып җирдә пышылдай көзнең яфракларын Яшь йөрәгем хискә чумадыр Хыяллар якта киләчәк ерак тоеладыр Син ялгышма зур мәхәббәт дөньяда бар ул
TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Әсхәт Дөбер Шатыр 14 апрель Пирамида Айпара концертында 6+. Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Кэзен Ворлдс төркеме һәм Иркә берләшәләр. Тере тавыш, жанлы музыка уен кораллары. 6 апрель Пирамида 5-700-700. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә, гомергә шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклыйк күңелдә, гомергә шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Очрашулар якын айта, булыйк иркәм без һаман бергә. Мәхәббәтнең илләрендә бергә гомергә. Сине яратам, өзелеп сөям, бәхтем диям. Саклыйк күңелдә, гомергә шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам.
сүйген кішің Сөзіңіні күтіп алам Сырыңны шешер үшін Хислеріңіні аңлап тұрға Жетер ме екен кішің Сила сырыңыны сила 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 яшырма Шашағыңда жеңілі була Сүйгемін дейді дәшерге Сила сырыңыны сила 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 яшырма Шашағыңда жеңілі була Сүйгемін дейді дәшерге Сила сырыңыны сила яшырма Шошағыңда жеңілі була Сүйгенім дейді дәшерге Яз үзе белән килми дигән сүзне алып килә. Укыйсы килми, эшлисе килми, ТМТV каналын гына карыйсы килә. Сөюнең нурласын, татласын, жылысын Тик синең қойныңда татыдым Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк Син шәшкәм гөлемнең алтыны Иңіңе сарылам, сағыштан арынам Ышығым әйірме бұранда Янадыр Күннен күн яқтырақ Мәхәббәт йылдызым син барған Бар иткән барым син Ғөмірлік ярым син Табылған зиннәтле табышым Язларым булғансың Наз булып тулғансың Син минең сөйүле язмышым Ауырлық келгенде, башымны игенде, Тоямын янымда терәгін Күңелден уйылмас, жанымнан жуйылмас Күкелерінен син алып бүләгін Бар иткән барым син, ғөмірлік
Күбелектей қорлар яуа, талғын ғына, тын ғына. Көңілімнен хислер тама, ауыл қорлар мұңғына. Мұңлар, тәңкі қорлар түзіп, қуналар еңінәріме. Мұңлар болып кірді иніде, сағышлы жүрегіме. Яңа йылны мұңға күмәм, түн яуған қорлар ғына. Жаныма бәхет яудыра, тек сүйіклі яр ғына. Мұңлар, тәңкі қорлар түзіп, қуналар еңінәріме. Мұңлар болып кірді иніде, сағышлы жүрегіме. Күбелектей қорлар яуа, толғын ғына, тын ғына. Көңілімнен хислер тама, ауыл қорлар мұңғына. Мұңлар, тәңкі қорлар түзіп, қуналар еңінәріме. Мұңлар болып кірді иніде, сағышлы жүрегіме. Жүрегіме. TMTV каналында топ клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит-парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш. Төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит-парадка син дә үз өлешеңне керт. 16+. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып бетәм, көтәм, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бул яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бул яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда.
şoklarımda Tiksin gene, tiksin gene, tiksin bu yanlarımda Şu sözümle katmalayım demeksin şoklarımda Elimnin koyaşı senin bilen bir rahat Dünya bizni güzel iter ortak bulgan muhabbet Mene tizden kurashir biz barsın sina söylermen Nazlap şeşlerinden seni küttüm diyermen Tiksin gene hey Tiksin gene hey Tiksin gene hey Tiksin gene hey Tiksin gene, tiksin bu yanlarımda Şu sözümle kotkodaydım yıksın şoklarımda Tiksin gene, tiksin bu yanlarımda Şu sözümle kotkodaydım yıksın şoklarımda Har dushanba kechki soat 8da men Abri Xabriyev, men Olmaz G'ilmetdinov ham men Ayvaz Sadirov sizni Totar radiosida sensatsion skandal shou tinglarga chaqiramiz. Bo'rilar bilan Tatarcha Salyanka Yashil Uzanda. Artur Marat dueti Rizat Zinira Ramazanovlar Irka, Landish, Ilmira Nag'imova, Ruslan Kermiddinov, Rishat Fazliahmetov, Ilnaz Safiulin, Indiva, Ilgaray, Zakir Shahban, Abri Xabriyev ham Farid G'aliyev. 15 aprel Yashil Uzan, Tatarcha Salyanka 6+. Tatarcha Salyanka karaoke konsert taqdim etadi. Jırla deb aytasiz sizga endi jir kerak Ruslan Kermiddinov, Ilmira Nag'imova, Rustam Zakirov, Altu Abilxanova, Ilnaz Minvaliyev, Zufar Xayriddinov, Munir Rahmayev, Hamduna Timirg'aliyeva, Dina Rafael Latipovlar ham boshqalar. 22 aprel Filarmoniya Jırlaoke konsertına rahim etiniz. 297 43 77 6+. Sur shaharning Sur zalında yılning eng Sur konserti Totar estradasının tonilgan jurchilari qizil gilamdan uzashaq. Rinat Rahmatullin, Irka, Ilnaz Bach, Artur Marat, Hamduna Timirg'aliyeva, Xalida Bigicheva, Go'zal Urazova, Firdus Timayev ham boshqalar. 28 aprel Unix Sur konsert 297 43 77. Yaşamazsın. 17 aprelde Qozon Filarmoniyasida Ravishda konsert qo'yadi shunda. Men baram, sen barasingmi? Men baram. Yo'q, bulamag'a degan programma yasaganlar bek ko'ngilli. Tezroq bilet olirga kerak. Men kishidan kim что ли? Men de baram. 17 aprel Qozon Filarmoniyasi Abri Xabriyev ham Ravishlar konserti. Akiyat bulamag'in kurga oshig'iz. Men de baram. Elvira Hammatova yozg'i konsertin taqdim etadi. 23 aprel Karim Tinshurin teatri. Rahim etiniz. Yoz жетті. Tezden kubalak quvarbiz, shashaklar jiyarbiz, shotlanib jırlarbiz. Ayşaklarda bu yazmışını bulmuşul anılam Sine tügül üzemine yaşimin aladam Üzemi yok diyen bulsam da sen mina kirek Berber sene karşı kile akıl hem yürek Yok yollarıma karşı çıkma yok Kullarımdan yazmıştı
görmez inar Benim için bari tek seni var Özüm seni kuvganı bulam Kit diyen bulam Başkalarını şulay aşık diyen bulam Bu dünyada başkalar көп İlk seni bergene Seni aşık ite algan ul bitmegene Yok, yok, yollarıma karşı çıkma Yok, yok, kullarımdan yalnız tutma Diksin, ışana görmez inahar Benim için bari tek seni var Yatları bilen görsem yalgız senin özüngene Aşığımdan köşke diyem min üz gözümüne Yanıma da kile olmayayım ite de alımın Lakin seni başkalarla beni bire almayayım Yok, yok, yollarıma karşı çıkma Yok, yok, kullarımdan yalnız tutma Diksin, ışana görmez inar Benim için bari tek seni var Yok, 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 yollarıma karşı çıkma Yok, yok, kullarımdan yalnız tutma Diksin, ışana görmez inahar Benim için bari tek seni var Diksin, ışana görmez inahar Benim için bari tek seni var Benim için bari tek seni var Şonday maqtur Tüslerge şırın olup Düşlerime Minin keresin Şın barlıqda Seni görgenim yok Önlerimde Gile göresin Şın barlıqda Seni görgenim yok Önlerimde Gile göresin Sen şırın algan Tüsler yok dünyada Düşlerimde Görüp taң kalam Düşlerimde Gene sıklanam da Bir tabasın Gile bu yanam Düşlerimde Gene sıklanam da Bir tabasın Gelip uyanam
Düşlerimde gene Kurgende de Mi canımda Bəxit duyamam Tatlı yolum bitsin yüreğime Önlerimde kütken hıyalım Tatlı yolum bitsin yüreğime Önlerimde kütken hıyalım Тынған инди гармын тавышлары Акырын гына таңда сызыла Бір кім білмей ғашық болғанымны Дүнияның ең güzel қызына Сандуғашылар қала сіз қатыпла Йылдызлар қала күз атты Dünyada minning бәхетлі кеше Қайтып келем сені ұзатып Ғұмірге де ұнытылмас шушы Қара түннің яқты мезгілі Мен қышқырып жырлап қайтып келем Бәхетіңнен жырлайым белгілі Сандуғашылар қала сіз қатыпла Йылдызлар қала күз атты Дүнияда мен ең бәхетлі кеше Қайтып келем сені ұзатып Қиялилар болып қайтып келем Өзім қайтам, өзім ашығымын Тахирдан да нығырақ яратам мен Мәжнүннен де нығырақ ашығымын Сандуғашылар қала сіз қатыпла Йылдызлар қала күз атты Dünyada мен ең бәхетлі кеше Қайтып келем сені ұзатып Сандуғашылар қала сіз қатыпла Йылдызлар қала күз атты Dünyada мен ең бәхетлі кеше Қайтып келем сені ұзатып Dünyada мен ең бәхетлі кеше Қайтып келем сені ұзатып İlnar Seyfiyev.
Yüreğimni yılatıp Bilmedin mi gitken şokta Meni sog'inishag'in Yaratusuz bu turmushda Jengil bo'lmayashag'in Bilmedin mi gitken şokta Meni sog'inishag'in Yaratusuz bu turmushda Jengil bo'lmayashag'in Yo'qog'ilamasing qobatdan Yüreğimning qilina Eylenmesin u yonadan Hislaringning quluna Bilmedin mi gitken şokta Meni sog'inishag'in Yaratusuz bu turmushda Jengil bo'lmayashag'in Bilmedin mi gitken şokta Meni sog'inishag'in Yaratusuz bu turmushda Jengil bo'lmayashag'in Hislarimni anlamadın Yonlarimdan yo'g'oldim Sen bitmeni tashlamadın O'zing uchun yo'g'olding Bilmedin mi gitken şokta Meni sog'inishag'in Yaratusuz bu turmushda Jengil bo'lmayashag'in Bilmedin mi gitken şokta Meni sog'inishag'in Yaratusuz bu turmushning Jengil bo'lmayashag'in Yaratusuz bu turmushda Jengil Dostlar, bu atnada küle təmli aşısınız kilsə, bizning tapşırığını qarağız. Təmli kirəşinin şiratdağı шығарылышында aşısı bölməsində pişirəgə 10 yıl indi kirməyən Rifat Zaripov həm aşısı bölməsində mənə 5 yıl davamında hətta suğan da turamağan Ramil Şarapov. Demək, Şembe күні күндізгі 11-де TMTV kanalında təmli kirəş qarağız. Təmli bulacaq. Her bir hujabikening o'z siri, o'z liniyasi. Garmoniyada bo'l. Yo'qtiliqqa umtil, palitra bilan o'yna. Yangilik izla. O'z liniyangni sayla. Traditsiyalarni saqla. Ko'kmara, ishonchli, sifatli, yoqti, turli tusli. Vaqt bilan sinalgan sovut saba. Яңа эмоциялар ташкыны, грандиоз тамаша. TMTV премияларын тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. TMTV премияларын тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте.
Премияның рәсми партнеры Транстех сервис. Mitsubishi автомобилінің Қазандағы бірден-бір рәсми дилері. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемте. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Қарал бұлар Қазанда концерт құйбірилер екен, қойтырға вақытлары да жоқ. Әйді бабай, кеттік, әйді. Тұр, әйді. 11 апрель Казан филармония Гүзәлем һәм Салават Миниханов концерты. Әбидә киләчәк. Юсуф Жафарович, сіз аңлағыз. Анда яңғырлы кәнеде. Яңғыр сәбәп түгел. Яңғыр керек нәрсе. Гайып үзеңдә. Тарихны, кешеләрне күбрәк күрсәт. Фото рәсемнәреңдә акча түгел бит. Сорауларны яхшырак әзерлә. Җитәр, бар, эшлә. Yaşa jirde jır kolları, jırın unutulmasın. Jırılanmagan jırın kalı, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kolları, izlerin sunmasın. Kılgan ve mellerin ışın, hükünürlük bulmasın. Şehirde iz kollarım, izlerin solunmasın. Kılganı gamellerin ışın, hükünürlük bulmasın. Ya şehirde nurun kalsın, nur tınıklanmasın. Nursuz ütken ömür için hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldarıp izlerin sunmasın. Kılgan ve mellerin ışın hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldarıp izlerin sunmasın. Kılgan ve mellerin ışın hükünürlük bulmasın.
için ökenirlik bulmasın. Татар музыкаль телевидениесі. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Gün ardından günler öter, dırılı düzlü resim kebek. Tek onun maturluğuna isim gitmişsin ne kadar. Fayda, fayda sine tapar mı? Durmuşumda bara bir gene kişi jitmi bit Görünmesen gözlerime Minem uylarımdan da git Fayda, fayda sine tapar mı? Худайдан берілген
Кая китте соң Безнең үткән мәктәп еллары Таныштырган һәм очраштырган Авылыбызның клуб юллары Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр Бары уйгана калган Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Бергә булыйк, бергә дисәк тә Безнең хыял чынга ашмады Берсен-берсе сөйгән ярларны Язмыш төрле якка ташлады Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр Бары уйгана калган Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик синең Бәхетле булуыңны телим Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Бары тик салкын кышта минем күңелемдә мәңгелек яз икәнен аңладым. ТМТВда гел яз. Нигә дип сорама, нигә дип карышма, изгенә җыенда киләләр. Сөйлисе сүзем бар, ачасы серем бар, син миңа бик якын бит әле. Сөйлисе сүзем бар, ачасы серем бар, син миңа бик якын бит әле. Нигә дип сорама, нигә дип карышма,
изгіне жиында келәлер. Ялғызлық сені де дұсқайым, тілгәлі тұрғандар битәлі. Қияшыны алып кел, йылдызлар табып кел, аларға мин ғашиқ битәлі. Неге deyip sırama, neге deyip karışma, izgine jiyinda ilerler. Yaktır sen dünyamı, balqat sen dünyamı, min aman sağışta biteler. Yaktır sen dünyamı, balqat sen dünyamı, min aman sağışta biteler. Min aman sağışta biteler. Yaratmadan bütten birevneden, yaratmam da indi göresin. Göz aldıma bəxtlərim bulur, tik sen gene barıp gilesin. Haberlerin yok şu selaminde, anlatırga məlle isəbin. Otlar salıp gittin yüreğime, nişleven bu irken nişleven. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem digen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalğızı eğer bulalsa. Bulak itten nige süyülerine, gitəsilər bulğaş qaldırır. Sen mini de bilmedisin miken, yaşaysın bitsin de sağınır. Işanası kile köngüline, kalmağansın deyip ötenge. Qaytalasın əli
Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Süyem degan so'zing bo'lmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Sog'ishlarim so'nib yo'g'olsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Suyulardan ko'ngil uyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulasa. Дом.ру представляет пакет каналов от Саши. Специально для себя Саша подключил спортивные каналы, HD-каналы с фильмами и каналы про охоту и рыбалку. Конструктор Дом.ру. Забери свой личный пакет, как это сделал Саша. Дом.ру, который построил ты. Rifat Zaripov konsertlari 7 aprel Molmosh, 8 Dmitrovgrad, 11 Yorsholla, 12 Nuqrat Olona, 13 Qozon Yunus Madaniyat saroyi, 14 Yeshqarala, 15 Shirmishan, 16 Darvishlar bistasi, 18 Shistay, 19 Boliq bistasi, 20 Bulg'ar, 22 Shamardan, 20 Shoznaqay, 24 Sarapul, 25 Agirji, 26 aprel Lenin Madaniyat saroyi. Plus. Xalqaro Tatar jiri estrada festivali 6 tapqir Moskvada. Gala konsert 8 aprel Кремль saroyi. 6+. Театральная солянка! Ленар Сайфиев, овул председателя! Лейсан Гимаева кімнен бала күті! Елназа Бақыландыш Ниванжанованы сыйыр сауырға үйреті! Хамдуна Темирғалиева 7-ші топқыр кәләш! Бүтін овул бірләшіп Илдар Ахматовны үйлендірі! Келіннер деп исемленген театраль солянка! 19 апрель Әлмәт, 21 Түвән Кама. 6+. Татарча солянка концертына рәхим итегез. Ландыш, Илдар Ахматов, Лейсан Гимаева, Индила, Ленар Сайфиев, Эльвира Хамматова, Гүлназ Сираева, Ришат Фаслиахметов һәм башкалар. 6 апрель Казан, Юность мәдәният йорты. 6+. Anlatamın seni diye diye Ötkenlerim beledi yuvana Yamgak yazıp yazmışsın avına Uylarımda sina yola Aşraşularım
сагыш шәлләйинде язмыш. Әкрен генә томан тарала. Сагыну, сагыш дигән уйларымнан, әй Ходаем бер ук арала. Очрашулар өмет итми генә, үткәннәрем белән яшимен. Араларда ялганмаслык хисләр, яннарыма килеп дәшмимен. Араларда ялганмаслык хисләр, яннарыма килеп дәшмимен. Яннарыма килеп дәшмимен. Жылы жайлар жетті тағын, яқты йылдыз көкелерді. Шол йылдыздар арасынан іздейм сені кешелерді. Шол йылдызlar арасынан тапсам сені әгәрді. Үзіп алыр едім ләкин бойым жетмәс кешелерді. Ош, ош, ош яныма, Куны, куны, куны кулыма, сені минем күз нурым, көкетәге якыты йылдызым. Ош, ош, ош яныма, Куны, куны, куны кулыма, сені минем күз нурым, көкетәге якыты йылдызым. Nur sibəsin күкеләрдән син, балкып сөйі өләшіп. Син бит мин сайлаган йылдыз, сөйлегәйдә сөреләшеп. Шәйнең жылы кишенедә син, бик якты балкыйсың. Сизәсеңме хисләремнең, сиңа дигән татылысын. Ош, ош, ош яныма, Куны, куны, куны кулыма, сені минем күз нурым, көкетәге якыты йылдызым. Ош, ош, ош яныма, Куны, куны, куны кулыма, сені минем күз нурым, көкетәге якыты йылдызым. Жылы жайлар жетті тағын, яқты йылдыз көкелерді. Шол йылдызlar арасынан іздейм сені кешелерді. Шол йылдызlar арасынан тапсам сені әгәрді. Үзіп алыр едім ләкин бойым жетмәс кешелерді. Ош, ош, ош яныма, Куны, куны, куны кулыма, сені минем күз нурым, көкетәге якыты йылдызым. Ош, ош, ош яныма, Куны, куны, куны
50 меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+.
көзге янарына Емсіз деп мен ауыр сулайсың Үмітлеріңні күзілі Неге ендігіл өзіңе Қараңғылықына юрисың Елмай әлі Ұшан бәхітіңе Язларғына Болсын көңілде Шул шоқ емсіз Түгіл екенні Сен аңларсың Әлі өзіңде Сен аңларсың Әлі өзіңде Мансу қараш білән ұзатасың Жетекләшіп Барлар өткеннің Бір кемге де бір неге де Ашу сақларға ерінме Бір сені де сүйу күткенің Елмай әлі Жан бәхітіңе Язларғына Болсын көңілде Шул шоқ емсіз Түгіл екенні Сен аңларсың Әлі өзіңде Сен аңларсың Әлі өзіңде Тирәюнен Әр мезгілге Яшы қуанып Бәхетің бик яқын ғына Келіп жетер ол яныңа Әгәр күтсәң аны Елмайып Елмай әлі Жан бәхетіңе Язларғына Болсын көңілде Шул шоқ емсіз Түгіл екенні Сен аңларсың Әлі өзіңде Сен аңларсың Әлі өзіңде Сен аңларсың Әлі өзіңде Яңа эмоциялар ташкыны, грандиоз тамаша. ТМТV премияларын тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияларын тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех сервис. Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Кесен Worlds төркеме һәм иркә берләшәләр. Тере тавыш, җанлы музыка, уен кораллары. 6 апрель. Пирамида. 5-700-700.
Смартфонны, ноутбукны, гомумән барлык электрониканы калдыр. Бу яздалар сиңа кирәк түгел. TMTV-дан гына айрылма. Яз килүгә бергә шатланыйк. Туған әнкәй қойынымда ялғышылардан шуңа тыйыла жан жылытыр назға сусағанда құшағыңа қайтып сыйынам ярдәм итті әнкәй дұғаларың уққынларын кешкен шағында Қадірлерін біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да ярдәм итті әнкәй дұғаларың уққынларын кешкен шағында қадірлерін біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да Әнкәй синнән күргән изгелікні Соңға қалма микен түләргә Син әзірсің бізнің бәхет үшін Бір жаныңны бишкә бүләргә Ярдәм итті әнкәй дұғаларың Уққынларын кешкен шағында Қадірлерін біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да ярдәм итті әнкәй дұғаларың уққынларын кешкен шағында қадірлерін біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да Yüzlerinde nurlar baltap dursun Ömür küzlerine jitken işim Yaşatasın kile anilerini Yüzüge tügülümünge jitken işim Yardım itti enkey duygalarım Uqınlarını kişken şağında Қадірлеріні біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да ярдәм итті әнкәй дұғаларың уққынларын кешкен шағында қадірлеріні біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да Қадірлерін біліп яшигәлі әнкәйлерінің исән шағыны да әнкәйлерінің исән шағыны да
Öksün alar küplerge Mehabetin nazlı qaraşlarım Alıp minsin mini küplerge Sinin bilen şunday rahat mina Qaraşıqnan nazlar tügile Siyuğunni tıyıp yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle Sinin bilen şunday rahat mina Qaraşıqnan nazlar tügile Siyuğunni tıyıp yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle Anlarsınma meni canı kayın Şadlık yaşıntıya almasa Sizler bitkeş süyü anlatırgan Sanduğaçlar bulup sayrasa Sinin bilen şunday rahat mina Qaraşıqnan nazlar tügile Siyuğunni tıyıp yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle Bulsaydı her şak yanarımda Solmasın deyip sensiz şeşegim Bilesin büt yürek sen deyip tibe Yaşav tügül sensiz yaşavım Senin bilen şunday rahat mina Qaraşıqnan nazlar tügile Siyuğunni tıyıp yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle Senin bilen şunday rahat mina Qaraşıqnan nazlar tügile Siyuğunni tıyıp yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle Siyuğunni tıyıp yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle TMTV kanalında muzikal бүлек. Якын кышын бәйрәмендә үзен күреп шаккатсын. Аны нинди җыр белән тәүлекнең кайсы вакытында котларга икәнен син үзең хәл итәсең. Уникаль бүләк, музыкаль бүләк. Сезнең бәйрәмне тагын да ямьләндерер. Белешмәләр өчен телефон 527 90 26. Барлык изге хыялларыгызда тормышка ашсын. Аскар Усманов кие, Гарифжан Мөхәммәтшин сүзләренә. Хыял. Киттек бергәләп. Paşam elli paşam bu dünyadan Kışağıma seni alamda Işık ali ikev birge aşkan İkev gine bilgen galemge İkev gine bilgen galemge Kışağıma seni alamda İkev gine bilgen galemge Kışağıma seni alamda Bu dünyanın barlık vaklıkları Barık yapma kalsın şeşilip
bir siyasim kile hislerimni bir kimden de tırmay yaşarıp hislerimni tırmay yaşarıp bir siyasim kile şaşanıp hislerimni tırmay yaşarıp bir siyasim kile şaşanıp Hislerimnin iser davulları alıp gitsin bizni bittirip Kıyaldağı sirli bir galemge iki bizni koysan giderip iki bizni koysan giderip Kıyal davulunda bittirip iki bizni koysan giderip Kıyal davulunda bittirip Koşam eli koşam bu dünyada Koşağıma seni olamda Işıgali yana sırlar dolu İkevgine bilgen galemge İkevgine bilgen galemge Koşağıma seni olamda İkevgine bilgen galemge Koşağıma seni olamda Koşağıma seni olamda Min seni şu kadar sog'indim, min seni şu kadar yaratam. Yıldızlı dinlersin, aytırsın, sen bulup ata bu şeyge tam. Sen bitayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Sen bitayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Köklerden nur şaşıp yanında yürekке ot bulup kabındım. Min seni şu kadar sağındım, min seni şu kadar yarattım. Sen bitayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Sen bitayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Yaşagan için bik yaratam. Sen raşa, sen dolqin, min seni
Kamçılap jigam cihandan Sen bit ayda yıldızda hıyalda Sen jergen nur bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Sen bit ayda yıldızda hıyalda Sen jergen nur bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Yoktur benim kibik sağıngan Kullarıma salıp birem yüreğimini Bilsen ide sinegine sigenemini Gir kakma minim ihlas hislerimini Barsın ağına aşam sırlarımını Tığla indi, onla indi Diksin güne dip diken yüreğimini Tığla indi, onla indi Diksin güne dip diken yüreğimini Al sin minemen bülek itken güllerimini Olar hatırlatsın sana sevemeni Gökteki ay şahit yalğız tüneriminin Sağınıdan yıkılayalmay yürgenemeni Tığla indi, onla indi Diksin güne dip dipken yüreğimini Tığla indi, onla indi Diksin güne dip dipken yüreğimini Min bir tuzak küttüm sine sigenemeni Hazır hiç kimge de birmem mühtemini Kuy kulağına kukregime sizesini Tiksin deyip etti bülerin yüreğimini Tığla indi, onla indi Tiksin güne dip dipken yüreğimini Tığla indi, onla indi Tiksin güne dip dipken
TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Tatarcha Salyanka Yeşil Üzende. Artur Marat dueti Rizat Zinire Ramazановlar İlke, Landıш, Ilmira Nagimova, Ruslan Kerimiddinov, Rishad Fazli Ahmetov, Ilnaz Safiulin, Indiva, İlgarey, Zakir Şahban, Ebri Habriyev hem Farid Galiyev. 15 April Yeşil Üzen. Tatarcha Salyanka 6+. O yaşaması. 17 April'de Kazantılar Müzesi'nde Rojda konsert koyarız şunda. Min baram, sen barasın mı? Min baram. Yagayet bulamığa деген programı yasaganlar büyük көңілді. Tezirek bilet alırga kerak. Min kişiden kim что ли? Min de baram. 17 April. Kozan Filarmoniyası. Abri Habriyev hem Revuşler konserti. Akiyet bulamığın kururga aşığız. Min de baram. 14 April. Piramida. Oyfara konserti. Bu яңа уровень. 6+. Ay kıyaş yüzleri, kıyaşlı güzleri, ay kıyaş yüzleri, kıyaşlı güzleri. Kavuşkan kavuşkan par bulbul üzeri, kavuşkan kavuşkan par bulbul üzeri. Kamdu aşk ayında, karlı aşk ayında, kamdu aşk ayında, karlı aşk ayında. Kayratır kaymatı yarı bulgaçan, kayratır kaymatı yarı bulgaçan da hop ye. Bal şibikleri, bal gibikleri, dal şibikleri, bal gibikleri. Kırlaşkan sırlaşkan bakte günleri, kırlaşkan sırlaşkan bakte günleri. Aydar günleri, baydar günleri, aydar günleri, baydar günleri. Ummasın kırbasın bakte günleri, ummasın kırbasın bakte günleri. Bir güne digene yuqına günleri, bir güne digene yuqına günleri. Almasın yılmasın bakte günleri, almasın gülmasın bakte günleri. Allah'ı gül bakşa günleri, Allah'ı gül bakşa günleri. Almasın gülmasın bakte günleri, almasın gülmasın bakte günleri. Hop hey. Yüreğimnin şiddine güller seni biklisin. Yaratam degen sözümle nigesin işitmisin. Yarat beni, yarat sen şınlap yarat. Günler şüllerimni, büyük şitlerimni sen tarat. Yarat beni, yarat sen şınlap yarat. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Yılmayıp sinirlerli, yanlarım makillerli. Yüreğimni özün bilen canım alıp gitterli. Yarat beni, yarat sen şınlap yarat. Günler
Gülleşüllerimni, bürükşüklerimni sin tarat. Yarat beni, yarat sin şılap yarat. Yaratulların yürekке bulmasın idi gazap. Muhabbetten isirip yaşım min senin ışını. Yanlarımda sin bulganda duyam min suyuk ışın. Yarat beni, yarat sin şılap yarat. Gülleşüllerimni, bürükşüklerimni sin tarat. Yarat beni, yarat sin şılap yarat. Yaratulların yürekке bulmasın ile gazap. Yarat sin şınlap yarat. Gülleşüllerimni, bürükşüklerimni sin tarat. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Yaratulların yürekке bulmasın idi gazap. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Yarat sin meni, yarat. Köklerde uqılgan nikah bu. Ak nurga kömülsün yazmışlar. Saklağız yuğaltmay süyünü. Sizge bit bu bəxit şatlıklar. Yaşlıkta dünya bit maturun. Gel şulay qalsaşı köngülde. Yuğaltmay saklağız süyünü. Bəxitli nur sipsin ömürge. Yaşlıkta dünya bit maturun. Gül şulay qalsaşı köngülde. Yuğaltmay saklağız süyünü. Bəxitli nur sipsin ömürge. Yalqınlı uşaqni dirletip, seyilip, hem suyup yaşagiz. Məhabət, hem bəxit yoldaşına. Zor yolga çıqqanda dəşigiz. Yaşlıkta dünya bit maturun. Gel şulay qalsaşı köngülde. Yuğaltmay saklağız süyünü. Bəxitli nur sipsin ömürge. Ümitning, bəxitning qapqaсын. Aşığız, yabığız gel birge. Ömürler birilgen bülekке. Nikahta ömürge birgine. Yaşlıkta dünya bir maturun. Gel
Тирәякка карасагыз, кешеләрнең йөзе ничектер ачылып киткән, күзләре елмая. Бу язның эше. ТМТВда яз. Қунып сайраған талларын сандуғашта сағына бір-бірлерін сүйгенлеріне неге язмыш айыра сайрый микен, йылый микен бақшамдағы сандуғаш ұнытылар жеңіл түгел шын жүректен яратқаш ұнытылар жеңіл түгел шын жүректен яратқаш көз қарашыңнан аңлашып яшәүләргә ни җитә вакыт безне көтеп тормый гомер үтә дә китә сайрый микән йылый микән бакчамдагы сандугач онытылар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач онытылар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач Сандуғашылар үздірітілер таң атқанда сайраша Йөрәгімені син аңларсың бәлки шушы жараша сайрый микән йылый микән бакчамдагы сандуғаш онытылар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач онытылар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач шын йөрәктән яраткач Yazның бірінші шәкшәген тек сыңа үзіп бердім Yazның бірінші шәкшәген Бір күрдә сиңа гашык булдым Гашык булып яшимен әле дә Шундый назлы карашларың синең Наз булганга яшәүм ямле дә Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда син гел иркәм Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк
gitəm. Bu aleminem yanlarımda sen gelirken. Başqalarını көрмей яшим хәзер. Бірге шақтара хат шул жаныма. Жырларымда минем саф хисләрем. Қадірліме сүйген ярыма. Яратам мин сені жаным. Бар назымны бүләк итәм. Бұл әлі минем яннарымда сен келиркен. Yaradam min seni canım. Bar nazımlı bula gider. Bu aleminem yanlarımda sen gelirken. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Гашыйк булып яшимен әле дә. Üzülüpler yaratуым сине. Яшәүнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине жаным. Бар назымны бүләк итәм. Бу алеминем яннарымда син gelirken. Yaradam min seni canım. Bar nazımla bülek item. Bu aleminem yanlarımda sen gelirken. Bu aleminem yanlarımda. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Яңа эмоцияләр ташкыны. Грандиоз тамаша. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех сервис. Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилерләре. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Вредители атакуют, а борьба с ними не приносит ощутимых результатов. Они появляются снова и снова. Как-то вечером я проснулся, захотел выпить водички. Захожу на кухню, там бегают тараканы. Вот ходили, мучились со всякими средствами, пытались побороть эту проблему. Решение есть. PS Reject – универсальный прибор нового поколения, который навсегда избавит ваш дом от грызунов и насекомых. Мыши, крысы, тараканы, жуки, муравьи, комары, пауки и мухи. С PS Reject вы избавитесь от них раз и навсегда. Я поспрашивала всех своих знакомых, всех друзей, и мне посоветовали прекраснейшую вещь. Вот этот PS Reject. Вот, я его заказала, и у нас сейчас никаких проблем вообще нет. Эффективность прибора основана на 2 принципах воздействия. Ультразвуковые колебания отпугивают летающих насекомых, а электромагнитные импульсы негативно воздействуют на нервную систему грызунов и насекомых, создавая неблагоприятную для них атмосферу и не вызывая эффекта привыкания. Импульсы передаются по электропроводам, и грызуны и насекомые не могут вычислить источник опасности. Опасной кажется вся территория. Инстинкт самосохранения заставляет их как можно скорее покинуть опасное место.
место. Нам друзья посоветовали купить Backstreet Jack. После приобретения мы его включили, и в течение недели мы обнаружили, что тараканов нет. Backstreet Jack я советую всем. Он избавил нас от тараканов. Он действительно работает. Теперь вы сможете избавить свой дом от грызунов и насекомых самостоятельно, без всякого риска и лишних затрат. Пользоваться просто невероятно удобно. Его воткнул в розетку, и все, он работает. И самое приятное, нет ни запаха, ни грязи, ни мертвых насекомых. А еще он совершенно безвреден для моей кошки. Еще заметили, что он даже совсем не тратит никакой электроэнергии. Современные исследователи нашли принципиально новый подход к решению проблемы и разработали прибор Pest Reject. Одновременное воздействие ультразвука и постоянно меняющихся электромагнитных импульсов передают насекомым тревожные сигналы, нарушая их жизненный цикл. Такое воздействие не вызывает эффекта привыкания. Ваше жилье больше не кажется грызунам и насекомым привлекательным, и они спешат покинуть опасное место навсегда. С Pest Reject ваш дом только ваша крепость, и никаких незваных гостей. Попробуйте и вы. Избавьте свой дом от грызунов и насекомых с универсальным прибором Pest Reject. Лилия Хаснулова.
Sapsarı şeşler, incedir tüste küzler. Min kararga yaldım, lakin bilem allar güzel ol erinler. Senin yılmayuun, haytali Xudayım nega min anı yolladım. Yem yaşıl balım, han barı biz ikev. Jingilgini atlap, hamdan edip silev. Minem küzler sinde, yüregim dip dibe. Tüzlener, barı aşık bola kurma. Kerakmi sing'a, barı bir-birini bulmaz. Sen haraldalanma, sündirib boshni. Men ishdim ko'kka, ishonib sing'a, o'rin berib yurakda. Qo'ya muhabbat, qo'ysina g'oshiq bo'lma barisida. Bari yaqin do'sting avur shaqda bo'lishir, tashlab ketmas, yordam qo'lin suzir. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq. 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 Havzi bir tamaki, yo'q berekini. Men o'zim bo'lay tortmayman, berali tog'i birni. Shigarib tutunni, o'layman sening haqda. Nega bo'lay bo'ldising boshudan taqtaga? Havursin qo'lim, harnisin yuragim. Sen ishlaysin mekan, mig'in kulasing. O'ynab keslar bilan, o'ylama shabirni. Sen aytding yolg'iz bo'lgan, men seni sevmim. Oshib eshiklarni, o'zing ajali bitding. Kuni-tuni SMS, fotolar jibarding. Sindirib boshni, men ishdim ko'kka. Ishonib senga, o'rin berib yurakda. Qo'ya muhabbat, qo'ysina g'oshiq bo'lma barisida. Bari yaqin do'sting avur shaqda bo'lishir, tashlab ketmas, yordam qo'lin suzir. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq, bo'lmayman g'oshiq. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq. Butan bo'lmayman g'oshiq, yo'q, butan bo'lmayman g'oshiq.
Таныду başlar kunmasa Nige kirek yaratular Şunu küngelden bulmasa Sayramış ul küngel kışı Unar gülün tapmasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarın taşlasa Sayramış ul küngel kışı Unar gülün tapmasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarın taşlasa İzlep günlerime hasret bulup bağılma Erini türge yaralarını zinhar şunu sağınma Sayramış ol küngel kışı Unar gülün tapmasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarını taşlasa Sayramış ol küngel kışı Unar gülün tapmasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarını taşlasa Mümkün bulsa ışanıdırsin Şunu söyüp aralığına Saf giysilersiz mehabetsiz Dünyalar darlığına Sayramış ol küngel kışı Unar gülün tapmasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarını taşlasa Sayramış ol küngel kışı Unar gülün tapmasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarını taşlasa Kıyenetsiz yaratıp da Sügen yarını taşlasa Sügen yarını taşlasa Эльвира Хамматова язгы концертын тәкъдим итә. 23 апрель Кәрим Тиншурин театры. Рәхим итегез. Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 2дә һәм кичке 7дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10да. Hotline. Татарча солянка караоке концерт тәкъдим итә. Жырла, жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк. Жырлаокига барырга кирәк. Руслан Кираметдинов, Эльмира Нагыймова, Рөстәм Закиров, Алсу Абылханова, Илназ Минвалиев, Зөфәр Хайретдинов, Мөнир Рахмаев, Хәмдүнә Тимиргалиева, Дина Рафаил Латыйповлар һәм башкалар. 22 апрель филармония. Жырлаоки концертына рәхим итегез. 297 43 77. Зур шәһәрнең зур залында елның иң зур концерты. Татар эстрадасының тонылган җырчылары кызыл келәмнән узачак. Ринат Рахматуллин, Иркә, Илназ Бах, Артур Марат, Хәмдүнә Тимиргалиева, Хәлидә Бигичева, Гүзәл Уразова, Фирдүс Тимаев һәм башкалар. 28 апрель Уникс. Зур концерт. 297 43 77. Сизесезме? Нинди күңелле тирә-якта.
Моның сәбәбе әлбәттә яз килүдә. Бу язны онытылмаслык итәргә тырышыгыз.
Bakışlarım sığınmav bilen sağış kapladı. Yürek türündeki saf hislerinin senin gururluğun çoktadı. Sağınırsın Ali yıllar uzgaş, meni yo'qotgan kuni. So'ng bo'lar shul vaqtda endi mening yurak tepmasin Yalgışını yurama yazmışqa, bəxtini özün düşürdün. Sağınırsın əli yıllar uzgaş, ökünürsün ləkin sığınır. Sağınırsın əli yıllar uzgaş, meni yo'qotgan kuni. So'ng bo'lar shul vaqtda endi mening yurak tepmasin Sağınırsın Ali yıllar uzgaş, meni yo'qotgan kuni. So'ng bo'lar shul vaqtda endi mening yurak tepmasin mening yurak tepmasin mening yurak tepmas sen. Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр сәхнә арты тормышы, гримсыз артистлар. TMTV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-біз тапшыруы. Сәлам. Телне динне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч пычмак бәлеше пешереп, пикеш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыйырында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта, утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә,
saklap yaşar üçün Jirdegi yıldızların Uğan tırış bulsun her şah Ağıl yigit kızları Gürlep bakıpına dursun Tatarның ağılları Gelişten de korkmayız Biz bit ağıl kızları Uttayan bir suda bay Ağılның yıldızları Ağılны gül bakşaydı Kızlarның bulğanları Şəhərni də yəmləndir Ağılның uğanları Bir işten de korkmayız Biz bit ağıl kızları Biz bit ağıl kızları Biz bit ağıl kızları Wow wow apparam Wow wow apparam Wow wow apparam Wow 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 apparam Wow wow apparam Wow wow apparam Wow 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 Yerden tırsam kende şulay Bakşağa tırşak üzüm Yüreğimnin yanıgan şağı Bir Rabbim seni bir tüzüm Yanlarına aşıp gillem Öpsin mine übele Senin belen rahat mine Kışağıma kirele Yanlarına aşıp gillem Öpsin mine übele Senin belen rahat mine Kışağıma kirele Yanık eyde ikev berge Mekebet uşağında Bılbıllar bulup sayraşıp Safsiyu kışağında Yanlarına aşıp gillem Öpsin mine übele Senin bilen rahat mine Kışağıma kirele Yanlarına aşıp gillem Öpsin mine übele Senin bilen rahat mine Kışağıma kirele Sen bitmeyinin birden birim Birden birim bir günüm Sen bulğanға meni bakıtlı gülgünüm Yanlarına aşıp gile Öpsin meni übele Senin bilen rahat mine Kışağıma kirele Yanlarına aşıp gillem Öpsin mine übele Senin bilen rahat mine Kışağıma kirele Yanlarına aşıp gillem Öpsin mine übele Senin bilen rahat mine Kışağıma kirele Kışağıma kirele
Салават Миниханов. Һәм мин гүзәлем. Сезне телепортациягә чакырабыз. Бу безнең өр-яңа шоу тамаша. Мондый концертны сезнең әле күргән юктыр. Килми калмагыз. Узакламый сезнең шәһәрдә. 0+. Вредители атакуют, а борьба с ними не приносит ощутимых результатов. Они появляются снова и снова. Как-то вечером я проснулся, захотел выпить водички. Захожу на кухню, там бегают тараканы. Вот ходили, мучились со всякими средствами, пытались побороть эту проблему. Решение есть. Pest Reject – универсальный прибор нового поколения, который навсегда избавит ваш дом от грызунов и насекомых. Мыши, крысы, тараканы, жуки, муравьи, комары, пауки и мухи. С Pest Reject вы избавитесь от них раз и навсегда. Я поспрашивала всех своих знакомых, всех друзей, и мне посоветовали прекраснейшую вещь. Вот этот Pest Reject. Вот, я его заказала, и у нас сейчас никаких проблем вообще нет. Эффективность прибора основана на двух принципах воздействия. Ультразвуковые колебания отпугивают летающих насекомых, а электромагнитные импульсы негативно воздействуют на нервную систему грызунов и насекомых, создавая неблагоприятную для них атмосферу и не вызывая эффекта привыкания. Импульсы передаются по электропроводам, и грызуны и насекомые не могут вычислить источник опасности. Опасной кажется вся территория. Инстинкт самосохранения заставляет их как можно скорее покинуть опасное место. Нам друзья посоветовали купить Pest Reject. После приобретения мы его включили, и в течение недели мы обнаружили, что тараканов нет. Pest Reject я советую всем. Он избавил нас от тараканов. Он действительно работает. Теперь вы сможете избавить свой дом от грызунов и насекомых самостоятельно, без всякого риска и лишних затрат. Пользоваться просто невероятно удобно. Его воткнул в розетку, и все, он работает. И самое приятное, нет ни запаха, ни грязи, ни мертвых насекомых. А еще он совершенно безвреден для моей кошки. Еще заметили, что он даже совсем не тратит никакой электроэнергии. Современные исследователи нашли принципиально новый подход к решению проблемы и разработали прибор Pest Reject. Одновременное воздействие ультразвука и постоянно меняющихся электромагнитных импульсов передают насекомым тревожные сигналы, нарушая их жизненный цикл. Такое воздействие не вызывает эффекта привыкания. Ваше жилье больше не кажется грызунам и насекомым привлекательным, и они спешат покинуть опасное место навсегда. С Pest Reject ваш дом только ваша крепость, и никаких незваных гостей. Попробуйте и вы. Избавьте свой дом от грызунов и насекомых с универсальным прибором Pest Reject. Бик күп йөрдем матур болыннарда, чәчкәләрен генә өзмәдем. Шул чәчкәләр бүләк итәр өчен сиңа килер юлны белмәдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән-берем сине тиңләдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән-берем сине тиңләдем. Зәңгәр күк йөзендә кыр казылары сәлам биреп безгә очалар. Алар гүя шиксез яратудан, мәхәббәттән күкне кочалар. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмыш
koşar için birden birim sine dinledim. Ömrüm boyu yıldız arasından Künlüm bilen seni izledim. Yazmışıma bəxit koşar için birden birim sine dinledim. Ormanlarga kirdim adaşımadım. King sularda yüzdüm batmadım. Seni küttüm sina yugurib keldim. Saf mehabet sina sakladım. Ömrüm boyu yıldız arasından Künlüm bilen seni izledim. Yazmışıma bəxit koşar için birden birim seni dinledim. Ömrüm boyu yıldız arasından Künlüm bilen seni izledim. Yazmışıma bəxit koşar için birden birim seni dinledim. Şişmegine bulup başlansa da yarlarına sıymay ağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gittiler yamansın. Şaşalar iki kaynar yürek yarlarında anın kiş bulgaç. Yaraya bara güzel yaşlek ömür uzak uyağım su. Sarı kızlar inne kulun suza
tvonline.ru Татар музыкаль телеканалы TMTV'нең рәсми сайты. Өр-яңа клипларны беренчеләрдән булып күр. Хит парадларда тавыш бир. Кайнар яңалыклар белән таныш. Яраткан телеканалыңда үз ролеңне тап. tvonline.ru Без сине инде көтәбез. Senden kaçıp yürüm gitmin nişe yıllar Aktı sular üttü yazılar bayram yıllar Sen yürüysen artlarından bir sağalar Bakıt kütken yürek kayındı yaralar Yalnızlık kilme yakın time canına Işın kılamız gelenem senin yanda İki yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikensin sen ağında İki yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikensin sen ağında Diliştesin rizalaşır Yol ışkına tırık kalıda kolpadaşır Gülagesi bulup yürüme yazmışımlar Min okuşa bular idim akışımdan Yalnızlık gilme yakın time canına Işın tuğamız gelenem senin yanda İki yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikemsin sen ağında İki yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikemsin sen ağında Yıldızımdan bular idim bir yıldızı Par qanatı bular idim öz yarımı Minip gitken yalğızımның tine bular Bakıtlısı bular idim yıllarımdan Yalnızlık kilme yakın time canına Işın tuğamız gelenem senin yanda İki yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikensin sen ağında Yalnızlık kilme yakın time canına Işın tuğamız gelenem senin yanda Yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikensin sen ağında İki yalnız iki jirde bu dünyada Kıyın bulmaz mikensin sen ağında Uçraşasıydı dersin bu dünyada Kavuşasıydı dersin bu dünyada Яшьләр язны ярата, чөнки яз алар кебек гел яшь. TMTV каналында кабатланмас яз.
барын dünya bitul табышыма яшәргә тырышабыз табышматтан калышыма яшибез әле яшибез без булсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга яшибез әле яшибез без булсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга нинди матур дөньябыз ла нинди якты көнебез тоеп бәхет мизгелләрен җырлап тора күңелебез яшибез әле яшибез без булсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга яшибез әле яшибез без булсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга булсын диеп яшибез бит булсын диеп янабыз үзебезнең артыбыздан якты юллар салабыз яшибез әле яшибез без булсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга яшибез әле яшибез без булсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга бәхет шатлык куаныштан тормыш гөрләп турсынга тормыш гөрләп турсынга Яңа эмоцияләр ташкыны, грандиоз тамаша. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех Сервис, Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә, Майский теплицалар комбинаты, ел әйләнәсе витаминнар. 6+.
Yalğızmın deyip yaş dökme, sağışlı otlar yutuğu, tügülder belki köpke. Bu mıydırla sayrar kuşnun konmay turgan tal tirek, nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek. Bu mıydırla sayrar kuşnun konmay turgan tal tirek, nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek. Söndürse de durmuş uşaklarını, jırlasan jırla bıyıp söylemem zarını. Bu mıydırla sayrar kuşnun konmay turgan tal tirek, nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek. Bu mıydırla sayrar kuşnun konmay turgan tal tirek, nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek. Yalğızlığın salqınında xəyal qışın ölməsin, ışan gelir günlərinə, ümitlərin sönməsin. Bu mıydırla sayrar kuşnun konmay turgan tal tirek, nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek. Bu mıydırla sayrar kuşnun konmay turgan tal tirek, nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek. Nişik bəxtin tabalmasın, üzülüp suygan yürek, üzülüp suygan yürek. Sen de yuvalasın durmuş dalalarında. Mingerlegen sınov bire Yakmış balalarına, yaralarga dava izlep, şit bakşaga küz düştü. Şeşek diye bizgen idim, şunun utuna piştim. Yaralarga dava izlep, şit bakşaga küz düştü. Şeşek diye bizgen idim, şunun utuna piştim.
шәшәк сүрелді. Сынаулардан өшіп туңып, мұң сағышқа түрілдім. Утлы шәшәк янар шәшәк, күрші бақшада тұрсын. Түслері ұңған болса да, өзіңнің шәшкәң болсын. Şeşek beyleminlen güne Tırsaydı yazmışlar Buldu indi yuğaltkan şak Buldu indi tabışlar Yapayalğız kalganda da Ümitini yuğaltma Şeşeklerde çağa fayşak Қышытқанда юлата Япа-ялғыз қалғанда да Үмітіңні юғалтма Шәшәклерде шаға қайшақ Қышытқанда юлата Yapayalğız qalğanda da Ümitіңni юғалтма Шәшәклерде шаға қайшақ Қышытқанда юлата Утлы шәшәк янар шәшәк Утлы шәшәк янар шәшәк TMTV каналында топ-клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит-парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш. Төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит-парадка син дә үз өлешеңне керт. 16+. Yazlar kilde Üz kaderin belep Süyü bulup girdi köngülge
Sıra kelip Sina sıkılanamın Ey güzel kızıma dur buysını Şeref kızımı deyip Yalvaş uylağanımın Sen güzel kız tatar sılığı Aşık buldu güngel Yüreğimini duymayayım Sikimli gözlerden nazları Şeref kızı tügel Üzümüzde şunday Matur kızlar Tatar kızları Hazır günüm tünün Seni sağınamın Yüreğime gene buysuna Şeref kızım tügel Min bir şulay kaman Tatar kızı seni sağınam Aşık buldu güngel Yüreğimini duymayayım Sikimli gözlerden nazları Bizde şunday Matur kızlar Tatar kızları Aşık buldu güngel Yüreğimini duymayayım Sikimli gözlerden nazları Şeref kızım tügel Bize bizde şunday Matur kızlar Tatar kızları Ömürlükə deyip Seni sayladım min Keleş bulursun deyip uyumda Şeref kızım tügel Seni yaratırman Yarım itip gümür boyuna Aşık buldu güngel Yüreğimini duymayayım Sikimli gözlerden nazları Şeref kızı tügel Bizde şunday Matur kızlar Tatar kızları Aşık buldu güngel Yüreğimini duymayayım Sikimli gözlerden nazları Şeref kızı tügel Bizde şunday Matur kızlar Tatar kızları Şeref kızı tügel Bizde şunday Matur kızlar Tatar kızları Matur kızlar Tatar kızları Yarsı biledi canımdı Bu yarsı davuldan kışlere Nice yıl yaşap da suyunu Bilmegen iken bit bu yere Utqa sal, suğa sal sen mine Üzüngde birdirlep yanalı Üzüme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı Utqa sal, suğa sal sen mine Üzüngde birdirlep yanalı Üzüme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı
Başlarım eğlensin süyüde Sen beni bəxtli itəli Yanımda kalmasan kalmasın Yandırıp bulsa da gidəli Utqa sal, suğa sal sen beni Üzüngdə birdirləb yanalı Üzümə bulmasan bulmasın Yanımda yaz bulup kalalı Sen beni yaşarttın, yaşlattın Dilemim yansının tınğana Görmesem min seni dünyada Yaratmı giderse bulganmın Utqa sal, suğa sal sen beni Üzüngdə birdirləb yanalı Üzümdə bulmasan bulmasın Yanımda yaz bulup kalalı Utqa sal, suğa sal sen beni Üzüngdə birdirləb yanalı Üzümə bulmasan bulmasın Yanımda yaz bulup kalalı Üzümə bulmasan bulmasın Yanımda yaz bulup kalalı Üzümə bulmasan bulmasın Yanımda yaz bulup kalalı Язда гына түгел, елның һәр фасылында тормышка шатланып яшәгез. Сез бәхетле булырга тиеш. Яш гомерне ике килмейдиләр Бер килгәне китми калгандар Без күрәсе шаулы язлар әле Ямлы җәйләр һаман алдадыр Безне әле яңа таңнар көтә Барар юлга киртә куймаган Яшигәле Yaktı dünya bizden Biz dünyadan eli duymağan Bizni eli yana tonlar küte Varar yolga kirte koymağan Yaşı geldi yaktı dünya bizden Biz dünyadan eli duymağan Jeylerinde uzamadık biz Salgın küzü eli kilmegen Duz işlerge büle gider işin Kungül şeşkeleri şingmegen Bizni eli yana tanlar küte Varar yolga kirte kuymagan Yaşı geldi Yaktı dünya bizden Biz dünyadan eli duymağan Korkutmilar bizni jil davullar Korkutmilar başı salkınlar Yüreklerde tuğan küngüller
Gözlerini eritirlek Baynar yolkun var Bizni eli yana tağlar küte Barar yolga kirte kuymağan Yeşigeli yaktı dünya bizden Biz dünyadan eli duymağan Bizni eli yana tağlar küte Varar yolga kirte kuymağan Yeşigeli yaktı dünya bizden Biz dünyadan eli duymağan Yeşigeli yaktı dünya bizden Biz dünyadan eli duymağan Biz dünyadan eli duymağan Biz dünyadan eli duymağan Яшьлегемнең бер ялгышы булып Яфрак төсле төштең өзелеп Урманнарга кереп адаштым да Сары тискә калдың күренеп Әйтегезче җилләр җәйләр кайда Бик сагынам кояш җылысын Язмышыма мин җәйләрдән башлыйм Син язларда мәңге калырсың Яшьлегемнең бер ялгышы булып Ак карларга калдым күмелеп Салкыннарда түнеп ишедем дә Бураннарда йөрим керенеп Әйтегезче җилләр җәйләр кайда
Татар музыкаль телевидениесі. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Иртәнге 6 мин чыгам клубтан, мигрәп башлар әйләнә. Бүтенге хистән чибәр кызлар минем янда, янә шәһәр вакытта. Мин мажор, тыңла минем сүзне, минем җырны кине. Син дурак, кем дурак? Уф дип әйтмә миңа бер кайчанда. Әти көчле, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Телефон шалтырый. Алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бер звонок. Вопрос решен. Әтитекә. Мин мажор. Җырлагыз. Мин җырлыйм. Бигез. Мин дим. Бу дөнья безнең өчен, ә син кем? Гитарист уйна. Мин мажор. Вау, мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Белем югары, телләр беләбез, 1, 2, 3-не, 4-не. Бүген монда, иртәгә кайда яхшы без шунда. Әтитекә, мин мажор. Мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Мин басамын газга. Түрәләр башы игезәйдә, 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Мин басамын газга. 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Сиңа гына
Jiller gene bilsin sen bilme. Yaşren gene üzülüp suyuğunu. Jiller gene bilsin sen bilme. Sen ağına degen bu nazlarım Keşke bulup jilgesi bile. Sen ağına degen bu nazlarım Keşke bulup jilgesi bile. Yaşren gene üzülüp suyuğunu. Şeşkelerge silim seni bilme. Yaşren gene üzülüp suyuğunu. Şeşkelerge silim seni bilme. Sen ağına degen bu sözlerin jırın bulup jilgesi bile. Sen ağına degen bu sözlerin jırın bulup jilgesi bile. Yaşren gene üzülüp suyuğunu. Min jırlarga saldım seni bilme. Yaşren gene üzülüp suyuğunu. Min jırlarga saldım seni bilme. Yaşren gene üzülüp suyuğunu. Min jırlarga saldım seni bilme. Min jırlarga saldım seni bilme. TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Театральная солянка! Ленар Сайфиев, оуыл председателі! Лейсен Гимаева кімнен бала күті? Елназа Бақыландыш Неванжанованы сыйыр сауырға үйреті. Хамдуна Тимирғалиева 7-ші топқыр кәләш! Бүтін оуыл бірләшіп Илдар Ахматовны үйлендірі. Келіннәр деп исемленген театраль солянка. 19 апрель Әлмәт, 21-і Түвән Кама. 6+. Татарча солянка концертына рәхим итегез. Ландыш, Илдар Ахматов, Лейсан Гимаева, Индива, Ленар Сайфиев, Эльвира Хамматова, Гүлназ Сираева, Ришат Фазлиахметов һәм башкалар. 6 апрель. Казан. Юность мәдәният йорты. 6+.
Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Kazan Worlds төркеме һәм Иркә берләшәләр. Тере тавыш, җанлы музыка уен кораллары. 6 апрель. Пирамида. 5-700-700. Ah susadım nazlarına. Kar kozlarına yaret kiri koy yanarıma nazga mahrum yalğız canım dilmire nazlarıma ak susadım nazlarıma suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey Kişin yatsam, irten tursam, süngene uylarımda canım deyip yürde giden güderip kollarına ak susadım nazlarına suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey ak susadım nazlarına suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey Yey bulsa da yalgızlıktan bızlanıp canım tuğma yaşatma meni tilmirtip nazının yalasına ak susadım nazlarına suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey ak susadım nazlarına suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey Ah susadım nazlarına suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey Ah susadım nazlarına suğa susagan gidey yok bir kişim bu dünyada nazıyda göşesindey nazıyda göşesindey İlendirge kirek, ilendirge kirek. İlendirge kirek, takılarıma karım ettim içinde. Öyle koyma tı beyler nasıl mı? Ana cırçı güzelimle ondan koy. Kişi güldürtmeyin deyin, şırşı güzelim kim deyin. Ana bir baban urlansın, kaçtalı, bulmakanlar. Baba ilen, da bay tır. Ben sizin çeyişime ne muhtele? Bak, babacık, şikaya, bak. Güzel ol, kaç, bak. Bilsen yürü sügenim Nişik yana yüreğim Seni yine uylap ötemirim günlerim Sensiz olgan kişlerde
Йоклый алмыйм һичләрдә. Сынама җаным кертмә һич мине гүреләргә. Кил, кил, кил яныма сөйгәнем, бел, бел, бел җанымның килгәнен. Син генә бит минем гомерем, өметем, бәхетем. Кил, кил, кил яныма сөйгәнем, бел, бел, бел җанымның килгәнен. Син генә бит минем гомерем, өметем, бәхетем. Синнән башка бу җирдә яши алмам бер көндә. Күрәсем килә сине өнемдә төшемдә. Сөю тулы хисләрдә яратышып гомергә. Яшәсәк иде дигән теләкләр күңелдә. Кил, кил, кил яныма сөйгәнем, бел, бел, бел җанымның килгәнен. Син генә бит минем гомерем, өметем, бәхетем. Кил, кил, кил яныма сөйгәнем, бел, бел, бел җанымның килгәнен. Син генә бит минем гомерем, өметем, бәхетем. Кил, кил, кил яныма сөйгәнем, бел, бел, бел җанымның килгәнен. Син генә бит минем гомерем, өметем, бәхетем. Кил, кил, кил яныма сөйгәнем, бел, бел, бел җанымның килгәнен. Син генә бит минем гомерем, өметем, бәхетем. Өметем, бәхетем. Әби дим, менә гүзәлем. Күңелең булдымы инде? Ой, матур сибәр икән. Ну, миңа җитмәйин бабайны. Шаклар җитә, җәй башлана.
шоқлар жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры төгілген нендей матур шоқлар жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры төгілген Миннән ни өчен язны яратасың дип сорасалар, мин аны барысы өчен дә яратам дип җавап кайтарыр идем. Йырақ юллар үтіп еллар, диңгезләргә барып йылар, Урал узалар тауларны, кисеп үтә биек ярларны. Сиңа барам, барган саен ерагая минем арам. Бер диңгезгә ахан ике елга сыман, Ағасын айрым миндә ағам маман. Сиңа барам, барган сайын ерагая минем арам. Бер диңгезгә ахан ике елга сыман, Син ағасын айрым миндә ағам маман. Көн артыннан шулай көн килә, ак болытлар мине көтмиләр. Хатлар язам, ләкин язган хатлар никтер сиңа барып җитмиләр. Син минеке, Сүнсә утлар сүнсен тик сүнмәсен. Үтә димә гомер бушка маман көтеп, Мин кайтырмын сиңа ерак юллар үтеп. Юллар һаман сиңа илтмиләр, ак болытлар мине көтмиләр. Хатлар язам, ләкин язган хатлар никтер сиңа барып җитмиләр. Сиңа барам, барган саен ерагая минем арам. Бер диңгезгә ахан ике елга сыман, Син ағасын айрым миндә ағам маман. Сиңа барам, барган сайын ерагая минем арам. Бер диңгезгә ахан ике елга сыман, Син ағасын айрым миндә ағам маман. Бер диңгезгә ахан ике елга сыман, Син ағасын айрым миндә ағам маман. Син ағасын айрым миндә ағам маман.
TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Тратите целый день у плиты, чтобы приготовить блины на всю семью? Не успеваете оглянуться, как все уже съели и надо начинать заново? Вам знакомо это? Теперь готовить ваши любимые блинчики стало намного легче. Готовьте блины для всей семьи легко и просто с удивительно практичной и легкой в использовании блинницей от швейцарского бренда Делиман. Без лишнего беспорядка на кухне вы сможете приготовить целую стопку идеально круглых блинов всего за 3 простых шага. Раз. Окуните блинницу в емкость с заготовленным тестом, которую вы получите в подарок, и досчитайте до 5. 2. Достаньте ее, подождите пару секунд, переверните блин и поджарьте до золотистой корочки с другой стороны. 3. Подавайте на стол. Идеально круглый блинчик, приготовленный практически без масла, такой же вкусный, как в детстве. Готовьте блины для всей семьи легко и просто с удивительно практичной и легкой в использовании блинницей от швейцарского бренда Делиман. Блинница готовит в 2 раза быстрее, чем обычная сковородка. При этом ничего не пригорает, не прилипает, и раз за разом получаются идеальные блины красивой круглой формы. К тому же она работает от электричества, а это значит, что вы не зависите от плиты и можете готовить ваши любимые блины где угодно. А готовить с блинницей от Делимана – одно удовольствие. Сковорода легкая и безопасна в использовании. Благодаря своей системе нагрева блинница поддерживает идеальную температуру для создания блинчиков. Вот почему они не пригорают и остаются ровными по краям. И что прекраснее всего, они все выглядят одинаково, просто изумительно. Побалуйте себя и близких блинами на молоке, сгущенке из шоколада, на муке из овсяных хлопьев или гречки. И еще много новых аппетитных рецептов. Всего несколько мгновений, и перед вами любимые блины со сметаной, икрой и вареньем или новыми неожиданными начинками, например, тропическими фруктами, сырами и лесными ягодами. Закажите блинницу от Делимана и получите в наборе емкость для теста бесплатно. Но это еще не все. Позвоните сейчас, и мы добавим к вашему набору жиропрочную кулинарную кисть для нанесения масла ценой 900 рублей, которая только сегодня станет вашей всего за 1 рубль. Вы получаете все, что нужно для приготовления идеальных вкусных блинчиков по невероятно низкой цене. Всего за 2499 рублей. У вас еще нет этой чудесной блинницы? Станьте одним из 25 тысяч довольных покупателей уже сейчас. Побалуйте себя и близких блинами на молоке, сгущенке из шоколада, на муке из овсяных хлопьев или гречки. И еще много новых аппетитных рецептов. Готовьте их за 3 простых шага. Окуните, поджарьте и подавайте на стол. Так вкусно, что даже бабушка рекомендует. Göresin sin minim düşlerime, Ümesin siyuh hislerine. Orayından azlı gözlerine, Tınğı bir miyalar yüreğime. Seni gine canım, seni gine siyem, Sindi bata minim danlarım. Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sinsigen yarım. Seni gine canım, seni gine siyem, Sindi bata minim danlarım. Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sinsigen yarım. Merhabetka аңа күп кирәкми, бары тик бер сүз генә җитәр. Сөям сине, сөям җаныкаем, күңел һаман сине эзләп көтәр. Сине генә җаным, сине генә сөям, Син дип ата минем таңнарым. Мин аңына
Dirilep yanıyıq əli Sikelteli yolunu birgə uzib Gürləşib canım yaşıyıq əli Sinigindən canım, sinigindən siyem Sindi bata minim tanlarım Min ağında biye, barı min ağında Yaratılgan sinsigen yarım Sinigindən canım, sinigindən siyem Sindi bata minim tanlarım Min ağında biye, barı min ağında Yaratılgan sinsigen yarım Min ağında biye, barı min ağında Yaratılgan sinsigen yarım Bas bas katı bas ayakların dolmasın Bas bas nığırak bas bir köngülüm duymasın Buzlu yaşlık mizgelim deyip bu günlerge kalmasın Ötük gitti ömürüm deyip utanırlığın bulmasın Buzlu yaşlık mizgelim deyip bu günlerge kalmasın Ötük gitti ömürüm deyip utanırlığın bulmasın Bas bas akın bas kanatların cilpensin Bas başıma bas yüreklerini jilketsin Sağışlarını taratırlık dertli keyler sivilsin Mıngsızlarga mınlar berip şuşu küye biyilsin Sağışlarını taratırlık dertli keyler sivilsin Mıngsızlarga mınlar berip şuşu küye biyilsin Bas bas duyu bas idemleri bilgilsin Bas bas ışığı bas tuzanları birikilsin Karmunşunun parmakları düğmelerden yıgırsın Büyümüşe oturganlar tüze olmayı bilsin Karmunşunun parmakları düğmelerden yıgırsın Büyümüşe oturganlar tüze olmayı bilsin Bas bas taza bas unganlığın könümsün Bas bas jittiz bas jittizligin könümsün Seni kürgen kızların da başkaları eğlensin Aşık bolun büyüğüne köngülleri beylensin Seni kürgen kızların da başkaları eğlensin Aşık bolun büyüğüne köngülleri beylensin Bas bas katı bas ayakların dalmasın Bas bas nığırak bas büyük köngülün duymasın Buzlu yaşlık mizgelim deyip bugünlerge kalmasın Ötük gitti ömürüm deyip utanırlık bulmasın Buzlu yaşlık mizgelim deyip bugünlerge kalmasın Ötük gitti ömürüm deyip utanırlık bulmasın Buzlu yaşlık mizgelim deyip bugünlerge kalmasın Ötük gitti ömürüm deyip utanırlık bulmasın Buzlu yaşlık mizgelim deyip bugünlerge kalmasın Ötük gitti ömürüm deyip utanırlık bulmasın
50 меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит-парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+. Исемнәрең таң йылдызы, әле тудыңмы таңда? Арабызда сөю күпере, икебез ике ярда. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бит. Һәр ярда берәр йылдыз. Болындагы чәчәкләрне сиңа дип җыйдым таңда. Ниләрдер җырлады чишмә, ни тыңламадык шунда. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бит. Һәр ярда берәр йылдыз. Дәрьяга кырказы ялгыз, ялгыз төшкәндер таңда. Карада шул кырказына, минем хәлемне аңла. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бит. Һәр ярда
Почему любимые джинсы стали неудобными? Какие недостатки мешают вам носить леггинсы? Как скрыть под одеждой дряблые ягодицы и некрасивые складки на талии? И где найти такую одежду? Представляем новый товар Slim Jeggings. Это и леггинсы, и джинсы одновременно. Неважно, какой размер вы носите или какая у вас фигура. Они моделируют форму вашего тела, и вы выглядите стройнее, привлекательнее, а лишние килограммы скрыты. Очень сложно иногда найти подходящую одежду. Без джинсов, я вообще не могу представить жизнь. Если я иду в магазин за джинсами, 60% того, что нам предлагается, просто совершенно выпадает у меня из внимания, потому что это джинсы с низкой посадкой. То ли дело джеггинсы. Мне всегда в них удобно, я себя чувствую в них уверенно. У них очень комфортная средняя посадка. Я знаю, что если я даже присела, нагнулась зачем-то, у меня никогда нигде ничего не будет видно, потому что джеггинсы не только принимают форму его тела, но они ее корректируют, подтягивают где нужно, в общем, делают ее идеальной. Представляем вам Slim Jeggings. Моделирующий эффект, удобно как в леггинсах, выглядят как джинсы. Выглядите более стройный и подтянутый. Моделируйте свое тело, приподнимайте и визуально укрепляйте ягодицы. Секрет заключается в идеальном регулируемом широком поясе, который охватывает талию и визуально скрывает жировые складки, благодаря революционно новому материалу, который скрывает неровности, визуально разглаживает кожу, скрывает жировые отложения на животе, талии, боках, бедрах и ногах. Тело выглядит более стройным и подтянутым. А самое главное заключается в том, что Slim Jeggings придают форму ягодицам и приподнимают их. Теперь у вас идеальное тело. Стоит только захотеть. Slim Jeggings делают вас привлекательными. Кроме того, они модные и удобные. Джеггинсы не ограничивают движение. На них нет молний, пуговиц или швов, причиняющих дискомфорт. А благодаря усовершенствованной ткани под джеггинсами не видны контуры нижнего белья. Звоните и заказывайте леггинсы Slim Jeggings. Только в рамках этого специального предложения вы получите комплект из 3 Slim Jeggings по невероятной цене. Звоните и заказывайте стильные и удобные леггинсы Slim Jeggings по невероятной цене. Наслаждайтесь удобством, как будто на вас надеты леггинсы. Будьте стильными в этих джинсах с моделирующим эффектом. Закажите комплект леггинсов Slim Jeggings 3 классических цветов, которые будут отлично сочетаться с вашей любимой одеждой. Не пропустите это удивительное предложение. Звоните и сделайте заказ прямо сейчас. Мин язны яратам. Кызлар кыска, итәкле күлмәкләр кия башлый. Иң матур кызлар TMTV каналында. Bizning oq baxtimizdan jaygi tonglar kunlasha, baxtli bo'lamiz deyib gul shashaklar indasha. Sandug'ashlar ko'kdan soyri bizning matur baxshada, soyrilar olar qadrlim sof muhabbat turunda. Muhabbat ko'zingda, muhabbat bor ekan so'zingda, muhabbat ko'zingda, muhabbat bor ekan so'zingda.
Аяна миләш мәхәббәттән көзге сагышларга бирешми. Соңга калды диеп кавышырга мәхәббәттән качу килешми. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Яшьләрне туу җиләләре сибелгәннәр сине юлларга. Яшакларым узды инде диеп, иртәрәктер әле җырларга. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Мәхәббәттә соңга калдык диеп зурлама. Яшьләрем узды инде диеп, иртәрәктер әле җырларга. Соң түгелдер әле, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Соң түгелдер әле, соң түгел, яби яш әле, безнең дә күңел. Яби яш әле, безнең дә күңел. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю чак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ялдылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Мин һәр туар таңда гашыйк булам сиңа, Ходай бәхетен күкәсенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине,
чаклары, койнар кочакларың, шыңга ашкан татлы хыяллар. Мәхәббәтне сакла, өметләрем акла, гомерлеккә өзлеп сөйгән яр. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз терләсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз терләсен. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер. Яшьлек елларымны кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килә икән, көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетем син генә. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш.
yazmış. Sihri nurlar sevib shashaq ota shashgan tonglarida savdoshlari bilan go'yo nozlasha dunyoga yerdagi bor oshiqlarga baxt tilaylar do'stlar oq liliya shashaklari Muhabbatning belgisi Xush esli nazlı gullar Liliyalar sizga baxt tilaylar Ayrılmasın yaratgan Yuraklar ixlos bo'lsin suyular Oq liliya tesli Oq bo'lsin baxtlar Yorlarning Va'dalari dalsin Umid uzilmasin Porlarining Tojlarina qiziqib bik Shashaklarga tegmagiz Suyuq hisi shashga simon Bir soqlab yashagiz Xush esli nazlı gullar Liliyalar sizga baxt tilaylar Ayrılmasın yaratgan Yuraklar ixlos bo'lsin suyular Liliyalar Liliyalar Oq baxtlar dilaylar Xush esli nazlı gullar Liliyalar sizga baxt tilaylar Ayrılmasın yaratgan Yuraklar ixlos bo'lsin suyular Xush esli nazlı gullar Liliyalar sizga baxt tilaylar Ayrılmasın yaratgan Yuraklar ixlos bo'lsin suyular Татарча солянка караоке концерт тaqdim etadi. Жырла, жырла деп айтасыз сізге нинди жыр керек Жырлаокеға барырға керек Ruslan Kirametdinov, Elmira Nag'imova, Rustam Zakirov, Altu Abulxanova, Ilnaz Minvaliyev, Zufar Xayriddinov, Munir Rahmayev, Hamduna Timirg'aliyeva, Dina Rafael Latipovlar ham boshqalar. 22 aprel Filarmoniya Jırlaoke konsertına rahim etiniz 297 43 77. Зур шәһәрнең зур залында елның иң зур концерты. Татар эстрадасының тонылган җырчылары кызыл келәмнән узачак. Ринат Рахматуллин, Иркә, Илназ Бах, Артур Марат, Хамдуна Тимиргалиева, Халида Бигичева, Гүзәл Уразова, Фирдус Тимаев һәм башкалар. 28 апрель. Уникс. Зур концерт. 297 43 77. 14 апрель. Пирамида. Ойфара концерты. Bu яңа уровень. 6+.
Сағышыланыма мен яныңда болмағаныға сағышыланыма яфрақлар құйылғаныға сағышыланыма күзгі желлер ялағаныға сағышыланыма кешен құяш байығаныға сағышыланыма құяш байығаныға құйыр шығышына қарап келе бар алға жер сулашы білен сулап атыла таныға сүйгімерің ол берілген бір тапқырға атла алға бары көрме бұрылып артқа Сағышланыма бір кім сені аңламаса түні қараңғысында бір өзің қалсаң сағышланма бір мезгілдей ғұмырың өтсе сағышланыма шешелеріңні жиллер сүтсе сағышланыма шешелерің сүтілсе құяш шығышына қарап кел бар алға жер сулышы белен сулап атыла таңға сүйгімерің ол берілген бір тапқырға атла алға қары көрме бұрылып артқа Сағышланыма келер әлі тағын yazılar Сағышланыма құяш нұры сенен азылар Сағышланыма нұрлар шешімі атса таңынар Сағышланыма бұл жерде өз орының бар Сағышланыма бұл жерде орының бар Құяш шығышына қарап келе бар алға Жер сулышы белен сулап атыла таңға Сүйгімеріне ол берілген бір тапқырға Атла алға қары көрме бұрылып артқа Атла алға қары көрме бұрылып артқа Атла алға қары көрме бұрылып артқа Yaratmadım bütten birevne de Yaratmam da indi göresin Göz aldıma bəxtlərim bulur Tiksin güne barıb gilesin Xəbərlərin yok şu sələmində Anlatırğam ələ isəbən Otlar salıb gittin yüreğime Nişləvən bu irkəm nişləvən Yanmaz idi yürek, yanmaz idi Süyem digen sözün bulmasa Yanmaz idi yürek, yanmaz idi Sağışlarım sünnet yoğalsa Yanmaz idi yürek, yanmaz idi
Ағысы келі көңіліне Қалмағансың дейіп өтәнге Қайталасың әлі қайтам дейсің Мен ғөмірге әзір көтерге Янмас иді йөрәк, янмас иді Сөйем деген сөзің болмаса Янмас иді йөрәк, янмас иді Сағышларым сүннәп юғалса Янмас иді йөрәк, янмас иді Сөюләрдән күңел туялса Янмас иді йөрәк, янмас иді Бір ялғызы әгәр булалса Янмас иді йөрәк, янмас иді Сөйем деген сөзің болмаса Янмас иді йөрәк, янмас иді Сағышларым сүніп юғалса Янмас иді йөрәк, янмас иді Сөюләрдән күңел туялса Янмас иді йөрәк, янмас иді Бір ялғызы әгәр булалса Дуслар, яз килде. Сез акыллырак булырсыз һәм бу язны интернетта утырып үткәрмәссез дип ышанам. Очраштырды безне салкын кышлар Айырмасын иде ямлы язлар Назласын әлі жылы жәйләр Сакласын безне сары күзләр Син бит минем тутты кышым Кабыз икші сөйүтән Кулларыңны бир кулыма да Ышыгалы бергә кышым Син бит минем тутты кышым Кабыз икші сөйүтән Кулларыңны бир кулыма да Ышыгалы бергә кышым Мин теләдем сине очратырга Мин теләдем сине күрергә Теләгәннәр чын аша икән Мин телимен сине сөяргә Син бит минем тутты кышым Кабыз икші сөйүтән Кулларыңны бир кулыма да Ышыгалы бергә кышым Китер кышлар, җитәр язлар тагын Мин китмәмен кышлар ардыннан Мин калырмын синең
яраткан кешин мени булып. Сен бит меним тутты кышым, кабыз екші сөйутан. Куларыңны бир кулыма да, ышыгалы берге кышым. Сен бит меним тутты кышым, кабыз екші сөйутан. Куларыңны бир кулыма да, ышыгалы берге кышым. Мәхәббәтем шәшәк атты, ташы хисләр җыртылар. Сиңа ашкына йөрәгем гүя шаркыш булып. Мәхәббәтем шәшәк атты, ташы хисләр җыртылар. Сиңа ашкына йөрәгем гүя шаркыш булып. Сине күргән көннән алып, нуры язларда яшим. Күз нурым сине бәгыркәем, ниләр бик назлап дәшим.
Яңа эмоцияләр ташкыны. Грандиоз тамаша. MTV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. MTV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех Сервис. Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Халыкара Татар җыры эстрада фестивале 6-нчы тапкыр Мәскәүдә. Гала-концерт 8 апрель. Кремль сарае. 6+. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыплар итсен Худай. Ситкәндәй сихерле нурын агыла да агыламын, җилкендереп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыплар итсен Худай. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне биләп ала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк аерылмыйк дуслар, туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыплар итсен Худай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыплар итсен Худай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыплар итсен Худай.
beni nasip edip ösettiğin yine de sinesiz yaşayıp olmam gerek olma bir tügümlinin sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen turmaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gün Uçmak gerek sur kızday seni mina yaratam deyip nazlı deşülerin ellerine tuyula sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen turbaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir güle ömürler birbirine hürmet yok almasın mehbetke nasip bulgar dine sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen turmaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gülen Turmuş degeni quvasa da eylemediz tuğanabız Turmuş degen şın barlıqta tabılabız yoğalabız Berisi yensen min diyenen gümür şulay bara Keçi bulup kalır işin bu dünyada yaşap qara Berisi yensen min gümür şulay bara Keçi bulup kalır işin bu dünyada yaşap qara Vakit çaba tuktap durmay dik durmaz bir şaptır meni Aylar öte, yıllar öte yarıştağı atlar meni Berisi yensen min diyenen gümür şulay bara Keçi bulup kalır işin bu dünyada yaşap qara Berisi yensen min diyenen gümür şulay bara Keçi bulup kalır işin bu dünyada yaşap qara Күз күреме ерақлықта Ола бара өткен yıllar Тек жүректен кетмей қала Шул yıllarda туған жырлар Берісі енсән min кейінен Ғұмыр шулай бара Кеші болып қалыр
Terezeye kızgı yağmur sibeli Üzeklerini sağını üzü geli Minde de bir kaygı hisleri Yağmur yudu senin üzülerini Tukta yağmur yağmalı Sağış bastı gün elimde anıları Sen kaydasın sügen yarım kaydasın Üzülep sine terezeden kütemin Tukta yağmur yağmalı Sağış bastı gün elimde anıları Sen kaydasın sügen yarım kaydasın Üzülep sine terezeden kütemin Aşulanıp mina gitip bardın Yağmur arasında yoğaldın Öpkeletken bulsam gafu et Sensiz mina bu dünyada kıyın bit Tukta yağmur yağmalı Sağış bastı gün elimde anıları Sen kaydasın sügen yarım kaydasın Üzülep seni terezeden kütemin Kızlardan sınniga jeyler kilmi Qabat ışraşır bazımı bilmi Ümitimni üzmi kütem seni Güngelimni yuvat minim kileri Tukta yağmur yağmalı Sağış bastı güngelimni anıları Sen kaydasın süygen yarım kaydasın Üzülep seni terezeden kütemin Tukta yağmur yağmalı Sağış bastı gün elimde anıları Sen kaydasın süygen yarım kaydasın Üzülep seni terezeden kütemin Üzülep seni terezeden kütemin Üzülep seni terezeden kütemin Gün ardından günler öder Dırılı düzlü resim kibik Dik onun maturluğuna İsim gitmişsin ne kadar Fayda sine tabar mı? Durmuşumda bara Bir gene kişi jitmeyip Görünmesen gözlerime Benim uylarımdaki Fayda sine tapar mı? Худайдан берілген
TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Красивый и опрятный внешний вид является визитной карточкой любого мужчины. Деловые встречи и командировки требуют еще больших усилий для поддержания своего собственного стиля. Но ежедневный уход за своей внешностью нередко бывает мучительным и небезопасным. Ведь можно порезаться бритвой или уколоться ножницами. Нам, женщинам, безусловно, нравится, когда рядом с нами аккуратный и ухоженный мужчина. Для своих мужчин мы нашли универсальное решение на каждый день. Триммер Микротач. Прибор удобен для удаления волос на тех участках тела, где нельзя использовать бритву и ножницы. С помощью триммера Микротач вы аккуратно удалите волосы, сбривая их максимально близко к коже. А благодаря встроенной подсветке вы не пропустите ни единого волоска. Триммер имеет обтекаемую форму и не выскальзывает из рук. Им можно сбривать волосы, растущие на тыльной стороне шеи. Он дарит такое чистое бритье, что и бритва. С помощью насадок вы контролируете, сколько волос удалять. Удалите совсем немного или же удалите все волоски. Меняйте внешность по своему желанию, легко корректируя форму бороды, усов или бакенбардов. Обратите внимание, новый Микротач Switchblade в ярком оранжевом цвете. Еще больше насадок. Меняйте их одним движением руки. Подстричь, подровнять, удалить нежелательные волосы. Без проблем, без раздражения даже на чувствительной коже. Компактный и мобильный триммер работает от батареек. Вы всегда можете взять его с собой. Безупречный внешний вид в любое время вместе с Микротач Switchblade. Выберите свой Микротач. Микротач Макс. Компактный, простой и удобный в использовании. Удаляет волоски в труднодоступных местах. Подходит для обрезки и подравнивания усов, бровей и бороды. В комплекте микронасадка 4 и 2 мм, микронасадка 6 мм, щетка для очистки, дорожный набор Grooming Kit. Микротач Switchblade удаляет растительность на теле, подходит для подравнивания усов, бороды, бакенбардов, безболезненно удаляет волосы в носу и ушах, подравнивает прическу, подходит для взрослой и детской стрижки. В комплекте 3 микронасадки 6, 4 и 2 мм, насадка-расческа для стрижки и подравнивания волос, насадка-триммер среднего размера, щетка для очистки. Не упустите свой шанс сделать выгодную покупку уже сегодня. Звоните и заказывайте, и мы доставим ваш заказ в любую точку России. Все звонки по России бесплатные даже с мобильного телефона. Совершайте выгодные покупки Стоп-шоп. Сезгә авыр булса да, түзегез. Ел үзе килсә дә, килегез. Бу язда барлык хыяллар да чынга ашачак. Ышаныгыз. Geceler jitti tağın, yaktı yıldız kukelerde. Şol yıldızlar arasından özlüm seni kişilerde. Şol yıldızlar arasından tapsam seni egerde. Üzüp alır idim lakin boyum jitmez kişilerde. Oş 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 yanıma
бақыт сүйіләші Сен бит мен сайлаған йылдыз Сөйлегайда сүріләші Жайдың жылы кешені дәсін Бик яқты балқыйсың Сизәсің мі хиселәрімінің Сеңа деген татылысың Ош яныма Қуны қойма Сені менің көз нұрым Көкетәгі яқты йылдызым Ош яныма Қуны қойма Сені менің көз нұрым Көкетәгі яқты йылдызым Жылы жайлар жетті тағын Яқты йылдыз көкелерді Шол йылдызлар арасынан Ізден сені кешелерді Шол йылдызлар арасынан Тапсам сені әгәрді Үзіп алыр едім әләкин Бойым жетмәс кешелерді Ош яныма Қуны қойма Сені менің көз нұрым Көкетәгі яқты йылдызым Ош яныма Қуны қойма Сені менің көз нұрым Көкетәгі яқты йылдызым Көкетәгі яқты Yıldızım, yıldızım, yıldızım Ярар, пока. Чмоки. Пока. Чмоки. Минем сөйіп йөргәнемне Сен бит сизеп яшисең Тиберәндереп телләреңне Нигә дип соң дәшмисең Серле сөйем галымны Сүтәсең дә сүтәсең Яратып та карамыйча Мине әрәм итәсең Серле сөйем галымны Сүтәсең дә сүтәсең Яратып та карамыйча Мине әрәм итәсең Дәшми йөрү бәгыремне Гөлбыз итәсең инде Үзеңнеке ит алмыйча Әрәм итәсең инде Серле сөйем галымны Сүтәсең дә сүтәсең Яратып та карамыйча Мине әрәм итәсең Серле сөйем галымны Сүтәсең дә сүтәсең Яратып та карамыйча Мине әрәм итәсең Сизмимен йөрәккәең Тоймыймын күңелең Күзләреңдә миннән башка Яшәү мөмкин түгелең Серле сөйем галымны Сүтәсең дә сүтәсең Яратып та карамыйча Мине әрәм итәсең
zakaz so'm mumkinmi? Elbette. TMTV kanalında muzikal бүләк. Якын кешең бәйрәмендә үзен күреп шаккатсын. Аны нинди җыр белән тәүлекнең кайсы вакытында котларга икәнен син үзең хәл итәсең. Уникаль бүләк, музыкаль бүләк. Сезнең бәйрәмне тагын да ямьләндерер. Белешмәләр өчен телефон 527 90 26. Мен бит сені язышым деп ойладым, сірлі көзлеріңе қарап тұрмадым. Мінер арасынан сені сайладым, ашыққанмын ақыры көресің, сен тек менің түгел екенсің. Уақытлы шағынан аз бөлек еткенсің. Esке төшә бергә булган вакытлар, эң күңелле, эң бәхетле минутлар. Әйләнеп кайтмаслар инде ул чаклар, серләрен очырып җибәрәм, бергә булмаганны яхшы беләм, тик һаман да үзем син дип өзгәләнәм. Күңелемдә калды тирән эзләрем, җаным дип әйткән назлы сүзләрем. Сагынам һаман да зәңгәр күзләрен. Бер булмаса барыр юлыбыз, аерылса да куллардан кулыбыз, сакланыр мәңгегә сөю җырыбыз. Мен бит сені язышым деп ойладым, сірлі көзлеріңе қарап тұрмадым. Бер булмаса барыр юлыбыз, аерылса да куллардан кулыбыз, сакланыр мәңгегә сөю җырыбыз. Биегіз дуслар әйдә, вакыт узмасын зая. Биегіз дуслар әйдә, вакыт узмасын зая. Бии яшәгәндә гомеркәйләр озая. Бии яшәгәндә гомеркәйләр озая. Бии
yaşaganda gümmerkeyler uzaya yaşaganda gümmerkeyler uzaya Tumaşa Büyük eyle barlık tuğan tumaşa Kışı bir ömer buya uşulay kungel aşa Kışı bir ömer buya uşulay kungel aşa Büyük eyle birgelep dünya bitultu gerek Büyük eyle birgelep dünya bitultu gerek Kungillerge şadlık isti dünya uze küvelek Kungillerge şadlık isti dünya uze küvelek Biyigiz hayduslarım basıp yürek yarasın Biyigiz hayduslarım basıp yürek yarasın Yaşaganda bir palık ukinişke kalmasın Yaşaganda bir palık ukinişke kalmasın Soqmaqlarga şanıb basqan izin qaladı Yılatırğa mın suylar uylatırğa Türlü şoqta aytgan türlü sözün qaladı O'zim ketdim lekin ida sen bor ali Ayrılsaq da menga hamon seni yor ali Yaratışib baxt ishgan g'umurlarning keri qaytmas zor jonga yovar ali
Бәхет ішкен ғүмірлерінің кері қайтмас ары жанға яуар әлі өзің кеттің ләкин үйде сен бар әлі айрылсақ та миңа хаман сен яр әлі яратышым бәхет ішкен ғүмірлерінің кері қайтмас ары жанға яуар әлі яратышым бәхет ішкен ғүмірлерінің кері қайтмас ары жанға яуар әлі кері қайтмас ары жанға яуар әлі Достар, bu атнада күлә-күлә тәмле ашысығыз келсе, біздің тапшыруны қарағыз. Тәмле крәшнің шираттағы шығарылышында ашсу бүлмәсіне пішірге 10 ел инде кірмәгән Рифат Зарипов һәм ашсу бүлмәсендә менә 5 ел дәвамында хәтта суган да турамаган Рамил Шарапов. Димәк, шимбә көнне көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле крәш қарағыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Яңа эмоцияләр ташкыны, грандиоз тамаша. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех Сервис, Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә, Майский теплицалар комбинаты, ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Һәр дүшәмбе кичке сагат 8-дә мин Әбри Хабриев, мин Алмаз Гыйлметдинов һәм мин Айваз Садыров сезне Татар радиосында сенсацион скандаль шоу тыңларга чакырабыз. Бүреләр белән бию! Артларымнан башка йөрмәшесин, мин бит инде сиңа суындым. Күк йөзендә сүнегән йолдызларда йөрәгемнән исмең җуелды. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан, сөям дие башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнне, калганында синсез яшәрмен. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабылмасын. Беләсең, шулай да төнен нигә төшләремә килеп керәсең. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабылмасын. Беләсең, шулай да төнен нигә төшләремә килеп керәсең.
Koytu bulur yaşlık yazlarında Süyen kışın üzülüp kütkende Yürüme, yürüme, yürüme ortlarımdan Süyem diye boşqa düşmemen Muğa kadar sinsiz yaşaganı Olganında sinsiz yaşarman Yaşarman Bizden kişiler indi söngen şamlar Kiri kobanmasan Belesen aşulayda tünün Niga Düşlerime kilip keresek Bizden kişiler indi söngen şamlar Kiri kobanmasan Belesen aşulayda tünün Niga Düşlerime kilip keresek Yaz жетті. Әйләнә тирә яктырак. Һавада бәхет исе. АТМ ТВ'да күтәренке кайф. Min yaratam seni Tataristan Altanların için yaratan Kükürek yaşın yaşnet yavgan Yangırların için yaratan Kükürek yaşın yaşnet yavgan Yangırların için yaratan Bin yaratan seni Tataristan Korur halkın için yaratan Can eritken erkeklerin için Tatar telin için yaratan Can eritken erkeklerin için Tatar telin için yaratan Kodaştırgan kurbanların için Tugayların için yaratan Tugayların seydaşların için Celillerin için yaratan Tugayların seydaşların için İlhamların için yaratan Yaratan seni Tataristan Altanların için yaratan Kükürek yaşın yaşnet yavgan Yangırların için yaratan Kükürek yaşın yaşnet yavgan Yangırların için yaratan Tataristan seni yaratan Худай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің Жоғалтасым келмес сені біз екеуміз бір бетте Сындырма
kanatımı yoğaltma ümitimni Tartıp alma Hıdayım birden bir bəxitimni Kollarımda senin kullar Yüreğimde ismin Kavuşturdu bizni yazmış Gözlerine değmesin Sındırma kanatımı yoğaltma ümitimni Tartıp alma Hıdayım birden bir bəxitimni Sındırma kanatımı yoğaltma ümitimni Tartıp alma Hıdayım birden bir bəxitimni Sındırma kanatımı yoğaltma ümitimni Tartıp alma Hıdayım birden bir bəxitimni Sındırma kanatımı yoğaltma ümitimni Tartıp alma Hıdayım birden bir bəxitimni Құдай берген бәхітім сен ғұмырлікке деп келдің Жоғалтасым келмей сені біз екеуміз бір беттен Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні Тартып алма Хыдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні Тартып алма Хыдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні Тартып алма Хыдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні Тартып алма Хыдайым бірден бір бәхітімні Kişe tuman idi Köngel yarında Kişe üze kızdı salkınlar Bugün yazlar kilsin eşin Güller üssen eşin Yari ellesin var ellesin var İnlerimden kışarga Sin var O kınarga aşarga Sin var Şaşıp siyerge Sin var Yar yeli sin var Jirde Yar yeli sin var Jirde
Шашып сөйәргә син бар Яр яли син бар җирдә Яр яли син бар җирдә Иннәремнән кочарга син бар Упкынарга очарга син бар Шашып сөйәргә син бар Яр яли син бар җирдә Яр яли син бар җирдә Ярый, син бар бит биң ярым Белсәң иде ничек үзлеп сөйәммен Ничек әле язган очрашырга Бердән-бер минем дияммен Алмаштырмам сине бер кемегә Ерак араларны узармын Синең яныңа кайтып ишек ачсам Кочаклап алырсың беләмен Алмаштырмам сине бер кемегә Ерак араларны узармын Синең яныңа кайтып ишек ачсам Кочаклап алырсың беләмен Син кирәк бит миңа бары син генә Беләсеңдер иркәм бәлки үзеңдә Йолдыз гына аем гына түгел син Кояшымда күңел күгемдә Алмаштырмам сине бер кемегә Ерак араларны узармын Синең яныңа кайтып ишек ачсам Кочаклап алырсың беләмен Алмаштырмам сине бер кемегә Ерак араларны узармын Синең яныңа кайтып ишек ачсам Кочаклап алырсың беләмен Ул җанашым бул гына тик янымда Бәхетле без икәү бергә чагында Үткән саен гомер сәгатьләре Кадерлерәк син миңа тагында Сине бер кемегә Ерак араларны узармын Синең яныңа кайтып ишек ачсам Кочаклап алырсың беләмен TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Вредители атакуют, а борьба с ними не приносит ощутимых результатов. Они появляются снова и снова. Как-то вечером я проснулся, захотел выпить водички. Захожу на кухню, там бегает
тараканы. Вот ходили, мучились со всякими средствами, пытались побороть эту проблему. Решение есть. PS3 Ject – универсальный прибор нового поколения, который навсегда избавит ваш дом от грызунов и насекомых. Мыши, крысы, тараканы, жуки, муравьи, комары, пауки и мухи. С PS3 Ject вы избавитесь от них раз и навсегда. Я поспрашивала всех своих знакомых, всех друзей, и мне посоветовали прекраснейшую вещь. Вот этот PS3 Ject. Вот, я его заказала, и у нас сейчас никаких проблем вообще нет. Эффективность прибора основана на двух принципах воздействия. Ультразвуковые колебания отпугивают летающих насекомых, а электромагнитные импульсы негативно воздействуют на нервную систему грызунов и насекомых, создавая неблагоприятную для них атмосферу и не вызывая эффекта привыкания. Импульсы передаются по электропроводам, и грызуны и насекомые не могут вычислить источник опасности. Опасной кажется вся территория. Инстинкт самосохранения заставляет их как можно скорее покинуть опасное место. Нам друзья посоветовали купить PS3 Ject. После приобретения мы его включили, и в течение недели мы обнаружили, что тараканов нет. PS3 Ject я советую всем. Он избавил нас от тараканов. Он действительно работает. Теперь вы сможете избавить свой дом от грызунов и насекомых самостоятельно, без всякого риска и лишних затрат. Пользоваться просто невероятно удобно. Его воткнул в розетку, и все, он работает. И самое приятное, нет ни запаха, ни грязи, ни мертвых насекомых. А еще он совершенно безвреден для моей кошки. Еще заметили, что он даже совсем не тратит никакой электроэнергии. Современные исследователи нашли принципиально новый подход к решению проблемы и разработали прибор PS3 Ject. Одновременное воздействие ультразвука и постоянно меняющихся электромагнитных импульсов передают насекомым тревожные сигналы, нарушая их жизненный цикл. Такое воздействие не вызывает эффекта привыкания. Ваше жилье больше не кажется грызунам и насекомым привлекательным, и они спешат покинуть опасное место навсегда. С PS3 Ject ваш дом только ваша крепость, и никаких незваных гостей. Попробуйте и вы. Избавьте свой дом от грызунов и насекомых с универсальным прибором PS3 Ject. Çiçeknin üstüsü var, her çiçeknin üstüsü. Tatıllıkta, birgelikte, tuğanlıklarının küşü, şu tuğanlıklarının küşü. Almağaçta al çiçekle, köksürinde kök çiçek şu. Tuğanlarım şul çiçektey, bulsun sizin kileşek. Çiçekle, köksürinde kök çiçek şul. Tuğanlarım şul çiçektey, bulsun sizin kileşek. Biznikiler, diğerlikler, kimnikiler digende. Sin digende, miniden de, biz yatlar digende. Yatlar digende. Olmağaçta ol çiçekle, köksürinde kök çiçek şul. Tuğanlarım şul çiçektey, bulsun sizin kileşek. Olmağaçta ol çiçekle, köksürinde kök çiçek şul. Tuğanlarım şul çiçektey, bulsun sizin kileşek. Sırızıp aşlar, taşlaşmabız ni kürsek de. Sağ bulsun gına başlar, şul sağ bulsun gına başlar. Olmağaçta ol çiçekle, köksürinde kök çiçek şul. Tuğanlarım şul çiçektey, bulsun sizin
чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Булсын сезнең киләчәк. Кеше назлы итеп карамыйсың син миңа. Әле кеше онытылып йөгермисең каршыма. Тик сине яратам һаман, нигә соң аңламыйсың? Нигә килеп янарыма сагышын таратмыйсың? Тик сине яратам һаман, нигә соң аңламыйсың? Нигә килеп янарыма сагышын таратмыйсың? Бәхеткәйм диеп инде әйтергә кыянмын. Сөютларында янам, ләззәтен туя алмыймын. Тик сине яратам һаман, нигә соң аңламыйсың? Нигә килеп янарыма сагышын таратмыйсың? Сөйгән ярың үзен кебек әзелеп сөйсә икән, синнән башка яшәү юк дип башларын чиста икән. Тик сине яратам һаман, нигә соң аңламыйсың? Нигә килеп янарыма сагышын таратмыйсың? Тик сине яратам һаман, нигә соң аңламыйсың? Нигә килеп янарыма сагышын таратмыйсың? Нигә килеп янарыма сагышын таратмыйсың? Сагышын таратмыйсың? Сагышын таратмыйсың? Ауыр сүзләр әйтмә миңа, алар җанлы яралый. Яшик әле сөеп сөелеп, гайбәт сүзгә карамай. Әйтмә миңа, әйтмә миңа, әйтмә бәгърем авыр сүз. Күңелләрне рәнҗетмәсен хак булмаган ялган сүз. Әйтмә миңа, әйтмә миңа, әйтмә бәгърем авыр сүз. Күңелләрне рәнҗетмәсен хак булмаган ялган сүз. Ауыр сүзләр әйтмә миңа, алар җанның газабы. Күпме парлар күрә җирдә аерылу газабын. Әйтмә миңа, әйтмә миңа, әйтмә
yalgan söz. Eytme mina, eytme bağrım ağır söz. Ko'ngillerini rencitmesin, hak bulmagan yalgan söz. Ağır sözler eytme mina, tatlı söz can ürüte. Yaşayalı suyunuşu bağrım deyip gene. Eytme mina, eytme bağrım ağır söz. Ko'ngillarni rencitmesin, hak bulmagan yalgan söz. Eytme mina, eytme bağrım ağır söz. Ko'ngillarni rencitmesin, hak bulmagan yalgan söz. Ko'ngillarni rencitmesin, hak bulmagan yalgan söz. Eytme bağrım ağır söz, eytme bağrım ağır söz. Sirek ile Kingeş birir dostlar mina yeşermek düş bire. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Yazmış mine yandırdı da kızlar itip tundırdı. Biresin biri bitirgeç yalgız başımı kaldırdı. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Yaşap bulmay bu turmuşta dostlarsız, tuğanlarsız. Yalgız kalmağız dostlarım, yaşağız barışularsız. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu uzganında sizmedim.
bizmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzganında sizmedim. TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Татар сәхнәсендә булмаган хәл. Телепортация. Гүзәлем һәм Салават Миннихановтан утреннический концерт шоу тамаша. Телепортация сеансында Салават Фатхетдинов, Айдар Галимов, Данир Сабиров һәм күп кенә танылган артистлар да катнаша. 11 апрель Казан филармония. Оешабасы. 17 апрельдә Казан филармониясендә рушта концерт куяды шунда. Мин барам, син барасыңмы? Мин барам. Яңа тият буламыгы дигән программа ясаганнар бик күңелле ди. Тизрәк билет алырга кирәк. Мин кешедән ким что ли? Мин дә барам. 17 апрель Казан филармониясе. Әбри Хабриев һәм Рәвешләр концерты. Әкият буламыгын күрергә ашыгыгыз. Мин дә барам. Әсхәт Дебер Шатыр. 14 апрель Пирамида Айпара концертында. 6+. Уян татар, 7:00 агентлары. Уян татар, булатын ясвайсан. Уян татар, 7:00 агентлары. Уян татар. Театральная солянка. Ленар Сайфиев, овул председателя. Лейсән Гимаева кемнән бала көтә. Илназа Бахыландыш Ниванҗанованы сыер савырга өйрәтә. Хәмдүнә Тимергалиева 7-нче тапкыр кәләш. Бөтен авыл берләшеп Илдар Әхмәтовны өйләндерә. Киленнәр дип исемләнгән театраль солянка. 19 апрель Әлмәт, 21 Түбән Кама. 6+. Татарча солянка Яшел Үзәндә. Артур Марат дуэты, Ризат Зинирә Рамазановлар, Иркә, Ландыш, Илмира Нагыймова, Руслан Керметдинов, Ришат Фазли Әхмәтов, Илназ Сафиуллин, Индива, Илгәрәй, Закир Шахбан, Әбри Хабриев һәм Фарид Галиев. 15 апрель Яшел Үзән. Татарча солянка. 6+. Татарча солянка концертына рәхим итегез. Ландыш, Илдар Әхмәтов, Лейсән Гимаева, Индива, Ленар Сайфиев, Эльвира Хамматова, Гөлназ Сираева, Ришат Фазли Әхмәтов һәм башкалар. 6 апрель Казан. Юность мәдәният йорты. 6+. Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Кэзен Ворлдс төркеме һәм Иркә берләшәләр. Тере тавыш, җанлы музыка уен кораллары. 6 апрель Пирамида 5-700-700. Яз белән яңа тормыш башлана. Кышкы йокыдан уянырга кирәк. Ә TMTV сезне актив язга чакыра. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр, күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Сәлам дуслар, бүген бөтен дөнья театр көне. Шул уңайдан театрга кагылышы булган бар кешене дә, республикабыздагы барлык театрларны да һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, бүгенге чыгарылышыбызны театр көненә багышларбыз. Ягъни хит-парадтагы җырчылар кайсы спектакльне, актер, артистны күбрәк яраталар, барысы да алдагы минутларда. Яраткан спектакльләр рейтингын Әлдермештән Әлмәндәр спектакле ачып җибәрә. Татар Академия театрында беренче тапкыр 1976 елда сәхнәгә куелган бу әсәрне хәзерге яшьләрдә бик яраталар. Әлдермеш бабайны онытырга хакыбыз юк. Ул мәңге безнең күңелләрдә яшәячәк диде соңгы тапкыр театрга ярты ел элек барган Рамил Галимҗанов. Рамилнең җыры бүген хит-парадыбызны ачып җибәрә.
Я бит ул табышыма Яшәргә тырышабыз Табышмактан калышыма Яшибез бит, яшибез әле Яшибез без булсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Яшибез бит, яшибез әле Яшибез без булсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Нинди матур дөньябызла Нинди якты көнебез Тоеп бәхет мизгелләрен Җырлап тора күңелебез Яшибез бит, яшибез әле Яшибез без булсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Яшибез бит, яшибез әле Яшибез без булсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Булсын диеп яшибез бит Булсын диеп янабыз Үзебезнең артыбыздан Якты юллар салабыз Яшибез бит, яшибез әле Яшибез без булсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Яшибез бит, яшибез әле Яшибез без булсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Бәхет шадлык куаныштан Тормыш гөрләп турсынга Тормыш гөрләп турсынга Алдагы җырчыбызның яраткан актерлары Рамил һәм Илсия Төхватуллиннар, Исламия һәм Ләйсән Мәхмүтовалар, руслардан Анна Ардова һәм Дмитрий Нагиев. Бу артистларның иҗаты белән кызыксынучы Алимә Сафина якын арада Мулла һәм Мәхәббәт FM спектакльләрен кармакчы була икән. Борчылма, Алима, сезон беткәнче андый мөмкинлегең булачак. Афишаны гына күзәтеп бар. Ә без әлегә синең иҗатыңны күзәтик.
Сүйем дейіп сүріңіні шиш, Ерегіміні қадама. Сірлі қарашыларың білін, Үзіліп сен қарама. Сүйем дейіп сүріңіні шиш, Ерегіміні қадама. Силя сүріңіні силя, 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 яшірме. Шылшағыңа да жеңілі була, Сүйгенім дейбі дәшерге. Силя сүріңіні силя, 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 яшірме. Шылшағыңа да жеңілі була, Сүйгенім дейбі дәшерге. Har sözünü kütüp allam, Sırrını şişer işin, Hislerini anlattırga, İşiter mi iken kışın? Har sözünü kütüp allam, Sırrını şişer işin, Hislerini anlattırga, İşiter mi iken kışın? Sile sirine sile, Sile sile yaşırma. Şılşağına da jingili bula, Suygemin deybi däşerge. Sile sirine sile, Sile sile yaşırma. Şılşağına da jingili bula, Suygemin deybi däşerge. Sile sirine sile, Sile yaşırma. Şılşağına da jingili bula, Suygenim deybi däşerge. Мурат Гайсиннің яратқан актері Брюс Уиллис бала шағында тұтлыға тұрған болған. Ләкин бір тапқыр театр сәхнәсенә менгәч, ул тұтлығуының юққа шығып тұруын шәйләп алған. Шуннан соң ул актер булар өчен бар ресурсында эшкә җиткән инде. Шулай итеп, бүгенге көндә актер миллионлаган тамашачының һәм Мурат Гайсинның да кумиры. Хит парадыбызны Мурат Гайсин үзе дәвам итә. Биегіз дуслар айда, вақыт узмасын зая. Биегіз дуслар айда, вақыт узмасын зая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Барлык туган тумаша. Бийик әйдә, барлык туган тумаша. Кеше бий гомер буе, ул шулай күңел аша. Кеше бий гомер буе, ул шулай күңел аша. Бийик әйдә бергәләп, дөнья бит ул түгәрәк. Бийик әйдә бергәләп, дөнья бит ул түгәрәк. Күңелләргә шатлык исти, дөнья үзе күбәләк. Күңелләргә шатлык исти, дөнья үзе күбәләк.
Эльмира Хамидуллинаның театрға сыңғы саяхаты бір ел элек Түбән Камада була. Яраткан спектакле Аккышлар күле булса да, якын арадагы хыялы Йосыф Зөләйха спектаклен тамаша кылу икән. Әгәр театрда берәр роль бирәбез дисәләр, бер дә сойланып тормыйча, кайсына да риза булыр идем ди яшь башкаручыбыз. Чөнки театрда уйнаган кеше төрле образга керә белергә тиеш дип саный ул. Көмір битулы бір бирілген, үлгіріп қалу керек. Мәңгі яшәрге келген көк, аштына біздің йөрәк. Бикелешмей көңіл кәйлер, мәңгі яшисі келә. Тұрмыш мулық байлықларыны бирсінләр жерге илге. Суфле һәм суфлер сүзләре мәгънәләре ягыннан төрле булсалар да, бер тамырдаш сүздән чыкканнар. Суфле французчадан сулыш, тын дигәнне аңлата. Суфле чөнки ул йомшак тәмле ризык, ә суфлер актерларга текстларын искә төшереп торучы кеше. Миңа да монда суфлерлар әйтеп тора. Рамил Әймәтдинов дигән егет җырлый дип. Игътибар экранга. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклый күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Минем тормыш иптәшем белеме буенча актер. Шуңа көндә тамаша безнең өйдә дип шаярып сүзен башлады җырчы Чәчкә.
Бұлай яраткан спектаклім әлдірміштен әлмәндер. Яраткан актерларым Рауль Шарафиев һәм Тинчурин театрынан Зөфәр Харисов. Қарысы келген спектакль Мәхәббәт FM дейді жыршыбыз. Дөрләп яна, ялыгыз уша, Ышкыннары җилегә уша, Куркып җиргә төшәргә. Мин дә ушак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Син бит киттең бүген бу тәне белән, йөзләрең бик бәхетле иде, ә минем соңгы Ömütüm sundu. Sin mine kötü gel şul inde. Barjılını sina birdim, Sinin bilen güçlüydüm, Şaşıp yandım, yarattım. Hazır sensiz kaldım mene, Gurur başım tübeni ama Sındı kanatım. Sen bit gittin bugün bu təni bilen, Yüzlerin bik bəxetleydi, Eminim soңғы Ömütüm sündü. Sen mine kötü gel şul inde. Достар, bu атнада күлә-күлә тәмле ашысығыз келсе, біздің тапшыруны қарағыз. Тәмле крәшнің шираттағы шығарылышында ашсу бүлмәсіне пішірге 10 ел инде кірмәгән Рифат Зарипов һәм ашсу бүлмәсендә менә 5 ел дәвамында хәтта суган да турамаган Рамил Шарапов. Димәк, шимбә көнне көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле крәш карагыз. Тәмле булачак. Һәр бер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр, сәхнә арты тормышы, гримсыз артистлар. ТМТV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-біз тапшыруы. Яңа эмоцияләр ташкыны. Грандиоз тамаша. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстехсервис, Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә, Майский теплицалар комбинаты, ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Эльвира Хамматова язгы концертын тәкъдим итә. 23 апрель. Кәрим Тинчурин театры. Рәхим итегез. Театр хакындагы фикерләрен Мәскәү егетләреннән дә кызыксындык. Радик Яруллин соңгы тапкыр Гыргыри кияүләре спектаклен тамаша кылган булса, Айрат Сафин исә Мунча ташы диде.
Әгәр мунча ташында яшьләр күбрәк булса, ничектер яңарак форматта эшли башласалар, аларның тамашачылары тагын да артыр иде ди җырчы егетебез. Мәскәү егетләренә киңәшләре өчен рәхмәт. Ә Мәскәү дигәч, кайсыгыз шундый нәрсә турында уйлап куйды? 8 апрель Кремль концертлар залында узачак грандиоз тамаша Татар җыры фестиваленең гала концерты булачагын исегезгә төшерәм. Төрле елларда Татар җыры премиясенә ия булган иң популяр җырчылар бер сәхнәдә җыелып зур бәйрәм ясаячак. Мәскәү 8 апрель Кремль концертлар залы. Рәхим итегез. Мин театр баласы булгач, миңа кыен алай иң яраткан спектакль манысы яки тегесе дияргә бик күпләре ошый. Артистны да берсен генә атый алмыйм. Мәхмүтовлар династиясе әлбәттә, шулай ук Рамил Төхвәтуллин. Театрга күптән барган юк. Бу хатаны төзәтергә кирәк дип саныйм, диде үзе дә кино режиссеры, продюсеры һәм актеры булучы талантлы Ләйсән Мәхмүтова. Пожалуйста, кем сезнең сөйгәнегез? Аллалымы, геллалымы, тәрәзәңә пәрдәңә әрәм булырсың дип куркам әллә нинди бәнәдәгә. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам, яратам, яратам. Киенсің қолың нечек тирләми, бұл көдәрлі шибәр болып, қоя үстіңі ширләми. Бақ бұяуларға бұя, терезі ұрын-норын, нечек етіп бұйыштары қамышу пыланынарын. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Яратам, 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 яратам. Алдагы җырчыбыз спектакльләргә йөрергә бик яратмыйм ди. Иң яратканы чит ил кинолары һәм элеккеге совет заманындагы комедиялар. Әгәр шундый мөмкинлек булса, берәр чит ил киносында берәр төрле роль уйнар идем, ләкин русныкында түгел. Чөнки безнекеләр кино төшерә белми дип, шәхсән үзенең фикерен ирештерде Руслан Кираметдинов. Yine de sinese
kebek Olma bürdügüm minem Sağınan da kovadı yanlarına Koydam sina torta kügelem Turmaşımını bize bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Uçmak gerek sur kızday seni mina Yaratam deyip nazlı deşülerin ellerine tuyula Sağınan da kovadı yanlarına koydam sina torta kügelem Turmaşımını bize bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Театрлар турындагы кызыклы фактларга күз салыйк. Дөньядагы иң зур театрлары исемлегенең 10нчы баскычында Мәскәүнең Зур театры, ә беренче баскычта исә Сиднейның Опера театр бинасы икән. Ә Илшат Сафин бүген үзенең җырын Пирамида бинасыннан башкарыр дип ышанабыз. Жылы җәйләр җитте тагын, якты йолдыз күкеләрдә. Шул йолдызлар арасыннан Үзлим сине кишеләрдә Шул йолдызлар арасыннан Тапсам сине әгәрдә Үзеп алыр идем ләкин Бойым җитмәс кишеләрдә Ош, ош, ош яныма Куны, куны, куны кулыма Сине минем күз нурым Күкетәге якыты йылдызым Ош, ош, ош яныма Куны, куны, куны кулыма Сине минем күз нурым Күкетәге якыты йылдызым Нур сибәсең күкеләрдән син Балкыт сөйі өләшеп Син бит мин сайлаган йылдыз Сөйлегәйдә серләшеп Җәйнең җылы кичендә син Бик якты балкыйсың Сизәсеңме хисләремнең Сиңа дигән татылысың Ош, ош, ош яныма Куны, куны, куны кулыма Сине минем күз нурым Күкетәге якыты йылдызым Ош, ош, ош яныма Куны, куны, куны кулыма Сине минем күз нурым Күкетәге якыты йылдызым Әгәр мөмкинлеге булса, Айгөл Рәхимова берәр төрле хисле, уңай яки тискәре рольдә уйнар идем ди. Әгәр ул спектакльдә коллегалар арасында Рауль Шәрәфиев, Эмиль Талипов һәм Ризда Салахова да булса, мин дөньяның иң бәхетле кешесе булачакмын ди Мәхәббәт FM спектакленең фанаты. Яратырсың дисез төгүрүдә Сөйгәнеңне дисез табарсың Әхбәләргә мәңге сөйдерер яр Ничек итеп икән карарсың Әхбәләргә мәңге сөйдерер яр Ничек итеп икән карарсың Чык әле, чык минем юлларыма Тутыр бер кара күземә Синең назлы, ягымлы карашта Бәхетле
Иң яраткан спектакль Туфан Миңнуллинның «Әлдермештән әлмәндәр». Яраткан актерлар Нәҗибә Ихсанова, Рауил Шәрәфиев, Алмаз Гараев. Соңгы тапкыр көз көне Гыргыри кияүләренә бардым. Элек Пермдә яшәгәндә мине мюзиклларда уйнарга чакыралар иде. Хәтта убырлы карчыкны уйнаган чаклар да булгалады, диде Перм кызы Ләйсән Мухиева. Минем тормышымда бара бер генә кеше җитми бит. Күренмәсәң күзләремә минем уйларымнан да кит. Кайда, кайда сине табармын. Беренче эшлекне ачып җибәрүче Ленар Саифиевның театр диюгә балачак хатирәләре искә төшә икән. Тукай районы Биклән авылында яшәгән вакытта аларның авылы Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл спектаклен куеп, республика смотрларына барып, хәтта призлы урыннар алып кайта. Ленар анда ашка чакыручы малай ролен башкара. Шул чордан алып, хәзерге көнгә кадәр Ленар күңелендә театрга булган мәхәббәт һаман да саклана икән. Күрәмдә сине, тыйып күңелемне, ярым идем ерак аралар. Үзем янам көям, сияным шул сиям, онытырга юк шул чамалар. Бердән-берем булып калдым, күңелләремдә генә. Сагынуларым җитәр инде, бөтен гомерләремә. Сагынуларым җитәр инде, бөтен гомерләремә. Бүтәннеке шул син, бернеме китмим, тик сагынам гына өзелеп. Көнем туган саен сүрәтеңә карыйм, Ходаемнан сорыйм түземлек. Бердән-берем булып калдым, күңелләремдә генә. Сагынуларым җитәр инде, бөтен гомерләремә. Минем яраткан тамаша ул башмагым дип башлады сүзен Эльмира Нагыймова. Чөнки училищеда укыган вакытта нәкъ шул спектакльдә хор белән басып торганнар. Хәтта гастрольләргә дә чыккалаганнар. Берәр спектакльдә уйнар идеңме соң дип сорагач, әлбәттә уйнар идем, әгәр баш роль булса, диде җырчыбыз. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салган.
жаным Сүйу шақ яна Көзлеріме қара Олар сөйлер сиңа қолғаным Сүйем сені гіне Сен бет миңа жерде бірден бір Бәхет юраулары, қиял ұтыраулары Минем үшін сенде генедір Ярат мені, бикле көңеліңні Арабызға ядылары кірмесін Әр бір мезгілде де біздің көңіллерде Сүйу шағыбыз дүрлесін Ғашиқ болам сиңа Құдай бәхетін көкісін мәсін Әр бір мезгілде де біздің көңіллерде Сүйу шағыбыз дүрлесін Сүйем сені гіне Сен бет миңа жерде бірден бір Бәхет юраулары, қиял ұтыраулары Минем үшін сенде генедір Ярат мені, бикле көңелімні Арабызға ядылары кірмесін Әр бір мезгілде де біздің көңіллерде Сүйу шағыбыз дүрлесін Біздің сұрауларға хит-парадының лидері бұлай деп жауап қайтарды. Ең яратқан спектаклім «Қара шитмен» иде. Не үшін иде? Чөнки хәзерге репертуарда юғыл. Актерларға келгенде біз қара бұскен артистларны бик яратам һәм хөрмәт итәм. Күпчелек алар Камал театрыннан. Театрға тамашачы буларак соңгы тапкыр 4 ел элек барган идем. Чөнки концертлар, гаилә, балалар белән бөтенләй вакыт калмый диде җырчы Иркә. Аның җыры бүген хит-парадыбызда беренче баскычта. Қозларына ярет кире қойт янарыма Назға махрым ялғыз жаным Күлміре назарыма Ақ сусалым назарыма Суға сусағам жердей Yok бір кішім бұл дүнияда Назыды көшесіндей Кешін ятсам, ертең тұрсам, сөнгені ойларымда жаным дейіп ерте еден көтеріп қоларыңа ақ сусалым назарыңа суға сусағам жердей Yok бір кішім бұл дүнияда назыды көшесіндей ақ сусалым назарыңа суға сусағам жердей Yok bir kişim bu dünyada Nazıda köşesindey Ей болса да ялғыздықтан бызданып жаным тұлыма Яшәтмә мені телміртіп назыңың Жаласына ақ сусалым назарыңа Суға сусағам жердей Yok бір кішім бұл дүнияда Назыда көшесіндей Мөкаддәс ул, бөек ул, гализат ул театр. Тәмам хөр ул вә бик киң ул, азат ул. Шуның белән театр көненә багышланган хит-парадыбыз тәмам. Киләсе көннәрегезнең күңелле һәм уңышлы булуын теләп, Милад Бәйрәмов бүгенгә саубуллашам сезнең белән. Сау булыгыз.
TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. TMTV-online.ru Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның рәсми сайты. Өр-яңа клипларны беренчеләрдән булып күр. Хит-парадларда тавыш бир. Кайнар яңалыклар белән таныш. Яраткан телеканалыңда үз ролыңны тап. TMTV-online.ru Без сине инде көтәбез. Рифат Зарипов концертлары 7 апрель Малмыш, 8 Дмитровград, 12 Нукрат аланы, 13 Казан Юнус мәдәният сарае, 14 Ешкарала, 15 Ширмешән, 16 Дәрвишләр бистәсе, 18 Чистай, 19 Балык бистәсе, 20 Болгар, 22 Шәмәрдән, 20 Азнакай, 24 Сарапул, 25 Әгерҗе, 26 апрель Ленин мәдәният сарае. Ол плюс. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә, нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз, атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, бәхәтер икән шул чакта, әйтерсең лә синең белән әкиятә синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисләр янна үз чакта. Син чибәр батыр әкият егете, әйтерсең далаларның беркете, без икәү бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булык без бергә, әкият тылсымында гомергә, китмәсен күңелдән тылсым назлары, әкиятнең язлары. Синең иркә кайчакта, бәхәтер икән шул чакта, әйтерсең лә синең белән әкияттә кунакта, синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисләр янна үз чакта. Синең иркә кайчакта, бәхәтер икән шул чакта, әйтерсең лә синең белән әкияттә кунакта, синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисләр янна үз чакта. Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили? TMTV каналында топ-клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит-парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш. Төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит-парадка син дә үз өлешеңне керт. 16+. Aşmadı gammelge ant itib birişken vəğdələr yılama
яхшы җырчы номинациясе. Гүзәл Әхмәтова, Әлдә син бар. Илмира Нагыймова, Буламысын. Илсия Бадретдинова, Булмый инде, булмагач. Җиңүченең исеме ТМТV телеканалы премияләрен тапшыру тантанасында билгеле булачак. 2 апрель. Пирамида. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Уза гомер дип эзләп бәгырьләр, кайтарып булмый узган вакытны, кем генә әйтер икән хаклыкны? Яшәү бәхет килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә? Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Яшәү бәхет килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә? Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Гомер бирелә бары бер генә, яшәгән саен кадере беленә. Бу картаюны уйлагансың кем, җавап табылмый бит аңа беркем. Яшәү бәхет килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә? Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Яшәү бәхет килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә? Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Һәрбер көнебез булсын бер бәйрәм, изгелек эшләп яшәргә өйрән. Зарланмый әле язмышка сылтап, яшик без яшик, яшикче җырлап. Яшәү бәхет килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә? Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Яшәү бәхет килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә? Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Яшик сөенеп туган һәр көнгә, телик бәхетне, телик һәр көнгә. Телик бәхетне, телик һәр көнгә.
киенсің қолың нечек терләми бұл көдерлі шебер болып қоя үстің шерләми ақ бояуларға боя терезе ұрым нұрын ичек етіп бұйыштыры қауышу пыланын арын тамшы тамшыларға сықладам люблю тебя не забуду дегеніңні яратам тамшыларға сықладам люблю тебя не забуду дегеніңні яратам яратам Колымдағы езігімнің исімдері Ухади, если любишь, приходи А не любишь, уходи Менің сүйіп жеткен атым туры білен совраска Сен согласна, мен согласна Ник ерейбіз напрасно Люблю тебя, тебя люблю. Тамшыларға сықладам. Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықладам. Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. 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 Дом.ру представляет пакет каналов от Саши. Специально для себя Саша подключил спортивные каналы, HD-каналы с фильмами и каналы про охоту и рыбалку. Конструктор Дом.ру. Забери свой личный пакет, как это сделал Саша. Дом.ру, который построил ты. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 6-нчы тапкыр Мәскәүдә. Гала-концерт 8 апрель. Кремль сарае. 6+. Татар сәхнәсендә булмаган хәл. Телепортация. Гүзәлем һәм Салават Миннихановтан ультрагический концерт шоу тамаша. Телепортация сеансында Салават Фатхетдинов, Айдар Галимов, Данир Сабиров һәм күп кенә танылган артистлар да катнаша. 11 апрель Казан филармония. 14 апрель. Пирамида. Айфара концерты. Бу яңа уровень. 6+. Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Кэзен Ворлдс төркеме һәм Иркә берләшәләр. Тере тавыш, җанлы музыка, уен кораллары. 6 апрель. Пирамида. 5-700-700.
Сәлем дуслар, сезнең экраннарда TMTV телеканалының гадел топ клип кит парады һәм сезнең белән очрашуны зарыгып көтеп алган мин Айрат Ильясов. Бу атнада сез биргән тавышлар резидентларның урынын ни рәвешле үзгәртте. Хәзер барысын да бергәләп ачыкларбыз. Шулай ук җырчыларыбызның яраткан китаплары һәм авторлары хакында да сөйләшербез. Иркенләбрәк утырыгыз, без башлыйбыз. Сез атна буе тавышлар бирдегез, ә без аларны атна буе санадык. Шул тавыш бирү сәбәпле нәтиҗә ясарга да вакыт килеп җитте. Кызганычка каршы әлеге минутта хит парадыбыздан Ясмин төшеп кала. Уңышлар теләп, аның клибы белән саубулашабыз. Язмыш мәллә очраштырды күзенең ямәле көнендә язгы кояш иде гүя ялма юлы йөзеңдә син мине тапканга мин сине тапканга куаныша яфраклар коелыша. Бүген кызганычка каршы мин сезгә ике күңелсез яңалык җиткерергә тиеш. Чөнки бүген хит парадыбыздан ике резидент төшеп кала. Чөнки топ клипка яңа сулыш, яңа кан кирәк. Һәм хәзер без Әнвәр Нургалиев белән дә саубулашабыз. Сәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрен килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Кадерле дуслар, хәзер сезнең экраннарда ике яңа клип. Бергәләп карыйбыз һәм күңелегезгә хуш килгән клип өчен тавыш юлларга онытмагыз. Онытмагыз, сезнең ярдәмегез безнең резидентларга бик тәгән кирәк. Әйдәгез, активрак булыгыз. Yaratmadan bütten birewneden yaratmam da indi göresin. Göz aldıma bäxetlerim bulur, tik sen gene barıp kilesin. Haberlerin yok şu selaminde, anlatırga melle isebbe. Utlar salıp gittin yüreğime, nişleven bu irkem nişleven. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem digen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sünep yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalgızı eğer bulalsa. Bulak itten nige süyülerine, Gitəsilər bulğaş qaldırır. Sen mini də bilmedi
Яшисің бит сенде сағынып, ышанасы келе көңілімнің, қалмағансың дейіп өтенге, қайталасың әлі қайтам дейсің, мен ғүмірге әзір күтерге. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem diyen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalğızı eğer bulalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem diyen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sönüp yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel uyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalğızı eğer bulalsa. Да, красота. Да, Улым? Давайте, а вы почему из Татарстана уехали? Эх, улым, мен әлі ол уақытта кішкене болдым. Улым, boşuna kiyindi. Salkın tüymesin. Yazmıştan uzmuş yok değil. Giderge gerek buyurun. Köpüler şul tuğanı yoklarından, çakru bilen çıkıp gitkenler. Kazak, Kırgız, Üzbek illerinde, şiçirlerde ömür itkenler. Kırışı da sen, uğanı da seni halkım, gügelinde bitmez muğu var. Bakar kanı, tatar canı bilen, kübreginde ulu yürek var. Vakit deyip durmuşu onganların, işlep gümürge, illerinden tuğanı şirlerinden, uzatkanlar türlü şirlerge. Kırışı da sen, onganı da seni halkım,
Артур Марат дуэты бір күрдә гашык булдым дип исемләнгән романтик җырлары белән гүзәл затларыбызны әсир иттеләр. Егетләр күп вакытларын иҗатка тапшыруга карамастан китап укыр өчен вакыт табалар. Марат мәсәлән фантастик китаплар яки детективлар белән бик каты кызыксына. Үз заманында Джек Ричард дип исемләнгән кино карап, йотлыгып 8-9 томнан торган китабын да укып чыккан. Аннары балалары бүләк иткән Стальная крыса әсәренең 11 китабын да укып чыккан. Ләкин иң яраткан китабы Тайна Рики злых духов. Ә менә Артур үзенең яраткан әсәрләрен кызганычка каршы сер итеп калдырды. Yazның бірінші шәкшәгін кексіна үзіп бердім. Yazның бірінші шәкшәгін. Бір күрдә сиңа ғашық болдым. Ғашық болып яшимін әлі дә. Шундый назлы қарашларың синең. Наз булганга яшәүм ямлы да. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер. Бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем. Кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Бір күрдә сиңа ғашык булдым. Ғашык булып яшимін әле дә. Üzülüplər yaratуым сине. Яшәүмнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Бул әле минем яннарымда. Бір күрдә сиңа ғашык булдым. Киләсе резидентыбыз Айгиз Габдрахман Абсалямовның Ак чәчәкләр китабын яратып укый. Ләкин кызганычка каршы хәзер аның китап укырга вакыты җитми. Айгизнең Ярат мине җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 148 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Яки безнең официаль сайтта тавыш бирә аласыз.
şittine Killesini biklisin Yaratam degen sözümne nigesin işitmisin Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Günler şüllerimni, bürük şitlerimni sin tarar Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yılmayıp sinliklerli, yanlarım makillerli Yüreğimni özün bilen canım alıp gitterli Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Günler şüllerimni, bürük şitlerimni sin tarar Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Muhabbetten isirip yaşamin senin ışın Yanlarımda sen bulganda duyam min suyuk ışın Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürük şitlerimni sen tarar Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın ile gazap Yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürük şitlerimni sin tarar Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yarat sen beni, yarat Dostlar, bu atnada küle təmli aşısınız kilsə, bizning tapşırını qarağız. Təmli kirəşinin şiratdağı шығарылышында aşısı bölməsində pişirige 10 yıl indi kirmegen Rifat Zaripov hem aşısı bölməsində mənə 5 yıl davamında hatta suğan da turamağan Ramil Şarapov. Demek, Şembe күні күндізгі 11-де TMTV kanalında təmli kirəş qarağız. Təmli bulaşaq. Her bir hujabikening o'z siri, o'z liniyasi. Garmoniyada bul. Yoqtiliqqa umtul. Palitra bilan o'yna. Yangilik izla. O'z liniyangni sayla. Traditsiyalarni saqla. Ko'kmara, ishonchli, sifatli, yoqti, turli tusli. Vaqt bilan sinalgan sovut saba. Tatar muzikal televideniyesi, tanış yüzler, yoqti tuslar, bütün Tatar estradası har bir televizorda, TV kabel shilterlarında ham TMTV online.ru saytında TMTV bütün Tatar estradası. Yana emosiyalar toshqini, grandios tomosha. TMTV premiyalarin topshiruv tantanasi. 1000 tomoshachi, 100 nominant, 40 dan ortiq jirchi. Estradaning tonilgan jirchilarini bir sahnaga jiyib, eng yaxshilarining ismlarini o'taylik. Inglarini
Сез билгелисез. ТМТV премияларын тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт кетті. Премияның рәсми партнеры Транстех Сервис, Mitsubishi автомобилінің Қазандағы бірден-бір рәсми дилері. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемте. Майский теплицалар комбинаты, ел әйләнәсе, витаминнар. 6+. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Алсы Хубибулина балашақта жәйгі каникулда әтнәгә қайтқаш китапханәгә барырга яраткан икән. 4-5 китап алып, укып бетергәч, яңа китаплар артыннан барасы булган. Истә калганнарыннан Дочь Монтесумы һәм Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлар китабы. Беренче китап тормыш һәм көчле мәхәббәт турында булса, икенчесе көчле рухлы чын батыр татар кызы турында. Башларымның ни күрәсен, белмәгәнмен икән яшьлектә. Бәхет агачымны яшен сукты, тирән ярасан йөрәккә. Ничек түзим икән bir Xuday ötərişin, sağış bilən bəxт arası. Nişik düzim ikən yaralarga, qoydan izlim ikən davası. Sabırlıq bir Xuday ötərişin, sağış bilən bəxt arası. Biz mənəsi bəxt basqışlarım, sınao bilən sağış qapladı. Yürək türündəgi saf hislərinin senin qürurluğun qaptadı. Sağınırsın əli yıllar uzğaş, meni yoğaltqanıqa günü. Сан болар шул ул вакытта инде, минем йөрәк типмәсен Ялгышыңны юрама язмышка, бәхтеңне үзең төшердең. Сагынырсың әле еллар узгач, үкенерсең ләкин соңла. Сагынырсың әле еллар
bitmesin diye. Benim yürek dinmez sen diye. Рамиль Закиров Муса Жәлилнең иҗатын бик ярата. Шуңа күрә яраткан китабым дип ул Моабит дәфтәре җыентыгы турында әйтә. Яраткан әсәрләрне Рамиль даими рәвештә яңадан укырга тырыша. Айруча Муса Жәлилнең әсәрләре бөек ватан сугышта булган югалту һәм җиңү хакында онытырга бирми резидентыбыз. Рамилнең тик син генә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына аның коды белән SMS хәбәр юллагыз. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорыгып беттем, көттем очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Күңелемнең кояшы син, синең белән бик рәхәт. Дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тик син генә, hey. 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 Тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Ләйсән Мәхмүтованың «Мәхәббәт тамчылары» җырының клибы күңеллелеге һәм халыкчанлыгы белән тамашачыларыбызның популярлыгын яулап өлгерде. Җырчы ниндидер китапны, әсәрне аерып кына әйтә алмый. Аларның һәрберсе үзенчәлекле, кызык эчтәлекле һәм күңелдә ис калдыра алалар, дип сөйләде җырчыбыз. Хәзер әйдәгез Ләйсәннең клибына күчәбез.
согласна, ник ери без напрасно. Илшат Жалялов вақыты болғанда Құран тәфсирін оқый. Бізге нишік дұрыс яшәргә, нишік ялгыш юлға басмасқа. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре анда теркәлгән дип комментарий бирде Илшат. Илшат өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Ул бүген 3-нче урында. Игътибар экраннарга. Кая китте соң безнең үткән мәктәп еллары, таныштырган һәм очраштырган авылыбызның клуб юллары. Язмышкамы шулай язылган, вакыт җиле микән кагылган, мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган. Хәзер син Башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны безнең хыял чынга ашмады. Берсен-берсе сөйгән ярларны язмыш төрле якка ташлады. Язмышкамы шулай язылган, вакыт җиле микән кагылган, мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган. Хәзер син бит башканың яры, башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик синең бәхетле булуыңны телим. Хәзер син бит башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик
Хит парадыбызга яңадан әйләнеп кайткан Руслан Ахунов Владимир Васильевич Жикаренцевның «Путь к свободе» китабын ярата. Сәбәбе, китапны башыннан алып укысаң да, ахырыннан алып укысаң да, сюжеты аңлашыла. Күптән түгел Руслан китапны татар теленә тәрҗемә иткән һәм хәзер студияда китапны аудио форматын яздырып йөри. Хәзер җитди тавышлы ир-егетләргә кастинг игълан итә. Аудио китап яздыруда катнашырга теләүчеләр Русланга мөрәҗәгать итегез. Киләсе клип сезнең тавышлар бирү ярдәмендә 2нче урын хуҗасы булды. Котлыйбыз! Күрәсем килә сине, күңелемә канат куясым. Бергә булган чаклардагы кебек, иңнәреңә синең когаласым. О, сагындым сине. О, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен. Хәзер инде синең иреннәрең башкаларны дәшә үзенә. Китәсию үзәк өзелә. Соңгы тапкыр сине күрер идем. О, сагындым сине. О, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен. Сихисем артыр гына барып, үткәннәргә кайтып сөюемне. Эзлим бәлки кайтыр ярым, бик күрәсем килә синең. О, сагындым сине. О, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен. Сине генә күрү өчен. Сине генә күрү өчен. TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+.
Рифат Зарипов концертлары 7 апрель Малмыш, 8 Дмитровград, 12 Нукрат Аланы, 13 Казан Юнус Мәдәният сарае, 14 Ешкарала, 15 Ширмешән, 16 Дәрвишләр бистәсе, 18 Чистай, 19 Балык бистәсе, 20 Болгар, 22 Шәмәрдән, 20 Азнакай, 24 Сарапул, 25 Әгерҗе, 26 апрель Ленин Мәдәният сарае. От+. Эльвира Хамматова язгы концертын тәкъдим итә. 23 апрель Кәрим Тиншурин театры. Рәхим итегез. Дом.ру представляет пакет каналов от Саши. Специально для себя Саша подключил спортивные каналы, HD-каналы с фильмами и каналы про охоту и рыбалку. Конструктор Дом.ру. Забери свой личный пакет, как это сделал Саша. Дом.ру, который построил ты. Гүзәлия һәм Радик төрле форматтагы музыка яраталар. Түгел генә бер жанрны яки юнәлешне аерым әйтә алмыйлар. Китап һәм әсәрләр белән дә нәкъ шундый ук хәл. Гүзәлия кайчакта мәсәлән Тарковский яки Ахматова җыентыкларын укый, кайчак публицистик әсәрләргә дә өстенлек бирә. Чит ил язучыларыннан Мишель Монтель дигән язучыны ярата. Ә үзебезнең татар язучыларына, шагыйрьләренә килгәндә, Зөлфәтнең Йөрәгемне былбыл шакты һәм якташы Җәүдәт Сөләймановның Нәфес исемле җыентыкларын укырга ярата икән. Бу атаның лидеры каршы алабыз.
Тапшырыбыз ақырына жетті. Яңа тавышлар биру атнасын ашық деп иғлан итәм һәм әлгі минутта мин Айрат Ильясов сезнең белән саубулашам. Китаплар, әсәрләр укырга онытмагыз. Һәр чак изләнүдә булыгыз. Шул чакта сез куйган максатларыгызга ирешәчәксез. Киләсе атнада очрашырбыз. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье. Kireklikini bir anlarsın Ali Ömerinin uşarında bulur şun dimeli Sına kalma Yaradını sin anlarga Sintirişime kirek tügel Üzüzügne aldarga Sına kalma Şalımay bir anlarsın Ali Ayrılığa şu ağlaul Yaşavlerinin yeni Sına kalma Yaradını sin anlarga Sintirişime girek tügel Üzüzügne aldarga Sına kalma Yaşarımın deyip Oylauğuna jingel Yılıma yırga tırışsan da Kiteke bula o küngel Sına kalma Yaradını sin anlarga Sintirişime kirek tügel Üzüzügne aldarga Sına kalma Yaradını sin anlarga Sintirişime kirek tügel Üzüzügne aldarga Sintirişime kirek tügel Üzüzügne aldarga Üzüzügne aldarga Меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+.
Яшьлек şokta yürüdük bizde bulup elle kimlerdey. Яшьлек öte bitmegen, kartlığı kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günlerimiz ötmegen. Tili яшьлек jillerde, tili köngüllerimiz. Яшьлек kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Akıllı derde dügül, Haman yeşlikte köngül. Gözleri var gözler atarga, yarlar var yaratırga. Biz tilirip qaraganda, yarlar tilmirip qaray. Yarlar bilen yeşlik qala, nindidir vaqt janay. Yeşlik öte bitmegen, qartlığı kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günlerimiz ötmegen. Tili яшьлек jillerde, tili köngüllerimiz. Яшьлек kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Kartlık kete aldımda, яшьлек kuva atımdan. Яшьлек bilen qalır idim, düşüp qalıp atımdan. İrte kebek yegenlerge, yürektegi yalqınna. Ni dili şaq, ni akıllı, qaya burim atımda. Яшьлек öte bitmegen, kartlığı kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günlerimiz ötmegen. Tili яшьлек jillerde, tili köngüllerimiz. Яшьлек kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Яшьлек kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Сәламнәр һәм кутлаулар өчен һәрвакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 2-дә һәм кичке 7-дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10-да. Hotline. Казан, Мәскәү. Мәскәүнең данлыклы Кэзен Ворлдс төркеме һәм Иркә берләшәләр. Тере тавыш, җанлы музыка, уен кораллары. 6 апрель. Пирамида. 5-700-700. Татар сәхнәсендә булмаган хәл. Телепортация. Гүзәлем һәм Салават Минихановтан утреннический концерт-шоу тамаша. Телепортация сеансында Салават Фатхетдинов, Айдар Галимов, Данир Сабиров һәм күп кенә танылган артистлар да катнаша. 11 апрель Казан филармония. Әсхәт Дебер Шатыр. 14 апрель. Пирамида. Айпара концертында. 6+. Дуслар, яз җитте. Спорт белән шөгыльләнә башларга вакыт. Тиздән җәй җитә бит. Актив бул.
Бұрын заманда кәжә командар сайысқан сотник, үрдәк үрәтник, Ельцин президент болған заманда яшәгәндей болғандый бір ғаилә. Алар бик тату яшәгәннәр, күгәрченнәр кебек шикердәшеп гомер кичергәннәр. Тәрәзәдән башта берсе очып чыккан, аннан икенчесе. Әлеге матур гаиләнең бер көне. Шушы хатыннан соң туалетка противогаз кимичә кіріп болмай мала. Страшно утыра. Ул утырып җибәрсә, астагы 2 һәм өстәге 5 этажда атомный зона кебек. Ничек безнең белән күршеләр яши, менсен белми. Шуты бездә отопление над күчәйткәннәр штули уже мен бер бармак туңа. Кояс. Тапышка коясым мен. Хатын тапышканы коя куйган икән мен. Хатын тапышка коя. Хатын тапышканы койды. Эй, ишетмәйсәң штули, хатын тапышка коя куйдан да. Нәрсә акыраса? Нәрсә акыраса? Ник тапышка коя аяк туңы бетте бит инде. Тапышканы үзем кидем бүген. Мин нәрсә? Ялан аяк ер. Кичә колгот теккәндә 3 энә югалтты, менә шуны табасы бар. Ник ул энәне минем аяк белән сизеш штули? Ае. Кстати, ничек сиңа минем шапочка килешәме? Хатын, сиңа противогаз киеп куйсан да килешә инде бу мордыңа. Акидертәм мин сиңа противогазың уйлым. Хәшәрәт, хәштүрүш. Уйлы кемгә кияүгә чыктым мин? Ике кабыргада бер күкәй, уйлы. Нормальный мин, нормальный. Нормальный. Бер файдалы урының да юк бит синең. Нишләп булмасын, мин файдалы урыннар бик күп яме. Нәрсә, сөягең файдалымы, а? Минем сөяк эчендәге җилек файдалы. Шуны сура-сура гына шулай кабардың инде син. Бит инәләр алдыннан шундый матур гына, шундый сөйкемле, шундый вообще шибәра. Алла. Ой, нә. Я, кимда? Берсе табылды. Артагын тегеннән йөреп кил әле. Син нәрсә миннән издеваться итәсең? Мин бит мужик. В конце концов, кем илә хуҗа? Ярар, ник әйтергә дә ярамый штули. Моннан йөрергә куштым әле син? Кстати, син бүген нинди көн икәнлеген беләсеңме? Беләм нинди көн икән? Так, нинди көн бүген? Бүген шундый бисталковый көн. Хәзер бисталковыйлатам. Бүген синең яраткан, кадерле, бердән-бер тещаңның туган көне. Әйтәм аны иртә беләннән йөрәгә урта. Шуңа икән әле. Сизә йөрәк бала. Нигә бүләк алдыңмы? Кемгә? Нигә? Тещагамы? Әйе. Мен тещага үз гомеремдә дә бүтән бер нинди бүләк бирмим, яме? Ишәп әле ул. Чөнки ул менә миңа туйга бер трика бүләк итте. Трика кичкенә, мин уже үстем. Ишәп кичкенә булсын, тартып кына куйырга кирәк, кулларны күтәрәде. Нәрсә? Хәндә хох! Менә Нишисең фашист? Зато хәзер яңа шортигың белән яңа шәпәләгең бар. Бүләк алганнары югангаймы? Белмим. Тещаным мен үз гомерендә 23 февральгә бер сабында бүләк иткән юк, яме? Ай, 23 февраль имеш. Син кая служить иттең соң, хәштүрүш? Минме? Мин беләсең килсә, вот понятно. Врожденно-дистрофические войска. Бар, кибеткә чыга, нигә бүләк ал? Кил монда. Кил монда. Ба, урамда салкын, башым тынмасын. Куртка. Курткаңны йодым, борчылма, сөяк туңмый ул, бар. Мен кухняга барып бер нәрсә әзерләй торам. Ай, Алла. Киттеме теге Гитлер калдыгы. Гитлер моның шикелле булган булса, бездә 41-нче елда ук яулап алалар. Малай, анда салкынга мине бу килеш чыгармакчы була. Хәзер бит телефон заманасы, телефонны аласың да, кибеткә шалтыратасың, бөтен әйберне китереп бирәләр.
Qo'yali biror Joshchiga bo'lak degan kibitga shaltirataylik hali. Biror killer yo'qmi ekan? Isanmisiz? Siz aligina Joshchiga bo'lak degan interaktiv kibitga shaltiratdingiz. Nindi Joshchiga bo'lak saylaysiz? Tiyishli sonlarga basing'iz. Davayli. 1 soni prosta Joshchiga, 2 soni yaratgan Joshchiga, 3 soni o'tirib yaratgan Joshchiga. O'tirib yaratgan Joshchiga. Nindi bayram 1 soni 8-mart, 2 soni yangi yil, 3 soni Joshchining to'yi, 4 soni tug'an kuni, 5 soni ishisi, 6 soni jidisi, 7 soni qirig'i. Ay yo'q. Qirig'ina bo'lak zakaz aytsam, mening o'zimning ishisini o'qitalar. Ay bo'lmaydi, davay tug'anki. Nindi bo'lak saylaysiz? 1 soni 1 bo'lak, 2 soni 2 bo'lak, 3 soni gruppavoy bo'lak. Gruppavoy bo'lak. Rahatlansin Joshchi. Bizning kibitni saylaganingiz uchun zo'r rahmat. Bo'lakni sizga yaqin arada keltirirlar. Vot, mana uramgada shig'asi yo'q zati. Hozir mana play-off qarasanda bo'l, qo'yanda bar Saloyevni jingib matchaymalanda nechtalanda. Allah, уже bo'lakni keltirdilar, что ли? Qarali, bigraga operativni ishi bu kibitimi уже kelib tajitdilar. Qarali, isanlarmasa. Ne haller ki ya? Ay Allah, küçkeler minib jetdim. Dirlep yandık şey alba. Selkemali işiga. Ya, sumkalarını alıp koyar uzakka deyip, ikatnaga deyip kildim. Bigragazga kelgansin Joshchi, bigragazga. Sizning bit lifatınız işlemiyken, ulen deyip duram küçkeler minib jetdim. Ebe. Sening işin deyip turishdim Joshchi bag'rim, kecha o'zim botib qo'ydim spesialli. Malades kelermin da. Oramda yozikanı unutkanman durak, itek kiyip kelganman. Senmi? Ayağım yuvuşlanıp bittiğine tortalı. Lavay Joshchi. Qattiroq. Yopishqa. Tart. Ay Allah, qaytirish. Allah. Joshchi. Mana solg'aning bormi sening bir qosha? 3-kun solib yo'qlaganiyim. Bilmayman, revolyutsiya islari kelamindanmi? Babangmiki. Shulaydir, qo'qniga otib turayman, ertaga chiqqanlar ular tursin. Ay Allah. Bo'lsa taraqanlarga. Necha qaller? Normal Joshchi, normal. Sen davay o'zing sila. Nechaganda sening tamuqta qallaring? Oy kiyov, umring bo'yi siymadiganda necha qaller tamoqda deb ulam. Turmush shunday deydi. Turmush degan bo'la. Turmush ko'rgan kishimni isin. Turmush ko'rgan kishimni isin. Turmush ol bilasin kelsa, urmush. Ko'rsatiring, misaga turmushda avulga olib qaytdim. Pishani choptirib, terisini to'ktirib, siyirni, kajani sovdirib, nima bo'lar senga turmush? Normal, bunda qizingda kun sayin kuchlatib tura yetgan shilsida. Qaralik kiyov. Sizga qo'noqqa kelganda Vietnam skirniga kirib chiqdim. No. Ondagi xoliq ekan. Qirmisqalar shekilli gujillab turalar. Alla birar toladimi? Tolamadi, bir o'zbek baloyi bilan tanishdim. O'zim jidib par trusik, 16 par noski, ham zo'r bo'lak kupallik sotib oldim. Qo'ying olding kupallikni? Gavdam oldim. Bizning bit hozir rayonniy sentrda basseyn ochib jibardilar. Har shinba sayin shunda yosh yigitlar qiziqtiriga deb jurim. Aytamani yoshlar orasida serdishni prestuplar ortdi. Sen yurisin kishi qo'rqitib. Yara, qaralik kiyov. Nishavali sen yaratgan birdan bir Joshchingni tug'an kuni bilan qutlamaysan, a? Qutlayim Joshchi. Evsu? Tog'in narsa kerak. Qo'ya meni papish. Narsa? Papish qo'ya. Uberga shtali. Конечно, umrim bo'yi o'pganda bo'g'ina qolarsa meni kelaydi. Durak bo'lganmandirmi? Eyda o'zlari bita. Ko'zingni ham zinxarjin Joshchi. Yumdim. Ay Allah. Normalmi Joshchi? Normal. Kiyov ovuzni so'sagan bo'g'ay sening. Ovuzni azrak juvarga kerak edi. No, chiqmasdan osha. Kiyov qarali, qo'ya meni sheshaklar. Sheshaklar? Bor, mana senga deb spetsialniy 2 sheshak o'stirdim Joshchi. To'xtalik kiyov, bu 2 sheshakni o'lgan kishining qabriniga qo'yalar tug'ilmasin. No, men kelashak uchun qo'yg'irtam, bugun kechga kerak bo'lar, olib qo'y. Oy kiyov, agar da men o'lay qolsam, sen hali shoqqa to'chaqsin. Narsaga? Meni ko'marga deb bitta totar xalqi yig'ilashaq, Alloh buyursa. Da. Joshchi. Xalq yig'ildi. Biz azir
Давай, Аллах Акбар, ятта өл. Давай. Той! Кемейден сонсайын, менің қызға үйленгенше. Сені бейт орт яңа керге бір триконда yoğый, міскін. Зато ха шортик бар. Бір тиын оқшасыйдың бітсен. Менің қызға үйленіп кіші болып берейсің қазіргі жәмғиетті. Кіші болсын, неші кіші болсын, мен уақытта зато дәрт бар иемі, дәрт. Ой, дәрті болған екен біреуінің. Неше дегенде сен ол дәртің білен? Неше деді? Әне, Аллаға шүкір от қадар малайым сөп келе. Жоқны сөйлемелі, онысы да сенекі түгілі. Менікі болмасын. Менікі ол өзімнікі родной сынақ олым шығарымын да бейінге көрін. Әне қара, топташты мен, қара. Қара. Нәрсе болды әті? Топташты сен, қап-қара негір. Шәп негір болсын, негір түгі істейм олы. Мен негір түгел. Аңладың ма? Мен қызынып тұрған татарин. Анасы Турцияда еді? Турцияда болғандар еді. Татарин түгілу сенен. Шахтер, Аллах. Шахтер. Ауыртпады ма? Мен иеленген енді. Айда. Атма сайын шулай тірәсін бет, келген сайын. Оймында бұздавық. Өлмәді. Ай Алла. Исан сауына келіп жеттім мәне? Исан сауына келіп жеттім, күйеу қоршалды. Аяр. Ашисың ішәсін келемі? Ашысы келмей, біраз шашқы шай ішәрейім, конечно. Қазір айтайға сала. Араныға шай аса! Ай Алла. Өзім ашаған, ай Алла. Шешлерім қылаған. Малақтығы. Бар әбейіңе шай асалы. Статья 6, пункт 1. За нелегальное использование детского труда от 3 до 5 аты. Ай, молодец, Салам. Как фамилия? Обама. Президент болар. Так болды. Сіздер сәміне жинаулашып күлерге үлішістілі, ә? Жоқ, ойламайбыз, просто күләбіз. Болды. Сіз бет үйленер алдында сендер сәмеңа матұрын деп кіна ердің, әсәй. Арттан мұна байтып күйеушік деп сәбіріп кіна ердің. Ақазар жасамын сен үшін хайван доңғы шөпірәк үштілі, ә? Зубашиска. Құлау таяғы. Шланг. Болды. Өзіңізді шолды бистал көйкәніңізді олдан айтып болмады үштілі ол. Бұқа нәрсе деген сөз бұла? Бұл бар кісекайым. Сюрприз деген сөз бұла. Айда яра. Балда. Қышқырышмейбіз, талашмейбіз. Бүгін әненің туған күні. Үстәл артына жиылышабыз да, отырышабыз байрам етеміз еді. Мен ярата тұрғаны. Әне, шындай әйбәт ішімлік. Бұл бүтін жүрден дәвалы. Ай, олан бар ашып кел. Бар. Бұл алдан давалы, арттан давалы, үстен давалы, астан давалы, оңнан давалы, солдан давалы, бүтін жүрден давалы. Қазым күйеуге әзгіна сол, бұшабайт ете башлады. Әзгіна. Болды. Ай, рахмет. Әбі. Анда сенің янға келгеннер. Кімнер олым? 3 мужик. Әне күйеуге шықтың үштілі? Шықмадым бұғай қатырләмейм. Олым кімнер соңалар? Білмейм әбі. Икісі насылқы тұтқан, бірсі күрек көтерген. Вот! Менім да группавы бөлек келіп жетті сен аташы. Бар, олым, әйт, әзгені кетіп тұрсындар. Қабызымында төшшінің құрматына шәкіштірмей шәген аза опакойды шүбірін жібәрәбіз, да алып кетірлер, ладно? Давай. Ну, төшші, давай. Хайырлы олар. Забирайте төшші. Қазір заберет. Қазір өзіңні заберет. Мен сені кибетке әнеге бүләк алырға деп шығарып жібәрім, сен бүләк алмадың мұны хайван? Келді шана бүләк, принимайте бүләк не? Бұл бүләк түгіл, бұл мысқайды. Нормальный. Дарьяны Муканев зубы не смотрит, понял? Сүйек батыры. Олым бар, қол жібер бірсізде керекмей, бар, кетсіңдер. Ярар кел. Өмірің бойы сүймедің, яратмадың. Мұрадыңа ерештің. Өзімнің туған күнінде сеңа зор бір бүләк ясып. Ненде? Үләм бүгін кияу. Сау бол. Ай Алла. Алла шүкір. Керек тұта башлады. Ай Алла. Ай Алла үләм. Қыланмайын дәме. Қыланмай бұл елі тұшты кетемейді. Әйтеші қыланып отырмал әйді. Қылансаң, бұл елі дүр тапқыр ялғышқан зиратқа барып көмей аздым ішінде. Қыланмады бі? Кияу, бар шібін ағы олып шығаны, кетерге оңғайрақ болар, бар әлі. Ненде шібін ағуы? Сені бет көсі ағуы да алмай, үш тапқыр ашатты бетіне, анасын ішінгіне кете. Ай Алла, қызым кімге кияуға шықтың сен? Бұл бет менім қабірні де қозым аяшақ. Ишап қозымасын төші бағырым қабіріңні терлеп пішіп қозым.
Әлі бірді алмаса не шақтыр, бұл шамия қазырға шақтыр. Айық, экскаватор шақыртам, түптенірек алырға, тиренек болсын, шығарға жайсызырақ болсын деп дәші. Әлі сізде таш қоям. Айық, хайкал қоям деп айтып зор деп дәші, хайкал. Даже yazуын да ойлап таптым, уже yazу да язам матыр деп дәші. Сен шондай кинет кетіп бардың. Рахмет сеңа төші, рахмет боласың. Біз алар қарағылар. Бір-бірлесе шатиннен еулі бей. Шатин мия тезірек кетсін деп үйрегіне пышақ қалды алмайын бей. Айт бірер сөз, бірер матыр жылы сөз әй. Не батыр сөз айттың? Ғұмыр болмаған, не батыр? Өлмейінді, әней. Gördün mü kızım nersedi? Көрмәдім, ешіттім. Ol bitmeyen hale gerek. Göşü, İzmiye, kobra deyip girende şatırgan idi. Bu yolu enniydi. Tuşun olem. Yüreğim yarıla olem. Yarıla başladı indi. Hay Allah. Hay Allah. Enney. Hay Allah. Enneyim bağırım. Hay Allah. Ayakmış kayak sonra. Enneyim bağır kisakkayım. Так, стоп! Болды жетті. Сіз білесіз ме кімдер? Кімдер? Сіз оңғыралар, идиотлар, дураклар. Білдіңіз ме сіз? Тыныштан, олым, біз аңғыралар түгіл, біз олым дураклар да түгіл, біз олым менгіраулар да түгіл, біз олым білесің ме кімдер? Біз олым рәуішлер. Юмор театры! Батая! Атығына! Бақшаларда мені ерейін, сеңа шәшәклер үзілейін. Бақ шәшәк атқаны шымыр, шау шәшәк дағы сирен. Ақ шымыр дағы сирен, қайсын мен сеңа берен. Ақ шымыр таяқ сиренге, мені ғашық олып ерен. Ақ шымыр дағы сирен, қайсын мен сеңа берем. Ақ шымыр таяқ сиренге, мені ғашық олып ерен. Урамнарда мені ерен, мен қана сені ізлейм. Бақыт өтсе де сезмейм, дәрмен ұтқа да төзмейм. Ақ шымыртағы сирен, мен қана сені ізлейм. Ақ шымыртаяқ сиренге, мен ғашық болып ерем. Ақ шымыртағы сирен, мен қана сені ізлейм. Ақ шымыртаяқ сиренге, мен ғашық болып ерем. Ақ шәшәклер қолымда, тұрам сенің юлыңда. Нелер екен ойыңда, кімнер екен қойыныңда. Ақ шымыртағы сирен, қайшан яныңа келейін. Ақ шымыртаяқ сиренге, мен ғашық болып ерем. Ақ шымыртағы сирен, қайшан яныңа келейін. Ақ шымыртаяқ сиренге, мен ғашық болып ерем. Ақ шымыртаяқ сиренге, мен ғашық болып ерем. Мен ғашық болып ерем. Мен ғашық болып ерем.
Достар, bu атнада күлә-күлә тәмле ашысығыз келсе, біздің тапшыруны қарағыз. Тәмле крәшнің шираттағы шығарылышында ашсу бүлмәсіне пішірге 10 ел инде кірмәгән Рифат Зарипов һәм ашсу бүлмәсендә менә 5 ел дәвамында хәтта суган да турамаган Рамил Шарапов. Димәк, шимбә көнне көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле крәш қарағыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. ТМТV каналында музыкаль бүләк. Якын кешең бәйрәмендә үзен күреп шаккатсын. Аны нинди җыр белән тәүлекнең кайсы вакытында котларга икәнен син үзең хәл итәсең. Уникаль бүләк, музыкаль бүләк. Сезнең бәйрәмне тагын да ямьләндерер. Белешмәләр өчен телефон 527 90 26. Яңа эмоцияләр ташкыны. Грандиоз тамаша. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстех Сервис. Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Эльвира Хамматова язгы концертын тәкъдим итә. 23 апрель. Кәрим Тиншурин театры. Рәхим итегез. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иванова по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная 15. Телефон 278 6200. Tezler Aymurtaz'ın jetkajı. Birsi күзеләп, үскән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Birsi күзеләп, үскән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Ара ягын түгел, сине көтә күңел, кайчы иркәм, кайчы яныма. Ягын түгел, сине көтә күңел, кайчы иркәм, кайчы яныма. Тагын килде язлар, мине соң кем назлар, моңсуланып көткән шагымда. Tağın kelide yazılar, meni soң kim nazılar, moңсуланып көткән шагымда. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет түзәр. Син кайтмасаң иркәм яныма. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет түзәр. Син кайтмасаң иркәм яныма. Біргелеп жылаймыз, еме, матурите? Бабат кете қозылар, көкте түгел азылар, жылы яқта олар қышларлар. Бабат кете қозылар, көкте түгел азылар, жылы яқта олар қышларлар. Hey, өз
yaşın emanım Kadılarımın alıp Selemeydi geçi kuşkaylar Göz yaşın emanım Kadılarımın alıp Selemeydi geçi kuşkaylar Barınızı da beylem bilen, yaz beylem bilen dostlar. Ara yakın tügel, seni küte küngel Vay çirkem, vay yanıma Ara yakın tügel, seni küte küngel Vay çirkem, vay yanıma Vay çirkem, vay yanıma Vay çirkem, vay yanıma Sahne üstünde Rişat Fazlı Ahmetov. Yüz rahmet. Apta oturarlar indi. İşenmesiz halak. Siz beni kurasız mı? Hoppa! Oh, ben de sizni kuram buğay. Apa canım alay korama indi. Hatın da eğite indi men ayma. Nersege sen orak şesindi. Men eytem men bir tanışmim. Telinkege salam da ipige monıp oşim men eytem. Amına bugünkü günde kuşlar da orakı şey. Uşanmırsınız mı? Yarar. Mine koyttum bir günü işten irtere. Üyde yaşırıp kaldırgan Samigullam var idi. Men bunu kırılı stakanga saldım da көтеріп жібермекші қайтты кірді тігі ызмия қатын. Мен мұны қатын көрмесін деп көкілі сағат ортына яшырып қойдым, еме? Отырабыз шылай кеш білән. Телевизор қаршында қатын, мен малай. Bir zaman көкілі сағаттан көкі шықты да. Мужик сағат нешеді? Мен айтам сағаттың өзіңді бейті. 8 мен айтам. Алайса көкі ойында дей. Нәрса. Сағаттағы көкіні құш түгіл дейсіз, да? Ярар, 3-ші күнні қатын самагон айыртқан. Қалдықларын тауықларға апшығып салған. Тауықлар исіршіп біткенлер де әтеш артından қуып үйрілер. Әлі сіз әтешні бәқітлі дейсіз. Олырсын бәқітлі. Артыңдан 20 исірік қатын қыз қуып ерсі. Қатын қыз ішсе тауық қына түгел. Ja. Мілі қайтқан едім бір күнні іштен. Қыз Маша. Көптешмәдік енді. Нәрсе енді ол 3 кішіге
10 бутылка. Нормально. Ишекне ашып кіруім болды. Хатын оқлау көтерген. Өтірем қабақат дей. Мен айтам, сен қазір өлген кішіні көмір үшін көпмақша керек екенін білесің? Шылай дегеш тоқтады. Шынлан айтам, тағым бір ішіп қойтсаң, үйге кіртмейм дей. Мен айтам, ярар. Но екінші күнні ішті мужиклар қысты бетінде. Мен айтам, 10 грамда ішмейм. Хатын шулай дейді. Урамда бомж болып яшайсы келмей, мен айтам. Тапқан соң қойғырырлық нәрсе дилер болар. Міне сіңа дей, әші тұрма дей, бірсі айта. Редька. Әгерде шуның білән закусить етсең, ауыздан орақы есі келмейді. Мен дурак жандым. Қайтам үйге қызмаша, ишікні тартам, ишік беклі, ишік артында қатын тауышы. Қайттың ма? Мен айтам, қайттым. Ашқыштыға тұрған тишікке үр әледі. İçmedim indi mi neyden? İçmedim. 1 gram da yok. Mən neyden? Koyasın ol tişik. Şayarıp duydun mu? Hazır indi avazın bilen ürdü. Мен өзім тұрмышта көп көрген кіші, но мұның қатлыны көрген жоқ еді. Көп жерде де ішледім енді. Мясо комбинатта да ішледім әлім мен. Бәлекейгіне пішақ берділер. Міне шының қатлы. 1-2 атна тиресі ішлейм, Қарым бүтін кіші ит ұрлай. Мен айтам, мен ада ярридыр енді. Мен енді абайлап барып жеткенше, бүтін итні ұрлап бітіргенлер. Менға бір сыйыр жилімі қалған. Ярамаған, мен айтам, қатын пирашки болса да пішірір деп. Алдым да тығып қойдым шол желімні, міне шошында. Әлләнешік тұрашында. Прахатнойда бейп менің қатын қыз түгіл екенні білелер. Шоннан түрте чүріп, шоша тирәге чүріп жеткірі. Нормально, сезмәділер прахатнойда. Шығып кеттім, автобусқа отырдым, үйге қайтырға керегіш. Ішті әзірек шиірткенге көре, ұйқыға кетілге. Бір заман, тігі кондуктор қатын, қаршыға келіп басқанда, «Эй, товарищ, это же неприлично! Магазин открыт, видно. Мен бүкірейіп қарасам, дегеннен сыйыр желімінің бір имшәге шығып тұра. Мен екі де ойламай, деге бәләкәй пышағымны шығардым да. Kesіп алдым да форточкадан тұтып бәрдіп.
Теге хатын қарап тұрды да, отын бұқанны сыман ортқа ауды да кетті. Мен қорқуға қалдым бетінде қазір. Мен айтам, Маржушка, мен айтам, не волнуйся, у меня еще 3 штуки есть, блядь. Запаска белән дүртем. Менә буякка түгел. Буякка кыры мин нәрсәгә чыктым әле монда? Кыры туш. Мин сорарга чыккан идем бит. Монда кибет койсы якты әле ул, шуны мен югалттым бугай. Буяктамы? Мен кибетке барайым, әйтмиләр дә кара. Мен кибетке барган юлда сөйләштиреп торган була. Вечно пьяный, вечно молодой Раушан Сиддиков. Бар. Кайт, бар. Йөрмә булай дип, кеше көлдереп. TMTV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Дом.ру представляет пакет каналов от Саши. Специально для себя Саша подключил спортивные каналы, HD-каналы с фильмами и каналы про охоту и рыбалку. Конструктор Дом.ру. Забери свой личный пакет, как это сделал Саша. Дом.ру, который построил ты. Рифат Зарипов концертлары 7 апрель Малмыш, 8 Дмитровград, 12 Нукрат Алана, 13 Казан Юность Мәдәният сарае, 14 Ешкарала, 15 Ширмешән, 16 Дәрвишләр бистәсе, 18 Чистай, 19 Балык бистәсе, 20 Булгар, 22 Шәмәрдән, 20 Ознакай, 24 Сарапул, 25 Әгерҗе, 26 апрель Ленин Мәдәният сарае. 6+. Инде, хөрмәтле чыкканбыз икән матур итеп, исәнләшик. Бу безнең Рәвешләр юмор театрыбызның беренче чирканчыгы Казан сәхнәсендә үзебезнең беренче концертыбыз. Шуңа күрә залларны тутырып килгәнегез өчен сезгә Худайның мең рәхмәте яусын. Исәнме, Казан! Исәннәрмесез? Гадәттә инде без сәхнәгә һәр вакыт тилемиле киемнәр киеп, тилемиле образларда чыга идек. Монысында инде матур итеп киенеп чыгыра булдык. Менә костюмнар алдык. Чалбарлар, туфлиләр. Каратеге триканы салган чичек матурыймы, брат? Менә сәхнәгә чыгасың да кеше куркытасың, сәхнәгә чыгасың да кеше куркытасың син. Ничек куркытам мин кешене? Менә шул хотя бы трикаңны чалбар эченнән киеп чыгырга менә монда. Бераз калынрак булып күренер. Ничек трика кием инде, трика кигәч исе була бит ул. Борчылма, сөяк тирләми ул. Мин дә сөяк кенә түгел яме. Ну да, местами сеңгерләре дә бар име. Ит тә бар миндә. Тышарасындамы? Дәсәгел миннән көлеш, чыганы миннән көлеш. Башка вакытта матур дип киенеп чык. Ярар, сәхнәгә чыкканбыз икән, үзебезнең төп вазифабызны үтик. Инде шушы концертыбызда кайчандыр күрсәтелгән, ләкин сирәк күрсәтелгән номерларыбызда күбесенчә инде яңа номерларыбызны да күрсәтергә тырышырбыз, Аллаһы биргән булса. Менә biz бит инде тормыштан алырга тырышабыз. Бүтән күренешләрне, бүтән булган номерларны күзәтеп йөрибез, карап йөрибез, кайда ничегрәк кызык итеп күрсәтеп була икән, кайбер билгеле бер вакыйгаларны, күренешләрне дип. Һәм соңгарда тамашачы да бит инде шундый артистларны тикшерергә ярата бит инде. Кем кая барган, нәрсә эшләгән, ничек ял иткән, бит кем нәрсә алаган, бүләк иткән һәм башкасы теге халык телендә әйткәндә шәйнәргә ярата. Без дә шулай итеп сәхнәгә шәйнәргә дип чыктык артистларны, ләкин без аларның тормышларына кагылмабыз, без аларның мәктәп елларын тикшереп алабыз. Кем 2 алган, кем 5 алган име укыган вакытта шулай. Менә шулай. Кулымда досье, менә кичкенә генә досье, шушы досьега күз салып, без берникадәр артистның мәктәп елларын күзәтеп алырбыз. Давай, брат, кемнән башлыйбыз, әйт. Иң беренче драмада Hi-Fi. Кем ул? Хания Фәрхи.
Нечті қарап тұрам да мұнда жүніне бірем. Давай да әзірек ұлылардан кетек. Міне Фән Вали Ахматов неше оқайын екен, брат, мектепте. Мен ойымша Фән аби бала шақтан наркобарон болып өскендір. Нешек наркобарон болсын, ол битен танылған жыршы, гармоншы, ол бит халық жырларын бик матырып жырлай, брат, Аңлайым, бик яқшы шәхіс, ләкин бит қияфәт, Аль Капоныныкі. Yok indi hanım motor jırda bardı. Mekşeşegi, mekşeşegi, mekşeşegi ol gören. Mekşeşegi, mekşeşegi, mekşeşegini kipitirem. Türüp tartkaş mekşeşegin mini multfilm narkorem. Ne? Şu aytып өскәннәр ме, брат? Әлбәттә. Ул вакытта бит телевизорлар булса да дефицит. Видеомагнитофоннар юк. Хәзерге замандагы ноутбуклар, DVD плеерлар бөтенләй хыялда гына. Бала бит ничек тә булса мультфильм карап үсәргә тиеш. Тарткан да караган. Тарткан да караган. Мультфильм бакчада үскән. Әйбәт булган икән. Яра братанда юкмы син досьеңдә Гүзәл Уразова ничек мәктәптә укыган икән? Бар. Гүзәл Уразова тоже мәктәптә тилмереп йөрмәгән дигән менә монда. Да? Брат, ничек аттестат алгансың ул укымыйча? Җае бар икән. Җае бар менә. İşledim, ışpargalka işledim, ümmitimni üzmedim, tünni boyu işledim anı. Tutturdım, bütün jirge tutturdım, egzaminda oturdum, fizikadan dişli alırga. İzledim, ışpargalka izledim, kiselerden izledim, tabırmın dip izledim, anı tüzmedim. Kaya tıkkanmın iken, eller lipşiktam iken. Vay, min bit Ankara iken. Bugünkü egzamin tatar tilinden iken. Hat ne şunday? At kim kılşaptı şaydı okuyayım. Bütün kazançılay okuyun, брат. Eyvet. Әйді, брат, анда Айдар Галимов мәктәп елларын ничек үткәргән? Айдар абинең мәктәп еллары турында бер дә юк. Ләкин мин Айдар абинең югары уку йортларында имтихан вакытында профессор биргән сорауга Айдар абинең ничек итеп җавап биргәнен беләм. Җырлап бирәсең? Җырлап бирәм. Min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul balası. Min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul divanası. İyi beшле куйганнар. Куйганнар, ләкин узакка бармаган. Аннары тотылган. Аннарсын тагын бер 2 яшькә генә егетебез бар, шәлтеге алар сәхнәгә менә йөгереп чыгалар да бөтен халык тирли башлый. Эссе. Ана апай белән анда. Вот эссе егетләр белән. Күршесе ул. Күршесе. Или үзе тирләгәне бар. Менә бу шулар ничек генә укыганнар икән, брат, Айрат белән Нияз. Эсселәр гаремда кебек укыганнар диелгән. Ничек? Гаремда кебек. Ничек булсын ул гарем? Класста 25 кызга 2 генә малай булганнар. Ух ты. Да? Зато 23 февральгә инде күп-күп зур-зур бүләкләр биргән аларга, име, брат? 23 февральдән соң 8 март килгәнен беләсеңме? Менә 8 мартка багышланган җырларны хәзер башкарабыз. Нәрсә эшлик инде хәзер мартның 8-е икән бит бүген. Кайдан акча табыйк барыгызга, класстагы 25 кызга. Атшынан соң Айрат белән Нияз утырышканнар да уйлый башлаганнар. Кемгә бүләк бирергә, кемгә бирмәскә теге шалухан айыра башлаганнар. Ал суга кирәк, Ләйсәнгә кирәк, Гөлназга кирәк, моңа кирәк түгел. Ләйләгә кирәк, Гөлшатка кирәк, Гөлназга кирәк. Но Гүлназ тоже страшный синел. Аңа кирәк түгел. Шулай улаганнармы, брат? 25 кызга бүләк табып кара, 2 малай башың белән. Син дә уларсың. Ну менә дөресен әйткәндә, ничек кенә мәктәптә укыгандаймы, брат? Мәктәпне яратмасак та, ләкин бит иң күңелле вакытлар шунда үтте, шулай бит. Дөрес. Бушка шаталар. Бушка киендерәләр. Бушка яшисең. Зарплата кайтасы юк игеме? Квартплата түлисе юк. Ой, малай. Рәхәт. Самый күңелле вакыты шуның минем уйлавымча теге 1-нче класстан 4-нче класска кадәр була торган яңа ел бәйрәмнәре, име, брат? Теге шыршы тирәле кыш бабайның барагына шанып, кыш бабай килә дип. Әти-әниләрнең балалардан издеваться итеп, балаларын төрле җанварларга киендерүләре, име, брат? Менә сине сер булмаса әйт әле, яңа елга кем булып киендертәләр исә? Юк, сер түгел нәрсә сирнән теге. Әтәч елы буламы, анда үгез елы буламы, тышкан елы буламы, аждахамы, еланмы, гел куян итеп киендерәләр. Сине монда кылаклар коялар, койрык коялар, дурак кебек сикереп йөрисең инде бе? Үзең? Мине, брат, ел сайын красный шапочка итеп киендерәләр. Менә әти-әниләрнең балаларын ничек итеп мыскыл итәләр, менә шунда күренә, шунда беленә. Аның бит, брат, даже җыры да бар. Бал маскарадтан әти-әниләрнең ничек кайтулары турында. Киттек җырлыйбыз. Бәйрәменнән соң ата-аналар кышкы юлдан алҗып баралар. Бәйрәменнән соң ата-аналар кышкы юлдан алҗып баралар.
шақ-шақ қына аумай қалалар, салып алғаш ата-аналар, арттан шаба бала-шағалар. Қазан гүрләтіп бәйрәм итейік. Яңа елны ярата Қазан. Мына хөрмәтле дуслар, ничек кенә мәктәп елларын яратмасак да, ничек кенә укырга барасы килмәгән вакытлар булса да, менә хәзер аңлыйсың. Ул иң кадерле, иң газиз, иң күңелле мизгелләр икән. Шуңа күрә әгәр дә залда мәктәп яшендәге тамашачыларыбыз бар икән, нәрсә әйтәсе килә? Яшьлегегезнең кадерен белегез, аны матур итеп, бай итеп, мул итеп, үзегездән соң киләсе буынга мирас итеп калдырырлык итеп үткәреп җибәрергә кирәк. Чөнки яшьлек бер генә бирелә, һәм аның хөрмәт итәргә кирәк, аның кадерен белергә кирәк. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әбри Хабриев, Фәрит Галиев, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бар син әлегә. Мин киттем. Фикрә тор. Мин барас сәхнәдә калып торыйм, узакка түгел, бер 45 минут, аннан соң кирип китәм. Инде без быелгы без әле эшләвебезгә 2 генә ел, ләкин шуңа да карамастан инде бик күп кенә урыннарда булдык, бик күп кенә җирләрдә йөрдек һәм быелгы концертка яңа программабызга бүләк белән килдек. Менә әлеге бүләкне хәзер ничек итеп үзеңнеке итәргә кирәклеге турында сезгә хәзер аңлатып үтәбез. Кабаттан әйдәгез алкыш арасында Фәритне чакырыйк сәхнәгә. Йөрттем буласыза. Теге нәрсә бу? Финанслар әз булуга кара ниткән, теге Акча булмау сәбәпле. Акча булмау сәбәпле афишлардан җыйдык әлеге коробканы. Бер дә ачыламыз, әлегә монысын да куеп торабыз. Менә шушындый матур бүләк. Бу автомобилист наборы. Моның içinde огнетушитель, аптечка, трос һәм аварийный сигнал бар, теге 3-5 магай бит. Бөтен әйбер бар içinde. Рульдә йөрүчеләр өчен иң яхшы, иң кулай бүләк. Моны ничек итеп үзеңне китергә? Менә хәзер шу коробкага күчәбез. Әлеге коробканы мин хәзер әлеге тартманы куям менә шушында ук түргә, бит сезнең янәшәгезгә. Гадәттә без аңа акча җыя идек. Бүген акча җыймыйбыз инде. Акча салсагыз да акчаны яратабыз. Акчаны яратмаган кеше юктыр. Әгәр дә сез бүгенге концертка руль артында килгәнсез икән, яки инде руль артында килмәенчә дә кесәгездә правагыз бар икән, яки машинагыз бар икән, нәрсә эшлибез? Билетыгызның арткы ягына, бит, мотор итеп, я машинагызның номерын язып куясыз, я правагызның номерын язып куясыз, яки инде исем, фамилия обязательно булырга тиеш инде, исемегез, фамилиягезне язып куеп, шушы билетларны әкренәп концертыбыз барышында шушы тартмага салып барырсыз. Концертыбызның билгеле бер урынында без үткәребез кичтеки генә лотерея, һәм шушы лотерея аркылы әлеге бүләкне үзенең хуҗасына тапшырачакбыз. Тукта. Ручка эзлиләр. Гүжләшә башлады. Бер үк теге тырнаклары белән генә яза күрмәгез, ябыштырып куялар, куптарып булмый, яки язганда да үф дип генә язсагыз, киптерә, без сезгә бик зур рәхмәтле булырбыз. Шуңа күрә әкренәп билетларыгызны язгалы, хәстәрли утырыгыз, әлеге бүләкне обязательно билгеле бер бәхетлесенә тапшырачакбыз. Кабаттан алкышлар Фәриткә, ул кирип китә. Ой, рәхмәт бик зур. Бигрәк күп алкышлатасың. Яратабыз. Әгәр теге игътибар иткән булсагыз, сезнең урындыкларыгызда календариклар бар. Игътибар иттегезме? Алып куйдыгызмы? Менә анда датасына да карадыгызмы елына? 2032 ел. Бит. Махсус эшләдек 2032 елга календар. Менә Алла бирсә, шушы календарларны саклагыз. 2032 елдагы безнең концертыбызга бушка керсез шушы календарлар белән. Аллаһ биргән булса. Әйе, шуның өчен эшләдек. Кабаттан җыелсагыз, без бик бәхетле һәм рәхмәтле булырбыз. Бераз гына сәхнәдә җырлап алырга дип калдым. Мин үзем теге җырчы түгел, мин үзем җыручы дип кенә әйтәм, ләкин шуңа да карамастан җырларга яратам. Әгәр дә каршы килмәсәгез, бераз җырлап алыр идем. Каршы килмисезме? Юкмы? Бик зур рәхмәт. Бу як каршы килмәде, бу як каршы килде. Инде узган елда бик күп кенә җирләрдә булдык һәм бу җырны бик күп сорадылар. Нигә җырламыйсыз? Нигә бу программа концертыгызда әлеге җыр юк? Ничә аны программагызга кертмәдегез дигән сораулар булды. Инде без аңлатырга тырыштык, без әйтәм, җүләрләр, тилеләр, әйтәм, бераз гына акылга тулыртылмас кешеләр. Шуңа күрә әйтәм, ничектер бу җыр безнең атмосферага, безнең стильгә туры килеп бетми, шуңа күрә ачылмагыз дигән аңлатмалар биреп карадык. Бу ел ничектер уйладык, әлеге җырны программага кертергә булдык. Менә үземнең гомеремдә язган бердән-бер матур һәм мәгънәле шигырь, бердән-бер талгын гына, акрын гына көй, 2-3 ел элек минем заманам дигән фильм төшергәндә махсус әлеге фильм өчен иҗат иткән идем әлеге җырны. Алдыннан нәрсә әйтәсем килә? Бар тормышта
бик тә матур парлар. Алар берсен-берсе üzülüp яраталар, üzülüp сөяләр. Аларның мәхәббәте чын мәгънәсендә чиста һәм саф. Һәм нәкъ менә билгеле бер сәбәпләр аркасында, язмыш сынау аркасында әлеге сөйгән ярларның берсе якты дөньядан китеп бара. Әлбәттә, икенчесе шуның бик тә авыр күренеш. Менә шушындый вакыйгалар сезнең тормышыгызда булмасын дигән теләк белән әлеге җырны хәзер сезгә башкарып карыйм. Үзем иҗат иткән җыр "Бәхетле бул җаным" дип атала. Язмыш очраштырганга да, безне кавыштырганга да, Ходаема рәхмәтлеме назларны туя алганга, җылы кулларын битемдә, тирән карашлар күзләрдә, әйтче зинһар, әйтче нигә бу мизгелләр тик хәтердә, була алмадык мәңге бергә. Мин күкләрдә, ә син җирдә, бәхетле бул җаным, бәхетле бул җаным, бәхетле бул җаным. Шулай язгандыр күрәсен, белмәдем иртәк китәсен, сиңа гына атап язган калды сүзләр әйтеләсен, күзләремнең күзләреңә яратам дип бер дәшәсен. Бәхетле бул җаным, бәхетле бул җаным, şadlanırmın min süyünü, yarın belən birgə bulsan. Күзәтирмен сине bir fəriştən bulub, yol күрсәтирмен əgər də adaşsan. Adımın her bir sözü yoğaltıdan göz yaşları, ütenüler yalvarırlar, barısında sizem toyamım, min ışanam hem min bilem, bәхет табыр сине жаным, бәхетле бул жаным, бәхетле бул жаным. Şadlanırmın min süyünü, yarın belən birgə bulsan. Күзәтирмен сине bir fəriştən bulub, yol күрсәтирмен adaşsan. Qurıqma күз нурын кабат яратырга, сөйләргә һәм сөяргә. Син барсына лайык, лайык бу дөньяда, бәхетеңне тоеп яшәргә, янәшәргә. Бәхетле бул җаным, бәхетле бул җаным, bәхетле бул җаным, елама синең бул күз нурым, бәхетле бул җаным, барысын да сизәм тоямын.
canım Bextli bu canım Yaratan var siligine canım Bextli bu canım Sağ ol bol Мәңгіге canım Бик зур рахмет. Бик зур рахмет. Сөйгән ярларыгызны бер кайчан да рәнҗетмәгез, бер кайчан да аларга авыр сүзләр эндәшмәгез. Әгәр дә инде менә шушындый очраклар була икән, рәнҗеткәнсез икән, яки тавыш күтәргәнсез икән, тиз арада үзегезнең гаебегезне танып, гафу үтенегез. Һәм шул очракта мине уйлауча авырлыклар җиңеллек белән генә юкка чыгыр дип уйлыйм. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Апрель. Пирамида. Ойфара концерты. Бу яңа уровень. 6+. Siz әзірме? Biz жылы язны таратабыз. Старт, игътибар, март. Сәхнәне бераз гына тулыландырып җибәрер өчен кабаттан алкышларыгыз астында безнең баянчыбызны, Фәритебезне чакырыйк әле бергәләшеп. Сәхнә үстүренә. Менә ул. Рахмат. Рахмат. Рахмат бик зур. Брат, әйе? Мен сиңа бүләк эзләгәндә стойка юкка чыккан микрофонны. Микрофон кайтырам теге. Әйе, менә стойкасы да юк, микрофон да юк, бер. Дебрә нәрсә уйлап тап тиз генә син харыш. Мен аякны күтәреп уйныйм. Юк, бер. Белмим, анда егетләргә әйтәсеңме тиз генә бәлки Каян узаталар. тавыш уйныйм ул стойканы. Менә Егетләр берәр стойкага охшаган берәрен сапчыгыз әле, пожалуйста, зинһар. Казан концертында да шушындый хәл китмәсә инде үлләм икән. Бу стойка штел. Да? Бу чызап полосатый рейс. Әле генә гафу үтендемме? Уже хәмдә минем алда. Стойка булгач, төшерергә кирәк инде аз гына. Механика. Нормально. Бу булай узак түзәр микән, брат? Анысы билгесез. Әлеге җырны теге әйткәнемчә җырчы түгел, шуңа күрә кеше җырында җырлап йөрим. Ләкин әлеге җырны җырлар алдыннан башта Салават абыйга шалтыратып рөхсәт сорадык, барып сөйләштек. Җырлагыз, аны сорап торасы юк, тотасы да җырлыйсы диде. Сүзләрен белгән кеше җырлап утырсын, белмәгәннәре лай яки на дип утырсын бит. Әйтелгән сүзләребез һәм әйтеләсе сүзләребез алдында гафу үтенеп, шушы җырны башкарыйк, дуслар. Юкка уп каләмә дип атала. Күңелебез канатланды, сезне дәү күргән чакта. Хәзер янна йөрәгебез, уйласак сезнең хакта. Юкка үпкәләгән булып, ятларга китәсез бит. Аларны безне үзегезне дә бәхетсез итәсез бит. Юкка үпкәләгән булып, ятларга китәсез бит. Аларны безне үзегезне дә бәхетсез итәсез бит. Әлегә түзә.
Сынып дисең араларны нишік үзәйік екен айырылу ғазабына нишік түзәйік екен юқалып келеген жаттарға кетесің бит аны мені өзіңді де бәхітсіз етесің бит юқалып келеген болып ятларға кетесің бит аны мені өзіңді де бәхітсіз етесің бит мұнда артта қызығырақ екен мұнда басым жоқ деймін Хәтерләсәң яшьлегеңне күзләреңә яшь тулыр диеп бер үкенерсең гомерләр узган булыр юкка үпкәләгән булып ятларга китәсез бит аларны безне үзегезне дә бәхетсез итәсез бит юкка үпкәләгән булып Yatlarga gidesin bit Anne mine üzüne de Bəxitsiz itesin bit Köngül kəyib xanatını Seni təv kurgen şaqda Xəzir yanına yürək kəyib Oylasam senin haqda Yuqalıb gələgən bulub Yatlarga gidesin bit Qalbi gələgən bulub Yadlarga gidesin bit Anı mine üzündə Bəxitsiz gidesin bit Anı mine üzündə Bəxitsiz gidesin bit Yadlarga gidesin bit Bəxitsiz gidesin bit Sınmadı mı? Biraz yine. Sana on sınmadı satıldı bu ay. Ne var yigitler ben bu номерға шықпаймын. Yarar. Ne külesiz. Nadayalım. Kişede şulay degeni. Mikrofon stойкасы Ayдар Ғалиасқаров. Ayдар Ғалиасқаров. Молодец. Балерон. Волочкова. Уфылам. Яра. Тағын бірінші жырлайым ба? Яра. Рахмет. Бек зор рахмет. Он бил. Қазан бай малай. Балалар да келіп саламында бүтінісі. Аппа жаным сенен не машина ересің? КамАЗ. Йо, алай демәгіз. Мен шақсан өзімнің көргенім бар КамАЗ жүртуші апаларыны. УАЗик жүртуші. Бір ауылда көрдім трактор да бар айды бірсі. Трамвай жүртушілер бар да бар енді, evet. Мына ол теге кімгәдір күлкідір, ләкин мен мына шындай апаларыны көрем де, мен шын мәғанасында олар білен ғырурланам. Мына бұл тұрмышта действительно күшлі характерлы тұрмыш ауырлықларына сығылып, изіліп, беріліп, яши тұрған кішті көл. Әнәк мына өзінің күші білән, өзінің жүрегі білән жер жиміртіп яши тұрған кіштерге ғымыр-ғымырға сұқланып яшадым. Һәм әлегі апабыз да әгерде КамАЗ яки трактор жүрдейкен, аға қарата мен бар тектігі ұршайып үшін низкий поклонғана, бек зор рахмет. Тәген әйтірген ұтқанмын бет. Барлық армия сафларында хизмет еткен ир атларны шушы залда жиылғаны бет. Узып кеткен 23 февраль белән шын көңелдән тәбрик итәм. Һәм армия сафларында хизмет итмәгәннәр һәм хатын кызларны 8 март белән әйеп. Монысы моңа без дә керәбез. Бик зур рәхмәт, гүзәл затларга күбрәк әйтим. Бик зур рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, чөнки сез булмасагыз, без ир атларның тормышы кызык та булмас иде, матур да булмас иде, ямьле дә булмас иде. Шуңа күрә булганыгыз өчен генә сезгә Худайның мең рәхмәте яусын. Сезнең алдыгызда барчаям бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм белән. Әйткәнемчә, инде без һәр вакыт күзәтергә яратабыз һәм соңгы арада шунысын атап булдык.
шушы факт дип әйтсәк тә була, инде бит күренеш дисәк тә була. Яшьләр хәзер бик тиз танышалар да. 1-2-3 ай тирәсе йөрешеп алалар да, белмим, әллә битләре кытыра, әллә башка нәрсә, шунда ЗАГСка барып язылышып та куялар. Шуннан соң китәләр яшәп, 1-2-3 ай яшиләр дә, әллә битләренең кытыруы теге урысча пределга җитә, барып аерылышып та куялар. Менә чираттагы җыр шушындыйрак тематикага булыр. Айдар Минхаҗев сүзләре, Айдар Тимербаев ки бик тә матур җыр. Менә шушындый, белмим, әллә бу ашыгу, әллә ялгышу, әллә башка сәбәп аркасында шушы хәлләр була. Менә шушындый вакыйгалар, шулай ук әлеге егетләрнең, кызларның үз тормышларын гаиләле итәргә тырышучы егет-кызларның тормышларына булмасын дигән ният белән язылган, иҗат ителгән җыр. Сүзләре дә матур, көе дә бик матур, исеме дә бик матур. Яратмый кавышмагыз дип атала. Кул шапсагыз җыр. Брат, таптым мен стойканы. Менә бит. Маса алмый уже, маса нормально тора. Бу алмый да, сынмый да. Киттек. Сүзләрем шын булмаса да, сөям дигән буласың. Иртәрәк түгелме икән кайларга ашыгасың. Әрәм итмә бүтәнне дә, әрәм булма үзеңдә. Гомерләр бит ике түгел, яшибез тик бер генә. Берегез дә ялгыз калмас, ашыгып ялгышмагыз. Гомер буе үкенерсез, яратмый кавышмагыз. Берегез дә ялгыз калмас, ашыгып ялгышмагыз. Гомер буе үкенерсез, яратмый кавышмагыз. Яратмый кавышмагыз. Unutmagız күңелләренең яратмаса суласын. Назлар көтеп дилберәсе, хыянәтләр буласын. Берегез дә ялгыз калмас, ашыгып ялгышмагыз. Гомер буе үкенерсез, яратмый кавышмагыз. Берегез дә ялгыз калмас, ашыгып ялгышмагыз. Гомер буе үкенерсез, яратмый кавышмагыз. Яратмый кавышмагыз. Ашыгырга кирәк түгел, язмышка баш ияргә. Бер кайшанда соң түгел ул өзелеп лә сөяргә. Берегез дә ялгыз калмас, ашыгып ялгышмагыз. Гомер буе үкенерсез, яратмый кавышмагыз. Берегез дә ялгыз калмас, ашыгып ялгышмагыз. Гомер буе үкенерсез, яратмый кавышмагыз. Яратмый кавышмагыз. Yaratmay kavuşmağız. At ifsa. Xabriyev. Halil Galiyev. Rahmat. Bek zo'r rahmat. Xabriyev, молодец. Ketdim men. Hurmatli do'stlar, aytganimcha tigi so'zlar durust bo'lsin, aybat bo'lsin, tigi narsa aytdik, shuni o'tiymiz, tanaffus yasab turmaymiz, alg'a tava davom etamiz. Oshlar magazin qarashin. Tezroq uyga qaytsin keling. Xayrli
Бүтін құрметлі телевизор қараушы тамашашылары біз. Сағат түнгі 12 һәм біз ұртақ түшәк тапшыруын башлайбыз. Бүгін бізде қонақта, биреде, студиябызда шоу-бизнестің ең танылған йылдызларының бірісі. Шибәрләрнең шибәре, güzellerinin güzelli, en motor, boysunlu, en güzel, en zor, kökrekli. Karşı alıyan alkışlar öyle. Kim bu? Kayda. Kim bu? Grim'de? Grim. İyisen misin, iyisen misin? Siz ne Grim'den tanımadım, bir kafayı çekiyorsun, iyisen misiniz? İyisen misin? İyisen misiniz? İyi tanışıp ödeyik isminiz bu la? Gülnisa Mansurovna Aşrafullina bula. Kakayla oğlunna. Gülnisa Mansurovna Aşrafullina kelgan ekan bugun bizga studiyamizga. Ham biz bugun tomoshachilarimiz söylashamiz bek jiddiy temaga. Söylashamiz. Söylashamiz xo'jalik turunda. Nende xo'jalik turunda? Nende xo'jalik bo'lsin endi, mujikning xo'jaligi turunda. Ay bizning Aşrafullinlarning xo'jaligi. Ay vay. Bütün dünya saqlana turgan. Şulaymi? Şulaymi? Demak, endi Alloh sachamizni shulay xo'jalik deb atik. Ham mana eng birinchi so'rov. Mana narsadan boshlanib ketdi mana bu borisi. Ha, anladım. Mening mujikning xo'jaligi anga otasından qolgan. Otasıniki yaş vaqtda 80 tirasi bo'lgan. Ular oldindan ikki malayına bo'lgandan so'ng 40'ar kelib chiqqan. Oy yaş vaqtda shunday shep yeydi va. Şulaymi? Afiyet 40. Nerse ol 40? Son 40 kilometr tugul indini kaş. Endi. Bir baso, iki baso ko'pirish aşağısına pasatka barib tiralar mujikning xo'jaligi. Ay yaş vaqtda shep yeydi ol. Avulдағы bütün qizlar shuni xo'jaligini ko'rga deb kela turganlar edi. Şulaymi? Afiyet sen endi. Şulan endi şunun qatlik. Kimlardir ko'rgagina, kimlardir qo'l bilan tutib qararga. Şulaymi? Потому что bek zo'r edi. Ham endi mana shunun qatlik qizlar arasından endi ol sizni sayladaymi? Meni. Afiyet aniga. Sizni? Мен ул вакытта бик яш булсам да, авылдагы бүтән мужикларның хуҗалыгын күргәнем бар иде. Мин беләдер идем. Мындай бәтләп кул белән эшләргә кирәк икәнен. Ай. Потому что бик зур. Но беренче елларны, конечно, тилмертте. Бөкрәеп тә, шүгәләп тә, шуышып та, тезләнеп тә эшләргә туры килде. Соңгы менә ярты елда бераз җиңеләйтте. Лебедка сатып алдык. Avul xo'jaligi institutidan 6 qiz oldik помощник sittirib. Anda institutda var mı yani? Afiyet nega qizlar aldınız? Mening mujikka da shulay dedim. Narsaga kerak ol hozirgi qizlar? Hozirgi qizlar bitala til bilan gina ishlay bilalar. Men aytam 6 qiz olgan shulutchi 6 mujik olgan bo'lsa, kelishib ishlagan bo'lar edik hali. Mana kelaylik bunda. Bizning avulda G'omil abi bor. Ol ömrü boyu Chernobyl'da ishladi. Onun bosh be 2 xo'jalik. Birsi o'ziniki, birsin davlat berdi. Но men, конечно, ikisi bilan da ishlar edim. Просто vaqt yetmay, bir oyoq mana bunda, birsi mana bunda ulgurib bo'lmay. Bular ikisi bilan ishlarga da xud bor. Siz avulda qitirib da ko'rsatasiz, конечно. Bir oyoq deganda, ikkinchisi bunda. Oy, Городской şəhərini kiymiş. Ana bizim apayının malayı şəhərdə үйləndi. Onun bütünlüğü xo'jalığı yox. Əminə xotununu qıpar. Siz nəsə durak məllə? Neşigində xatın qızla xo'jalığı bula aladı? Sen bir qıraq qızıq indən ekən, mujiginin xo'jalığı bulmağınğa optırmadı, xotunun xo'jalığı bulğanğa optırıysan. Ey sen ilgirək bizim Aşrafullinlarını bilsəm. Biz Aşrafullinların xo'jalığını mənə bulay тұрып, uç dibində gənə ötədirik. Uç dibində gənə. Kolxoz председателімlə şöyle tuturub qulubqa avulının mujikları jiyib aladır ya. Hem benim mujiknin xo'jalığı bilan hər birisinin mangayına getirib türtədir ya.
Менә қарағыз Ашраф Оллинның қожалығын. Күзге қадар сіздікі де шундый болсын деп айта тұрған еді. Мужиклар нәрсе? Мужиклар нәрсе енді. Қызығып, сілегейлерін оғызып, көзлеріне қойтып қарап отыра тұрғандар еді. Солай ма не? Сен де келмейсің болсын біздің қожалыққа, келішіп ішлер ек біргелем. Yok рахмет. Минем адан кадәр тазалыгым юк әле. Гафу итегез, тагын бер шундый сорау. Алайса монда безнең турыдан-туры эфирга килеп мактанырга яраталар. 40-80 бер аяк тигендә икенчесе монда дип. Менә бу нәрсәләрне дәлилләүче. Берәрәй бер күрсәтә аласызмы? Алайса алдакчылар да. Бүләк бар. Сезнең тапшырырга буш кул белән килмәдем. Мәй тәңге сәгать 4-тә генә савып алдым. Мужикны уятта тормадым, алып куя. Мә ал инде ал, мә. Үзеңнеке юктадыр әле, мә инде. Маса кәҗә тәкәсенеке. Шәйеңә булгатып ишәрсең. Әне кәш киләле. Монда турыдан-туры эфир төшерә бит инде, йеме? Минем менә кечкенә генә бер теләгем бар иде. Апа, инде теләгең нема да шугы? Минем менә бер генә күз белән булса да Фәрит Галиевның хуҗалыгын күрәсе килә. Ватаның хуҗалык зурдыр инде ул, йеме? Ул бит малай баянда да бик матур итеп уйный, аннан Рәвешләр юмор театрында уйный ди ул. Таныштыра мине шул Фәрит Галиев дигән егет белән. Апай бар кит әле. Ну, пожалуйста, таныштыр инде, жалко что ли? Әнә, таныштыр инде. Рәвешләр юмор театры резидентлары Айдар Галескаров һәм Раушан Ситдиков. Тизрәк качыйм әле монда, ләнсә сорыйлар. Достар, бу атнада күлә-күлә тәмле ашыйсыгыз килсә, безнең тапшыруны карагыз. Тәмле крәшнең чираттагы чыгарылышында ашсу бүлмәсенә пешерергә 10 ел инде кирмәгән Рифат Зарипов һәм ашсу бүлмәсендә менә 5 ел дәвамында хәтта суган да турамаган Рамил Шарапов. Димәк, Шимбә көнне көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле крәш карагыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр, сәхнә арты тормышы, гримсыз артистлар. ТМТV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-биз тапшыруы. ТМТV телеканалы тәкъдим итә. Бер генә көн, беренче тапкыр узачак Татар музыкаль телевизион премиясенең туры трансляциясе 2 апрель кичке сәгать 5. Беркемдә, бер нәрсәдә игътибарсыз калмаячак. Син дә тарихи вакыйганың шаһиты бул. 6+. Яңа эмоцияләр ташкыны. Грандиоз тамаша. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы, 100 номинант, 40-тан артык җырчы. Эстраданың танылган җырчыларын бер сәхнәгә җыеп, иң яхшыларының исемнәрен атыйк. Иң-иңнәрне сез билгелисез. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Вакыт китте. Премияның рәсми партнеры Транстехсервис, Mitsubishi автомобиленең Казандагы бердән-бер рәсми дилеры. Премияның партнерлары Летай Таттелекомнан мобиль элемтә, Майский теплицалар комбинаты, ел әйләнәсе витаминнар. 6+. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Менә бүген безнең беренче концертыбыз, шуңа күрә безне бүген котларга дип бик зур бер шәхес килде. Әгәр дә менә хәбитенебез бергә дәррәү сызгыра-сызгыра кул чапсак име, менә шуны чакырып чыгарам мин. Эшлибезме шуны, әйдәгез.
Кішірек, достар. Қаршы алыңыз, Салават Закиш бізде қонақта. Салават Фатқатинов өзі. Шабыз, bir қошапқа дайратып. Конечно, шабырға керек, шабырға. Нәрсе? İşitme bizi kulağa orta. Hayırlı kişilerimizi hürmetli dostlar, hürmetli tamaşaçılar, din kardeşlerimiz, jıyılganınız için büyük zor rahmet. Barınızı da yakınlaşıp gelişi 2014 yıl kutlayıp, Яңа еллар, яңа бәхетләр, яңа шатлыклар алып килсен. Хәзер килгәнегез өчен үз-үзегезгә кушылмагыз әле. Конечно. İsәннәрмесез, Салават Закиш, исәнмесез? Үлгән булсам килмәгән булыр идем. Дип шагыма чакырдың. Салават Закиш, менә мин корреспондент буларак сездән берничә сорау алмакчы идем. Гомерең шәл булмаса да бай сорап кара. Юк инде, менә бергәләшеп, менә тормыш юлыгыз белән кызыксынып алмакчы идек, менә бергәләшеп. Минем тормыш юлым белән кызыксасы килсә, Казанның дворларына кирип чык. Алда минем гомерем кебек тишкәләреп, ярылып, ватылып беткән. Юк инде, менә берничә сораусыз булмый, Салават Закиш. Менә бит инде гадәттә безнең шикелле корреспондентлар сезгә гел бер төсле сораулар бирәләр, шулай бит. Менә мин бүген икенче төрлерәк сораулар бирергә уйлаган идем. Башлыйбызмы? Башлыйсы кылмаган иде, монда дәвам итәргә кирәк иде. Яралайса, менә иң беренче соравым. Ничек тудыгыз, Салават Закиш? Ничек тудым дип. Әни акырды, мин акырдым, шуннан соң бүре дигән җыр килеп чыкты. Әнәсәк ул бүре дигән җырыгызны бик күп вакытлар үткәч кенә башкардыгыз. Менә Дербешкәдәге берүзе 2007-дә ауды, 2009-да гына минем кайнауганым чыкты. Вакыт шулай булган. Шулай. Кстати, ул җырыгызны яратам мин, кайнауган җыры матур ул. Рәхмәт. Үзендә кайыннан ким түгел. Ничек шулай ук матурмы, Салават Закиш? Юк, кәкре. Җырлыйсызмы шул җырыгызны, Салават Закиш? Кайсы кайнынмы, бүресенме, кайын арасындагы бүресенме? Юк инде, ул кайын ауган, ул бит инде мәхәббәт турында, шулай бит. Элем, ауган кайын мәхәббәт турында була алмый ул. Ул минем мәктәп еллары, яшьлек еллары турында бик тә матур җыр. Җырлыйсыз алсаймы? Җырларым сүзләре булса. Бар сүзләре әзерләп килдем, менә Салават Закиш сүзләре. Нәрсә бу? Ник җырның сүзләре? Мин дә пишагымда аңламыйм, күрмәйм. Сіз ерақтан көрәсіз бит, менә былай итеп куйсам күренәме, Салават Закиш? Менә былай җәй итәм. Нормаль. Мәктәп еллары алсаймы, Салават Закиш? Şıbır tabışı taba, kıllastık urtasına, Mektebin gütübesi tişik, ey kıvanam min şuna, ey kıvanam min şuna, Kayın avgar, mektebin gütübesine, Şuna kure bilimimde, iş güne kıllas minne. Ne şunu kıska kılacır? Rahmet. Neyse rahmet. Rahmet Салават Закиш, rahmet. Алайса сіз мәктәптән начар укыдыгыз инде. Начар түгел, гөпшеп укымадым. Ничек? Укыган булса минем журналик җирдә эшләп биргән булыр идем. Как говорится, от хорошей жизни не запоешь. Шулай, Салават Закиш, алайса менә икенче соравым. Яшь вакытта сугыша идегезме, Салават Закиш? Әйе, ә син? Ник мин... Әйдә яра күченмә. Ады вакытта былай дип җавап бир. Әйе, Салават абый, сугыша идем, но мин дә тотып сугышалар идем. Юк инде, все-таки сугыша идегезме, Салават Закиш? Бир уралга чыкканда каршыда бер кеше дә калмый иде, бөтенесе таралышып, чабышып, юкка чыгышып бетәләр иде. Зверь идегез инде алайса? Юк, бульдозер. Алайса шул теге бульдозер итеп йөри торгач, сезне Башкортстаннан кудылар инде, Салават Закиш. Берсе сиңа гончи пес что ли? Колып йөрергә. Куматлар үзем киттем. Менә хәзер менә бер генә төн үткәрергә булса да үзегезнең туган якларыгызга кайтыр идегезме? Әйе, төн үткәргән урыннар күп булды. Яшәгән урыннар гына аз иде. Шулай. Сөйләделәр, һәрбер булган җирегездә берешәр балагыз туды дип сөйләделәр. Язып та чыгардылар. Халык бит ул ничек? Халык кайвакыт дөресен дә сөйли, кайвакыт арттырып та сөйли, шуңа күрә ышану һәрбер кешенең үзеннән тора элем. Шуңа күрә монда теге спорный вопрос дип әйтсәң дә беләм, мин сиңа бүләк алып килдем. Нәрсә бу, Салават Закиш? Конфет.
Неге? Кім біле, может, сенде менекедір. Рахмат Салаз әкеш, рахмат. Кіші бола салды екен әлі. Мына бетін Салаз әкеш, сіздің тоғыры ат деген жырғыз бар, шылай бет. Сіз аны Башқұртстанның атларын яратқанға көре жырлайсыздар енді ме? Elim benim repertuarda kirpi деген жырда бар, bir tane kirpirayata деген söz түгел. Bu jını ayrı bir tarihi, ayrı bir vakıgası var. Seyda tutuşu. Uyda, ben jırlayım. Özü kadil, özü sabır, korku bilmez tuğrat. Sinde küp unterip yürgen, şundi buldu mine bıbıt. Ayrıldı bıttanı bıt. Şundan sonra şunu kaldı beni bir. Бұл уақытта Уфадан Қазанға атта келгенсіздер Салаз әкеш. Бұл қадыр, кім білген. Қазан кіші иттеңді сізні.